Атилла Расих. Ишан оныгы. Укый Илнур Закиров. Беренче бүлек. Мин Термез шәһәреннән Казанга 34нче елның июль аенда юкә чәчәк аткан чакта кайтып төштем. Казан сагындырган иде. Һәрбер нәрсә, ишек алдындагы агачлар да, чарлактагы бәләкәй бүлмәбез дә, хәтта без яшәгән өй каршындагы базар кибетләре дә. Әнием турында әйткән дә юк инде. Барысы да үзләренең күренешләре белән үк мине сөендерәләр иде. Теләгем тизрәк укырга керү хәзер. Ярар, бераз дөнья күрдем, чит-ят җирләрдә лаеш шулпасы эчеп бактым. Әйе, хәзер күптәнге теләгемне тормышка ашырырга вакыттыр. Укырга. Минем теләгем әле күптән түгел Казанда ачылган авиация институтына укырга керү иде. Гомумән, моңарчы укыган чакта төгәл фәннәрне аерата якын иттем. Инде Казанда авиация институты ачылгач, барлык ашкынуым шул институтка укырга керү булды. Нигә миңа хәзер шунда керү бәхетен сынап карамаска? Минем урта белемем бар ич. Казанга исән-сау әйләнеп кайтуыма ифрат шатланган әниемнең хуплавы һәм изге теләге белән бик тиз арада кирәкле документларны барлыйм, анкета тутырам һәм кайтуыма атна-ун көн узмый, үзем керергә теләгән институтка йөгерәм. Укырга керүчеләрдән анда гариза кабул итү вакыты узмаган әле. Минем нинди хыяллар белән ашкынып авиа институтка баруымны, тетрәнеп аның авыр ишеген ачуымны, калтыранган кул белән папкадан документлар чыгаруымны, аларны кабул итү комиссиясе секретарына тапшыруымны ничек тә төгәл, җанлы һәм ышанырлык итеп язып булмас кебек. Мин артык дулкынланам. Алынырмынмы, студент дигән исемне йөртүче булырмынмы дип уйлыйм. Ләкин бу өметләр секретарь өстәле янында ук сүнеп һавага очты. Кырыс карашлы, өстенә юнг штурм костюмы кигән яшь кеше минем анкетамны карап чыкты да, бик гади генә итеп: «Без институтка мондый кешеләрне алмыйбыз», – диде. «Ни өчен?» – дидем мин, дәһшәттән тәмам аяктан кала язып. «Чыгыш бит сезнең, үзегез беләсез», – диде ул бер яңагы белән генә елмаеп. Мин тәмам коелып төштем. Документларымны ничек папкага салганымны да тоймастан, йөгерә-атлый бинадан чыгып киттем. Юк, булмады. Уку миңа насыйп түгел икән. Яңадан эшкә керергә, станок янына басарга туры килә. Мин элек Казаннан киткәнче токарь булып Вахитов заводында эшли идем. Без яшәгән Арча кырыннан ул заводка эшкә йөрүләре шактый авыр, ара ерак, трамвайлар бик начар йөри. Мин өйгә кайткач, шул хәлләрне искә алдым. Шуңа күрә үзебезгә якынрак булган трамвай паркына урнашырга кирәк дигән фикергә килдем. Уйладым һәм трампаркка кереп эшли дә башладым. Тик шулай да күңел бер дә тыныч түгел. Укыйсы килә. Ни өчен әле минем укырга хакым юк? Ни өчен? Әллә башкалардан кимме мин? Шулай гомере буе әтисе өчен кимсетелергә тиеш микәнни аның улы? Җитмәсә, трампаркта эшем дә бик көйсез булып чыкты. Станокның иң начарын беркеттеләр. Инструменты тагын ташка үлчим. Әмма шулай да көннәр бер-бер атлы уза торды. Һәм шул көннәрнең берсендә, һич уйламаганда, көтмәгәндә, минем сүнгән өмет йолдызым җемелдәп яктыра башлады. Менә ничек булды ул. Аның башыннан ук тулырак язсам да зыян итмәс. Шулай эшкә керешүемә атна-ун көн үтмәгәндер, көндезге ашка дип өйгә кайтсам, ни күрим? Тимер караватымда ниндидер бер буйчан егет йоклап ята. Димәк, безгә бик якын бер кеше килгән, дип уйладым мин. Ул бик алҗыган булган, йокысызлыктан интеккән ахры. Мин йокыга талган кешене күзәтәм. Әнием исә ничектер серле итеп елмаеп акрын гына миннән: «Я,
Кем бу, таныйсыңмы? Дип сорый. Һич танырлык түгел. Мин аптырап иңбашларымны гына җыерам. Егет бераздан уянып, миңа кулын сузгач кына аның кем икәнлеге беленә. Бу минем күптәнге танышым Шәүкәт Корбангалиев исемле егет икән. Шәүкәт Троицки егете. Бергә уйнап үскән малай дигәндәй, әтиләр үзара аралашкан, йөрешкән укытучы гаиләсендә үскән кеше. Без күрешмичә яшәгән елларда ул тамам җитлеккән, авыл хуҗалыгы техникумын тамамларга өлгергән, бер совхозда 2 ел агроном булып эшләгән, хәзер исә Казанга авыл хуҗалыгы институтына укырга дип килгән. Безнең җитди сөйләшү хезмәт көне тамамлангач кичкырын башланды. Ул мин юкта әнием белән барысы турында да сөйләшкән, белешкән ахры. Минем хәл-әхвәлләрнең торышын белә. Шәүкәт сүзне миңа укырга кирәклеген, хәзер минем нәкъ укый торган вакытым икәнлеген аңлатудан башлады. «Беләм», – дидем. «Әгәр мине укырга алмыйлар икән, нишләмәк кирәк? Әтинең 6 ел Троицкида мулла булып торуы аркасында мине сыйнфый дошман дип саныйлар икән. Нишли алам?» Мин Шәүкәткә түкми-чәчми булганнарымны сөйлим. Шәүкәт минем агъзарымны тыныч кына тыңлаганнан соң: «Беләсеңме нәрсә, Атиллә?» – ди. Миңа өйдә дә, Троицки шәһәре кешеләре дә шулай. Исемемнең азагындагы аны әгә нишкәртеп дәшәләр иде. Бер дә ут йотма. Документларыңны әзерлә, аларны институтка үзем илтеп бирәм. Без синең белән икебез дә авыл хуҗалыгы институтына керәбез. Честное слово алмый калмыйлар. Ул авыз суларын корытып, авыл хуҗалыгы белгечлеген мактап сөйләргә кереште. Дөресен генә әйткәндә, миңа хәзер кая керсәм дә барыбер иде. Тик югары мәктәптә уку гына тәтесен. Ә минем чыгыш мәсьәләсе, дидем мин. Син аны яшер, әйтмә. Анкетага хезмәткәр баласы дип куй. Кем белә әллә кайдагы Троицки кешеләрен? Ничек кенә булса да, минем өчен институтка эләгү бик мавыктыргыч теләк иде. Ләкин шулай да алдашу дигән нәрсәгә мин җинаять эшләү дип карыйм. Һәм бәлки шулай кирәктер дә. Тик минем хәзер укыганнар онытылган дигән булдым. Кайчаннан бирле инде кулга дәреслек алган юк. Барыбер имтихан бирә алмам дип уйлыйм. Бирәсең, диде Шәүкәт зур ышаныч белән. Тик документларыңны иртәгә үк институтка тапшырырга кирәк. Чөнки анда абитуриентлар өчен хәзерлек курслары ачылган. Алар укый башлаганнар инде. Шунда керәбез. Белдеңме? Белмим инде, нишләргә дә белмим, дидем мин икеләнеп. Минем нинди дә булса берәр техник вузга керәсем килә иде. ФЗОда уку һәм заводта токар булып эшләү чорында мин инде техникага тәмам гашык кеше булып җитлеккән идем. Өстәвенә уйлап табучылык белән дә җенләнүем машиналарга, механизмнарга булган мәхәббәтемне дә көчәйтте. Уйга калдым. Ләкин бит мине берәү дә техник вузга чакырып тормый. Ә монда Шәүкәтнең әйтүенә караганда, минем авыл хуҗалыгы вузына эләгүем бик мөмкин. Чөнки абитуриентлар җитәрлек түгел ди. Мин бу турыда әни белән дә киңәштем. Ахыр чиктә минем төп максатым югары белем алу түгелмени? Авыл хуҗалыгы белгече булу ни дә, төгәл фәннәр буенча белгеч булу ни? Иң мөһиме белем алу ич. Мин ул вакытта барлык фәннәрнең дә алар үскән саен аралары якынлаша баруын анык белми идем әле. Икътисадчылыкка укып та атчылык буенча белгеч булып киткән, яки урманчылыкка өйрәнеп тә соңыннан химия өлкәсендәге зур галим булып дан казанган кешеләр турында белми идем. Ләкин шулай да мин йомшадым. Каршып торуны кирәк санамадым. Ахыр чиктә аның иң мөһиме уку бит дип уйладым. Әгәр мин сәләтле кеше икәнмен, теләсә кайда да сынатмам. Ә инде һөнәремә мәхәббәт дигән нәрсә дә өстәлсә, эшләр мантымый калмас. Мин шулай фикер йөрттем дә, Шәүкәтнең киңәшен дөрес табып, документларымны яңадан барлап чыктым. Яңа баштан анкета тутырдым, өр-яңа үтенеч яздым. Кешегә сылтап гөнаһлы буласым килми, төп гаеп үземдә. Мин социаль чыгышымны анкетада яшердем. Минем авыз бер тапкыр пеште бит инде, җитәр дип акландым.
Һәм менә мин бу эшемнең җәзасын 9 ай институтта укыганнан соң алам. Мин чиксез бәхетле идем. Иң олы максатыма ирештем. Хәзер барлык көчемә яшьлек дәртемне кушып, ашкынуларымны өстәп, мин укырга тиеш дип юана идем. Тик кызганычка каршы, минем өчен бу бәхетле көннәр санаулы булган икән. Шатлыклы, чәчкәле май бәйрәменнән соң бер атна узмагандыр, мине дәрес вакытында ук институт директорына чакырдылар. Күңелем нидер сизенеп, шунда ук йөрәгем дерт итеп куйды. Бу чакырылу һәр хәлдә хәерлегә түгел иде. Күрәсең, Киров үтерелгәннән соң илдәге авыр атмосфера партия җитәкчелегенең «Террорга террор белән җавап бирербез» дигән лозунгысы күңелләргә шом салган. Ниндидер авыр тетрәнүләр вәгъдә иткән чак иде. Мин директор кабинеты янында. Бизәкле мәһәбәт имән ишекнең җиз тоткасына кулымны тидерергә батырчылык итә алмыйча өнсез торам. Ләкин минем директор янына керми чарам юк. Мин елан авызына үз ирке белән керүче куян хәлендә калган кеше. Инде мин ни өчен дәрес вакытында чакырылуның сәбәбен дә анык аңлыйм булса кирәк. Әйе, мин җинаятле эш өстендә тотылган карак кебек хәзер. Мин бераз вакыт зиһенемне җыеп торам. Аннан беткән баш беткән дип, авыр имән ишекне ачып, эшкә күз салам. Институт директоры булып, ул вакытны Соловьев фамилияле Крәшин татары эшли иде. Урта буйлы, чибәр генә, түгәрәк кысалы күзлек киеп йөри торган урта яшьләрдәге бер кеше иде ул. Әле күптән түгел генә май бәйрәме мөнәсәбәте белән студентлар сафы алдында ул безгә нутык сөйләде. Өстендә кара пальто, башында кепка, кулында трость. Ул ялтыр резин галошларына туфрак чәчрәтеп таяк очы белән җиргә бәрә-бәрә сөйли. «Әгәр сугыш башланса, — ди ул, — без барыбыз да иптәш Ворошилов яклы булырбыз». Мин аның беренче карашка чибәр күренсә дә, салкын кырыс кеше икәнлеген чамалыйм. Хәтта шунысына да игътибар итәм. Ул үзенең килеш-килбәте белән безнең буын өчен тискәре тип буларак күңелгә нык сеңеп калган Мисс Мэнт картинасындагы фашист Чичаны хәтерләтә. Әнә ул хәзер мине чакырткан кеше, кәгазьләр актарып, үзенең яландай зур, яшел пыстау ябылган өстәле артында утыра. Озакламый ул миңа үзенең үтергеч сүзен әйтәчәк. «Мондарак кил!» – диде ул мине сискәндереп. Аның күзләрендә миңа карата нәфрәттән башка бер ни дә юк иде. Мин аңа таба атладым. Хәзер минем күңел түрендә тычкан уты кадәр генә дә өмет шәүләсе калмаган. Чөнки мин күз кырые белән Соловьев алдында яткан үземнең анкетамны шәйлим. «Әйт әле, синең әтиең кем булган?» – диде ул шул ук кырыслык белән. «Укытучы?» – дидем мин. Чөнки чыннан да минем әти гомеренең күбрәк өлешен укытучылыкта уздырган. Директор авыз чите белән генә мәсхәрәле рәвештә елмаеп куйды. Миңа бик ачык сизелә. Ул җиңү тантанасы кичерә. 22нче елдан 28нче елга кадәр... «Мулла», – дип куйдым мин шыпырт кына. «Нигә анкетаңа хезмәткәр дип яздың?» «Дөресен язсам, институтка алмассыз дип курыктым». Директор минем язмышымны бик тиз хәл итте. «Совет хөкүмәтен алдаганың өчен сине институттан сөрәчәкбез. Сиңа тотылган расходларны кайтарып алу өчен сине судка бирәчәкбез». Шуның белән безнең аңлашу тәмам булды. Мин башны аска иеп, кабинеттан чыгып киттем. Барысы да берничә минут эчендә җимерелеп төште. Барлык ашкынулар, татлы хыяллар, гүзәл планнар. Кечкенәдән үк укырга кирәк дигән тәрбия алган идем шул. Әти дә, әни дә минем укып илгә бик файдалы, зур кеше булуымны телиләр иде. Инде миңа юллар ябык, ябык. Нишләргә соң миңа? Әлеге кайгыдан соң минем башыма кара кан саугандай булды. Мин институтның якты, иркен коридорына чыктым да, кая барырга, инде нишләргә белмәүдән аптырап, капкадай зур якты тәрәзә төбенә килеп сөялдем.
Юк, миңа урамдагы хәрәкәт күренми. Мин колакларыма тирә-юнемдәге шат кешеләрнең көлешү сөйләшүләре ишетелми. Минем бөтен барлыгымны хәсрәт сөреме баскан. Шулай да мин бераздан таркалган зиһенемне җыя алдым булса кирәк. Һәр хәлдә мин үземә бер таяныч табарлык хәлгә килдем. Институттан куылсам да, югары мәктәптә уку насыйп булмаса соң, мин бит әле барыбер исән. Мине бит әле үтермәделәр. Мин бит әле яшим. Мин бит әле яңадан станок янына баса алам. Рәхәтләнеп эшли алам. Мин күңелемнән барысына да кул селтәдем дә коридор буйлап алга киттем. Тәнәфескә звонок булган иде инде. Белдерүләр тактасы янында 2 студент нидер укып тора. Алар миңа борылып карангалыйлар. Күзләрендә исә аптырау, шым. Узышлый күзгә әле генә эленгән директор фәрманы чалына. Анда минем турыда, минем явыз ният белән чыгышымны яшергән өчен институттан куылуым, судка биреләчәгем турында язылган. Мин хәзер үк 3-4 баскычны бер атлап, аска урам ишегенә таба төшеп китәргә риза. Миңа насыйп булмаган бу зиннәтле, якты уку йортына артык килмәс өчен йөгерә-йөгерә өйгә кайтып китәргә әзер. Тик минем иптәшләрем утырган ботаника кафедрасына керми булмый. Минем анда портфелем калды. Аны миңа институтка керү имтиханын уңышлы бирүемне котлап, барлы-юклы акчасына әнием сатып алган иде. Ул минем өчен бик кадерле бүләк. Мин әле генә үзем гербарийлар карап утырган аудиторияга керәм. Анда өстәлләр тирәсендә студентлар кайнаша. Кинәт аудитория эченә авыр, котсыз тынлык урнашты. Иптәшләрем эшләрен ташлап, аптырау һәм кызгану аша миңа текәлгәннәр. Алар минем һәрбер хәрәкәтемне бизмәнгә салып үлчиләр диярсең. Димәк, барысына да хәбәр барып җиткән. Мин тиз генә өстәл тартмасыннан портфелемне алам һәм коридорга ташланам. Сизәм, кемдер минем арттан килә. Быков Гога икән. Дус егет. Ул тирә-юненә карана, кеше юклыгыннан файдаланып, миңа якынлаша. Атилла, мин бу хәлгә бик хафада. Ул ашыгып читкә китә. Минем яныма шундый ук саклык белән минем дус Газиз Нуриев килеп җитә. Ул Минзәлә егете. Беренче айларда, әле укуда шактый аксаганда, мин аның ярдәмен бик күп күрдем. Агайны Атилла, ди ул. Мин просто ни әйтергә дә белмим инде. Ул әйтер сүз таба алмаудан гаҗиз булып, тукталып тора. Аның кара тутлы матур йөзе кызарган, эре кара күзләрендә яшь элпәсе. Мин институт белән мәңгегә хушлашып урамга чыгам. Һава искиткеч матур, көн аяз. Институт бинасына каршы паркта кышлар чырчуы. Ләкин буларның берсе дә миңа куаныч бирми. Минем башым каткан. Мием куерып, тыгыз бер нәрсәгә әйләнгән кебек. Ярый әле безнең торган урын ерак түгел. Трампаркны узу белән сулга борыласы да Чехов урамы буйлап 2 чат барасы. Без урамның уң кул ягында, Достоевский почмагындагы бер катлы агач өйнең мезонинында, үзебезчә генә әйткәндә, чарлагында яшибез. Безнең аста Бизгәк станциясе. Безнең бүлмәгә эләгү өчен эш өстәлләре тутырылган учреждение аша узасың. Аннан тар гына баскычтан менәргә кирәк. Өстә безнең бүлмәнең фанердан ясалган ишеге. Дөрес, торган урын әллә ни мактанырлык түгел. Ишек алдындагы биек кирпеч стенага караган бәләкәй куш тәрәзәле, үзе ярган бүрәнәдән генә салынган, кышкы челләдә почмакларына боз ката торган, кулны күтәрсәң, бармакларың түшәмгә тиярлек тәбәнәк һәм кечкенә бер бүлмә. Ләкин шулай да бик шат, чөнки элекке кебек кеше почмагында яшәмибез. Бу безнең үз фатирыбыз. Менә 1 елдан бирле инде әнием белән без икәү шатланып шушы куышта яшибез. Ул көнне мин институттан кайтып кергәндә, әни өйдә иде. Дәфтәр тикшереп утыра. Ул укытучы. 18 номерлы татар мәктәбендә башлангыч класс балаларын укыта. Үзе дә читтән торып педагогия институтында укый. Күрәсең, минем хәсрәтем
йөземә бәреп чыккан булгандыр, әнием шундук эшеннән аерылып, сорау белән миңа текәлде. Минем исә аны әз генә дә борчыйсым килми иде. Әммә булдыра алмадым. Портфелемне өстәлгә ташладым да, йөзтүбән караватыма сузылып яттым. Исәбем «авырыйм, кәеф юк» дип алдау иде. Тик барып чыкмады. Әнием куркынып минем яныма килгәч, үзем дә тоймастан «Мине институттан куып чыгардылар», дидем. Бер мизгел тынлык булып торды. Әнием башта үзенең эчке көчләрен туплады булса кирәк. Аннан мөмкин кадәр тыныч бер тавыш белән: «Кайгырма, улым, бирешмә, балакаем», диде. «Кадерлем, бәгырем, минем бердән-берем, газиз әнием. Синең чандыр юка гәүдәңә табигать ничек шундый зур көчләр сыйдырган? Бу минутта, бәлки, башка ана булса, еларга яки үзенең гаҗизлеген күрсәтеп мескенләнергә керешер иде. Ләкин минем әни андыйлардан түгел. Ул көчле, тормыш чыбыркылауларына каршы тора торган, буранга каршы барудан курыкмый торган кеше. Өстәвенә ул мине ярата, бик ярата. Һәм аның миңа булган мәхәббәте сүздә генә түгел, гамәлдә дә бик нык чагыла. Мин аны бик күп сынадым, үз башымнан кичердем, моның шулай икәнлегенә күптән инандым. Әни моннан 2 ел элек кенә Шәле дигән Сәер исемле татар авылыннан кайтып, Яңа Бистәдәге татар мәктәбенә урнашты. Шәле Татарстандагы иң караңгы авылларның берсе дисәм дә шәт ялгышмам. Аның халкы ифрат артта калган, әдәпсез, усал. Ирләре генә түгел, анда хатын-кызлар да оятсыз сүзләр кыстырып сөйләшә. Кеше үтереш, талаш анда еш кабатлана торган бер хәл. Әни шундый авылда укытты. Алай гына да түгел. Ул анда колхоз төзү эшендә шул шомлы авыр көннәрдә тырышып, актив катнашып йөрде. Шундый авыр хезмәттә дә мине бер генә минутка да онытмады. Авызыннан өзеп, миңа даими рәвештә акча җибәрде. Әз генә мөмкинлек чыкса да, шәфкатьле ярдәм кулын сузу өчен мине күреп, үз башымны карау өчен Казанга кайтып китә торган булды. Инде Шәледән Казанга бөтенләйгә кайткач, ул бер генә көнендә әрәм итмәскә тырышып, укытуын дәвам иттерде. Башта Яңа Бистәдәге мәктәптә укытып, соңгы вакытта Арча кырындагы татар мәктәбенә күчте. Тормыш ифрат авыр. Үзенең гөнаһларын яшереп, ерак Кыргызстан таулары арасындагы бер колхозда хисапчы булып эшләп яткан әтидән бер нинди дә матди ярдәм юк. Әниемнең эш хакы исә бик аз. Кибеттән икмәк карточка белән генә җибәрелә. Макарон, ярма, шикәр кама кебек нәрсәләр дә карточка талоннарына гына бирелә. Ашаган төп ризык бәрәңге. Аны үсемлек маенда кыздырып ашыйбыз. Ит исә артык тансык ризык. Әллә нигә бер тәти. Әйе, без фәкыйрь яшәдек. Хәер, күпчелек Казан халкы да безнең кебек яшәде булса кирәк. Әни авылга эшкә китү белән миңа кул сәгате алып бирү өчен тырышты. Аны кибеткә авыл хуҗалыгы продукты тапшырган кешеләргә генә бирелә торган талонга саталар иде. Әни шул талоннарны сатып алу эшенә дә керешеп карады. Мәгәр теләгенә һич ирешә алмады. Без Вахитов заводы янында кеше бүлмәсендә яшәгәндә, әниемнең аягына брезент итек киеп кыш уздырганын яхшы хәтерлим. Аның кышкы суыкларда мәктәбеннән кайткач сызланып тезләрен угып утырган чакларын онытасым юк. Бу итекне безгә Урта Азиядан кунакка кайткан әнинең олы туганы Шакир абый бүләк иткән иде. Кыскасы, безнең эшләр бик җитешкән булмады. Ләкин шуңа да карамастан, без әниле-уллы үзебезне моңарчы бик бәхетле сизеп яши идек. Нигә дип без бәхетсез булыйк? Тормыш илдәгечә, без һаман үсәбез, укыйбыз, куйган максатка таба үрмәлибез. Тик бу бәхет минем өчен югарыда әйтелгәнчә бүген боздан ясалган бинадай чытырдап җимерелде. Хәзер инде эшкә урнашу турында баш ватарга кирәк. Мин үземә кулай эш эзләргә керештем. Универсаль токарлар һәр җирдә кирәк. Һәр җирдә белдерү очратырга була. Ләкин күңелгә ятышлы урынны табуы шулай да читен.
Мин Казан заводларын айкыйм. СК-4 заводы артык ерак, трамвайлар һаман начар йөри. Вахитов заводында эшләгәндә дә җитәрлек газап кичердем. Аерата икенче сменада эшләгәндә өйгә кайтулары авыр иде. Онытылмый, көне буе аяк өстендә торып аяклар тала. Шамов шифаханәсе урнашкан таудан менгәндә алар бүрәнәдәй авыраялар. Шул кадәр арага эшкә ничек йөрмәк кирәк? СК-4 сызылып ташлана. Инде трампарк. Ул безгә бик якын да якынын. Тик андагы станоклар, әйткәнемчә, ватык арбадай, ә инструмент хөрти, ярым хөрти. Мин йөри торгач, Державин бакчасы каршындагы Агамали углы исемендәге язу машиналары заводын сайладым. Ләкин миңа анда да озак эшләргә туры килмәде. Уенчыктай кеп-кечкенә револьвер станоклар минем өчен бөтенләй кулай түгел иде. Зур станокларда иркенләп эшләргә өйрәнгән кеше өчен бу авыр гына түгел, хәтта газаплы да икән. Мин тагын эшсез. Төшенке күңел белән йөрим. Җитмәсә, эш эзләп йөргән көннәрдә әниемне дә институттан чыгардылар. Без хәзер аңа эшләгән җиреннән дә ул бу булмагая дип куркып яшибез. Менә шундый авыр, борчулы көннәрдә мин урамда очраклы рәвештә Фәйзи Гыйззатуллин дигән егеткә юлыктым. Һәм бу очрашу минем барлык планнарымны кинәт үзгәртеп җибәрде. Шуның аркасында мин хәзер эшкә урнашмаска, тагы бер тапкыр бәхетемне сынап карарга булдым. Икенче бүлек. Фәйзи Гыйззатуллинны мин бик күптәннән белә идем. Әле 26-нчы елларда ук мин Троицки шәһәрендә яшәгәндә ук аны еш күргәле идем. Ничек, нинди шартларда танышканымны хәтерләмим. Ләкин мин төптән юан, сары чәчле, сипкелле йөзле татардан бигрәк рус кешесенә охшаган. Миннән 4-5 яшькә олырак үсмернең күпер башы Сабир абзыйларда яшәвен, дөм ятим икәнлеген белә идем. Катлаулы, сикәлтәле еллар башланып, без Казанга күченеп килгәч, мин аны ФЗОда укыганда тагы очраттым. Ул Вахитов исемендәге сабын заводының кайсыдыр цехында эшли һәм завод каршындагы ВТУзда укый имеш. Фәйзи матур әдәбият белән дә кызыксына икән. Аның шигырьләр язгалавы, завод газетасы оештырган әдәбият түгәрәгенә йөрүе безнең араны тиз якынлаштырды. Дөресен әйткәндә, мин аның шигырьләрен бик үк өнәми идем. Ни кафия, ни ритм сакланмый иде ул шигырьләрдә. Ләкин күп тиражлы газета редакторы, ул вакытларда гудок, сөрем пьесалары белән танылган драматург Хан Җәмил һәм безнең түгәрәккә язучылар союзы тарафыннан шеф буларак беркетелгән Абдулла Алиш Фәйзигә һәм аның иҗатына зур хөрмәт күрсәтәләр. Аның шигырьләрендә мин күрмәгән ниндидер әйбәт үзенчәлекләр, тирән фикерләр табалар. Ә Фәйзи исә минем якташ буларак миңа химая кыла, мине якын итә. Эш эзләп йөргән көннәрнең берсендә мин моны Кольцода, Казанның үзәгендә, трамвай көткәндә очраттым. Сүз, хәл-әхвәлләргә кагылгач, мин аңа үземнең фаҗигамны әйтми кала алмадым. Югары уку йортына керүдән өметемнең өзелүен, яңадан заводка кайтырга туры киләчәген сөйләдем.
Фәйзинең бу минутта соры күзләрендә бераз аптырау, хәтта көлемсерәү билгеләре дә күрдем мин. Гадәттә, бик җитди кыяфәт сакларга ярата торган егет иде ул. Уемча, минем хәсрәтемне тыңлаганда, ул айрата җитди булырга тиеш иде кебек. Кинәт ул мине бүлдерде. «Тиз бирешкәнсең син, Атилла!» «Нишлисең, башыңа төшкәч? Мин башка бернинди дә чара эзләп таба алмадым. Мин дә нәкъ синең хәлгә калган кеше идем», – диде ул мине аптырашка калдырып. «Тик синең кебек каушап калмадым. И җиңеп чыктым. Үземнең укырга хаклы кеше икәнлегемне исбат иттем». Ул миңа башыннан кичкәннәрне сөйләп бирде. Минем өчен исә Фәйзинең әйткәннәре һич тә көтелмәгән бер яңалык булды. Ятимлектә үскән, ерак кардәшендә йомышчы малай сыйфатында диярлек тәрбияләнгән, хәзер исә заводта алдынгы эшчеләрдән саналган кешенең, җитмәсә әле эшеннән аерылмыйча, югары мәктәптә укучының минем хәлгә калуы үзе башка сыймаслык бер нәрсә иде. Фәйзи миңа үзе турында ачылып, сүзен болай башлады. Аның әтисе сәнәкчеләр фетнәсендә катнашып, заманында совет органнары тарафыннан хөкем карары буенча атылган кеше булган икән. Бу вакыйгадан соң ишле балаларын анасы төрле якларда яшәгән туган-тумачаларына асрамага таратырга мәҗбүр булган. Фәйзинең Троицкига барып чыгуының сәбәбе шуннан икән. Күрәсең, Фәйзи дә ВТУзга кергәндә минем кебек үк үзенең алама чыгышын яшергән һәм кем тарафыннандыр фаш ителгәч, уку йортыннан чыгарылган. Тик мин синең кебек укуга кул селтәмәдем. Миңа диплом яклап, инженер исемен алырга ни барысы 6 ай вакыт калган иде, диде ул. Нишләп мин үз мәнфәгатем өчен көрәшмәскә тиеш? Менә шулай, Атилла, син дә тик ятма, диде ул. Нишлим икән соң? Мин, мәсәлән, туп-туры Мәскәүгә совконтрольгә киттем. Мария Ильинична Ульянованың үзе янына кердем. Барын да яшермичә сөйләдем. Ленинның сеңлесе гозеремне аңлады. Мине ВТУзга восстановить итеп кайтарды. Менә, син дә тот та туп-туры Мәскәүгә бар. Бирешмә, в конце концов, әтиеңнең мулла булып 5-6 ел михрабта утыруына син гаеплеме? Фәйзинең бу сүзләре минем күңелне күтәреп җибәрделәр. Чыннан да, бәлки ул хаклыдыр. Барысы да югалып бетмәгәндер әле, ихтимал, дип уйладым мин, чөнки болай яшәп булмый бит. Әле эшне соңгы ноктага кадәр җиткерергә кирәк, соңыннан үкенерлек булмасын. Әлбәттә, Фәйзинең хәле башкачарак башкасын. Ул уку йортын тамамларга тора. Аның хезмәт стажы да, дәрәҗәсе дә минеке кадәр генә түгел. Ләкин ни булса да, мин Мәскәүгә барырга тиеш. Әйе, барырга. Үземнең язмышым өчен көрәшергә. Тик менә Мәскәүгә бару өчен, анда яшәү өчен акча мәсьәләсе генә. Мин өйгә кайту белән бу яңалыкны әнигә сөйләдем. Минем бу теләкләрем аркасында туган мәсьәләләрне хәл итү һәм гомумән бу сәфәрне ничегрәк оештырганда яхшырак буласын мәслихәтләшү өчен шул ук көнне бездән 2 генә чат арырак Достоевский урамында яшәгән Габдрахман абыйларга киттек. Габдрахман абый исә Татарстан наркомпросында эшли. Ул әниемнең кече абыйсы. Сөйләшү нәтиҗәсендә шундый фикергә киленде. Мин Мәскәүдә безнең бик якын танышыбыз, заманында Троицкида яшәгән, хәзер башкаладагы татар мәктәбендә укытучы булып эшләгән Мәрьям Черкасова апага барып төшәм. Инде алар өйдә юк икән, безнең Мәскәүдә Нәфисә Юманкуловалар да бар бит әле. Нәфисә апа инде әтинең бер туган сеңлесе Гайша апаның үги булса да кызы. Һәр хәлдә мине үзенең фатирына кертми калмас. Акча мәсьәләсе болай хәл кылынды. Хәзер Татарстан районнарында наркомпрос үзенә буйсынган учреждениеләргә инвентаризация уздыра. Ул түләүле. Габдрахман абый минем өчен шул эшкә алыначак. Гамәлдә эшне районга китеп мин башкарачакмын.
Эш дигәне шуннан гыйбарәт. Мин ул учреждение биналарының сызымнарын ясап кайтырга тиеш. Сызымнар, рәсемнәр ясарга минем кул бара. Димәк, эш авыр булмаячак. Әгәр мин бу эшне 1 ай эчендә әйләндереп салсам, Мәскәүгә барып кайтырлык акча булды дигән сүз. Кыскасы, берничә көннән соң мин тиешле документлар, кәгазь, каләм, рулетка белән коралланып, пароходта Иделнең уң ярындагы Тәмтегә юл тоттым. Тәмте, Шыланга якларын мин Казанга килгәннән бирле, 29нчы еллардан бирле беләм. Анда һәр җәй була идем диярлек. Моның сәбәбе шунда: Габдрахман абый Тәмте белән Шыланга арасында күптән түгел оешкан Кызыл Байрак авылыннан җир участогы алып өй салдырып маташты. Өй бүрәнәдән, 6 почмаклы булырга тиеш иде. Ләкин аны Габдрахман абый ни кадәр тырышса да очлап чыга алмады. Ул өй ярым йорты салынган килеш башка хуҗага сатылганга кадәр тора бирде. Тик шулай да аның бер өлеше ябулы һәм такталары кадакланмаган булса да сайгаклы иде. Хуҗалар шуннан файдаланып һәр җәйне ишле гаилә, бала-чагалары белән Кызыл Байракта ял итте. Еш кына миңа да шуннан урын табыла иде. Кыскасы, мин үзем эшлисе төбәкне яхшы беләм. Искиткеч матур табигать анда. Кызыл Байрак авылы Иделнең текә яр өстенә урнашкан. Биек елга белән аның сузынкы урамын куе, ләкин тар нарат урманы айыра. Урам исә яшел чирәм белән капланган. Авылның 2 очы да тирән йырымнар белән шикләнә. Аның көнбатыш ягында сирәк-мирәк ялгыз агачлар үскән иркен басулар ята. Минем текә Идел ярларында энекәшләрем белән тая егыла кара берлегән җыйган чакларым. Иделнең каты агымлы суында коенганнарым. Чуер ташлы Идел ярында кояшта кызынып яткан чакларым күп булды. Менә хәзер миңа Иделнең текә ярларын каплаган урманнар аша байтак кына юллар узарга туры киләчәк. Ләкин бу юлы мин ял итүче, табигать гүзәллекләренә сокланып йөрүче үсмер малай сыйфатында түгел, үзенең мәнфәгатен яклау, югары уку йортында уку хокукын даулау өчен көрәшкә җыенучы яшь егет сыйфатында эш башкарырга тиеш булам. Авылдан авылга тәпиләп йөрү китте. Мәктәп, балалар бакчасы биналары бер-бер артлы планга төшерелде. Күп йөрүдән хәтта башмаклар да ашарга сырый башлады. Ләкин мин мондый вак борчуларга бирешмим. Дәртләнеп эшемне башкарам, табам, сөйләшәм, үлчим, сызам, бикле ишекләрне ачтырам, хәтта өстемә ташланган явыз этләрдән дә курыкмыйм. Менә шулай көн артыннан көн үтә. Мин кайда туры килсә шунда кунып, таң иртәдән эшкә керешәм, ашасам ашыйм, ашамасам ураза тотам, коры сары белән тамак туйдырам, әммә максатка якынлашканнан якынлаша барам. Июнь азакларында мин эшемне төгәлләп Казанга кайтып төштем. Шул ук көнне мин Габдрахман абый янында идем. Аның алдына үзем ясаган сызымнарны җыеп салам. Әйтергә кирәк, Габдрахман абый миңа карата бик михрибанлы булган. Мин ни әйтсәм дә сызымчы белгеч түгел. Шуңа күрә мин сызган планнар камиллектән тәгаен ерак торганнардыр. Бу турыда миңа Габдрахман абый байтак вакытлар узганнан соң гына әйтәчәк. Аңа мин ясаган сызымнарның кайберсен белгечләрдән яңадан ясатырга туры килгән. Ләкин башта ул миңа аны-моны әйтмәде, бары эшемнән канәгать калгандай гына булды. Эшне наркомпроска тапшырырга кирәклеген әйтте. Эш кабул ителү белән акчасы түләнәчәген вәгъдә итте. Мин юлга җыена башладым. Бу эшнең бик җитди икәнлеген яхшы аңлыйм. Иң мөһиме Мәскәүгә кирәкле документлар алып бару. Минем язмышымны җиңеләйтә алырлык бер генә рәсми кәгазь дә өйдә онытылып калырга тиеш түгел. Анда баргач, хатлар язып, Казаннан документ соратып йөрерлек булмасын. Мин эшне әтиемнең 30нчы ел башында
Фән һәм дин журналында басылып чыккан «Соңга калган бер тавыш» исемле мәкаләсен портфелемә салып куюдан башладым. Анда әтинең муллалыгын ташлавы һәм моның сәбәпләре турында ачык язылган. Аннан соң мин әниемнең әтидән аерылышуы турындагы ЗАГС таныклыгының күчермәсен алдым. Әлбәттә, бу аерылышу фактик гамәл түгел иде. Ничарадан бичара дигәндәй, әниемә эшкә урнашу мөмкинлеге булсын өчен эшләнгән бер эш иде. Мин үземнең моңарчы заводта токарь булып эшләгәнлегемә, рационализатор, ударник булганлыгыма белешмәләр дә алдым. Завод каршындагы әдәбият түгәрәгендә актив катнашуымны һәм Вахитовчы газетасында еш кына басылуымны, хәтта соңрак повесть язып, шул повестьтән өзекнең газетада басылып чыгуын да онытмадым. Газетаның ул номерын әйбәтләп портфелемә салып куйдым. Чаяндагы А. Расих псевдонимы белән бирелгән хикәямне дә кыстырдым. Шулай мин документлар җыеп, юлга әзерләнгән көннәрдә һич көтмәгәндә хәбәрсез-нисез үзгәннән әти кайтып төште. Әйе, әти. Минем Троицкида ук татар мәктәбенең 6нчы классыннан ук сөрелүем, инде институтка кергәндә анкетаны алдап тутырырга мәҗбүр булуым һәм соңыннан фаш ителеп укудан куылуым аның аркасында иде. Ләкин мин моның өчен әтиемә әз генә дә кинә сакламадым. Моны үземнең шәхси бәхетсезлеген дип карадым. Әтиемнең характеры үтә йомшак. Ул тормышка җитәрлек хәзерлек белән кермәгән һәм шуның аркасында заман рөхсәт итмәгән бер хата артыннан икенчесен ясаган, хаталары өчен тормыш тарафыннан рәхимсез рәвештә кыйналган бер кеше. Ләкин ул шул ук вакытта ифрат шәфкатьле, зыялыларга хас тәрбияле, мөлаем. Мин вакыты белән аның булдыксызлыгына, әледән-әле кирәксез эш эшләп ташлавына, әниемә ияреп рәнҗесәм дә, аны кызганам, хәтта ярата да идем. Өстәп тагы шуны әйтергә кирәк. Әти минем сәнгать, рәсем, музыка ярата. Күрәсең, аның бу үзенчәлеге дә миңа ошаган. Хәер, әти бу өлкәдә дә эзлекле кеше түгел. Хәтеремдә, ул бер пьеса язарга кереште. Гаҗәп мавыктыргыч булырга тиеш иде ул әсәр. Мәгәр әти ул хезмәтен очлап чыга алмады. Тиздән суынды һәм ул эшен ташлады. Шулай ук гомере буена дигәндәй русчадан «Стакан воды» дигән әсәр тәрҗемә итеп утырды. Ләкин анысын да төгәлләмәде, ташлады. Бер сүз белән әйткәндә, ул гамәл кешесе булудан да бигрәк хис кешесе иде. Ул хыялланырга ярата, әллә нинди фантастик вакыйгалар уйлап чыгарып сөйли. Хәтта бик матур итеп путалап чәчәкләр, бал кортлары рәсемнәре дә ясый. Ләкин булар барысы да тиз узгынча әйберләр. Әти үзенең башыннан кичкәннәрен миңа сөйләгәнен һич хәтерләмим. Әгәр аның элекке яшәеше турында кайбер мәгълүматларым бар икән, алар барысы да я әниемнең сөйләгәннәре, яки башка чит кешеләрдән алынган нәрсәләр. Шулай итеп, әти безнең яңа бөтенләйгә әйләнеп кайтты. Гаиләбез шактый күңелсез көннәрдә түгәрәкләнде. Әтинең тышкы кыяфәте безнең өчен бик сәер тоелды. Ул кыргыз арасында яшәп, тәмам шундагы халык вәкиленә әйләнгән диярсең. Үзе белән йөнтәс кырпулы бүрек, салпырайып торган яландай зур ак тире тун алып кайткан. Сакал-мыек үскән, үзе бөтенләй ябыгып беткән. Үзгәреш тышкы кыяфәттә генә түгел, ул кыргызлардан кайбер сәер гадәтләр дә ияртеп кайткан. Мәсәлән, без аның беренче көнне үк чәй чүбен җилкә аша гына идәнгә ташлавына игътибар иттек. Әти үзе дә шунда ялгышын сизеп, көлеп җибәрде. Әйе, аның бөтенләйгә Казанга, безнең яңа кайтуы иде бу. Сагынудан тәмам тәкатьсез калгач, эшеннән чыгып, Казанда да миңа урын табылыр әле дип өметләнеп юлга чыккан. Ул бер тапкыр Үзбәкстан якларыннан шулай әйләнеп кайткан иде инде. Муллалыгын газетага язып ташлаганнан соң 28нче елны ул эшкә урнашып булмасмы дип, Троицкидан Урта Азиягә китте.
Анда бер кышлакта укытучы булып әйбәт кенә эшли башлый. Ләкин артык сизгер кешеләр аны тиз фаш итәләр. Шул ук «Фән һәм дин» журналында безнең гаилә белән аралашып, дус булып яшәүчеләрнең берсе аның турында шактый усал хәбәр язып чыга. Кичә мулла булган кеше, ә бүген яшеренеп совет мәктәбендә укыта янәсе. Әтинең ул вакытта эштән куылып Троицкига кайтуы иде. Аннан соң без Зәйнулла бабайдан әтигә мирас булып калган өйне сатып Казанга күчтек. Әти хосусый хисапчылар курсында укыды. Аны бетергәч, Кыргызстанга китеп барды. Хәзер исә ул сөрелүче буларак түгел, үз ихтыяры белән гаиләсенә кире кайткан кеше иде. Әтинең өйгә кайтуы минем өчен күңелле бер вакыйга булса да, ул миңа ни киңәш табыш җәһәтеннән, ни матди яктан ярдәм күрсәтә алмады. Мине тәмтедә үзем эшләп тапкан акча коткарды. Габдрахман абый миңа киңәшләр бирүче булды. Беренче киңәше аның шул иде: эшне инстанция буенча алып барырга кирәк. Башта наркомзем каршындагы вузлар идарәсенә кер, диде ул. Үтенечеңне шунда бир. Инде алар уңай җавап бирмәсәләр, совконтрольгә, Мария Ильинична Ульяновага керерсең. Ниһаять, барлык хәзерлек төгәлләнде. Барып төшәргә адреслар бар, документлар тәртиптә, чалбар эчендәге әни тегеп биргән бәләкәй кесәгә акча салынган. Июль башы иде. Мин гомеремдә беренче тапкыр үземә җитди вазифалар йөкләп, бетмәс-төкәнмәс өмет һәм ышаныч белән Мәскәүгә чыгып киттем. Өченче бүлек. Менә ул башкала. Тәүлектән әз генә артык вакыт узмады, мин Мәскәү каласына килеп тә җиттем. Башкаладагы Казан вокзалыннан киң мәйданга чыккач, мин Мәскәү урамындагы ыгы-зыгылы хәрәкәткә, хушыңны алырлык гүзәл, мәһәбәт биналарга хайран калып, тамам онытылып карап тордым. Күзгә ташланган манзара мине бөтен барлыгым белән йотты. Мин бу шау-шулы, баш әйләндергеч каланы күреп, бирегә нигә килгәнемне дә бермәл онытып тордым. Бераздан күңел бу яңалыкка күнегә төште булса кирәк. Мин хәзер үк эш сәгате узганчы ук авыл хуҗалыгы комиссариатына барырга тиешлегемне хәтерләдем. Үзен күргәнем булмаса да, аның адресын мин яттан беләм. Орликов тыкрыгы, йорт номер 11. Мин кулымдагы төенчегемә, аннан портфелемә күз салам, аларның авырлыгын чамалыйм. Авыр түгел. Төенчектә әни хәстерләгән ашамлык. Ул юл килә-килә шактый кимеде, ә портфельдә минем җанымнан да кадерле документлар гына. Үз җаның үзеңә авыр тыйыламыни? Карар кылынды. Мин поста торучы милиционердан ничек барырга кирәклеген сорашам. Мәскәү транспорты Казанныкы кебек чыгымчы атны хәтерләтми. Монда тәртип. Әле җитмәсә май урталарында гына Мәскәүдә метрополитен ачылды дип шаулады газеталар. Лазер Моисеевич Каганович исемендәге дөньяда иң камил, иң зиннәтле, һәр яктан иң шәп булган метро турында күп сүзләр булды. Хәер, мин Мәскәүгә килеп төшү белән үк бу төр транспортка юлыкмадым. Барасы җирем бөтенләй ерак түгел имеш. Хәтта җәяүләп кенә барырга да булыр иде. Ничек булса булды, мин трамвайдан төшеп, җир эшләре наркоматының көрән төстәге 7 катлы бинасы алдына килеп бастым. Я Хода! Булса да булыр икән шундый зур йорт. Мин вестибюльгә узам,
стенага эленгән такталардагы исемлектән вузлар идарәсен эзлим. Гомеремдә беренче тапкыр лифт дигән нәрсәгә утырам. Аннан төшеп, коридорларда адашып йөрим. Бер этажга югарырак менелгән. Мин лифтка тагы утырып аска төшәм. Әллә тагы узылган инде? Мин сорашам. Йөгерә атлый тагын баскычтан менеп китәм. Менә ул мин эзләгән ишек. Җир эшләре наркоматы буйсынуындагы югары һәм урта мәктәпләр идарәсе дип язылган. Бераз вакыт ишектән керергә кыймыйча торам. Ниләр көтә мине? Шулай да ишек төбендә таптанып тик тору әйбәт түгел. Ишектән берсе керә, икенчесе чыга. Кешеләр миңа аптырабрак күз ташлагандай. Күрәсең, бу нинди әкәмәт егет тагы диләрдер. Өстендә чиядәй кызыл фланельдән тегелгән чаңгычылар курткасы. Тез турылары салынкы, таушалган ярым постау кара чалбар, бер кулында яулыкка төрелгән төенчек, икенчесендә портфель, үзе җитү чәчле, кысаграк башкорт күзле, башына сай-салам эшләпә кигән яшь кеше. Әйтергә кирәк, чаңгычылар костюмының киң балаклы, тубык турысы бөрелгән чалбары да бар иде. Әммә анысын кияргә киңәш итмәделәр. Салам эшләпә исә ул елны модада булды. Җитмәсә үзе бик арзан да иде. Мин батырчылык итеп кыю гына эчкә уздым. Иркен бүлмә, бер почмакта машинистка үзенең язу машинасын тыкылдата. Ишеккә якынрак торган өстәлдә кәгазьләргә чумган чибәр генә тагы бер апа күренә. Мин шуның янына килеп басам. Төенчегемне идәнгә куеп, портфелемне ачарга җыенам. Менә ул матур апа кәгазьләреннән аерылып миңа күз ташлады. Минем кыяфәт аңа да шактый сәер тоелгандыр ахры. Апаны тагы да ямьләндереп, йөзендәге сәерсенүенә елмаю шәүләсе өстәлә. Сез нинди йомыш белән? Минем телем тотлыга. Юл буена ятлап килгән сүзләремне онытам. Ахырда һич булмаганча рус телен ватып, сындырып, үземнең Казаннан килүемне, институттан нахактан чыгарылуымны, дөреслекне эзләп Мәскәүгә юл тотуымны аңлатам. Мин апа алдына өстәлгә үземнең үтенечемне, үтенечкә теркәлгән документларны салам. Үтенечне бик озак уйлап, хаталары булмасын дип кат-кат тикшереп һәм тикшертеп язган идем. Апа шуны укый. Аннан матур зәңгәр күзләрен миңа төбәп тора. Тоям, без аның белән шушы бер мизгелдә үк дуслашырга өлгердек. Мин моны аның мөлаем карашыннан, нурлы күзләреннән күрәм. Идарә каршында конфликт комиссиясе атнага 2 тапкыр утырыш ясый. Тикшерелергә тиешле гаризалар бик күп. Мин сезне башта ук кисәтеп куярга тиеш. Сезгә бераз вакыт сабыр итәргә туры киләчәк. Күрәсең, бу сүзләрдән соң минем сөмсөрем коела төшкәндер. Ул минем хәлемне аңлап сорап куя. Мәскәүдә тукталырга урыныгыз бармы соң? Мин үземне кулга алам, сер сынатмыйм. Бар, хәтта 2, дим бик батраеп. Шуның белән минем биредәге эш бетте дә булса кирәк. Белешү өчен кайчан керергә булыр? Шулай да иртәгә кереп чыгыгыз. Мин бөтенләй бушап калган портфельгә төенчегемне дыңгычлап тыгам. Чибәр апаның мине җылы каршы алуын әйбәт фал санап, күтәренке күңел белән саубуллашырга оныткан хәлдә чыгып китәм. Исәп хәзер Мәрьям апаларның фатирын табып, бераз тамак ялгагач, Мәскәү каласын карарга чыгып китү. Мин Мәрьям апаны, ягымлы сазаган кызны кечкенәдән үк беләм. Хәтта аның битендәге эре сипкелләренә кадәр хәтердә сакланган. Ул әниемнең якын ахирәтләреннән. Ул мине үз улы кебек шатланып каршы алачак. Аның белән бергә менә берничә елдан бирле инде минем дус Мурат та яши. Анысы Фәиз абый улы. Фәиз абый исә Мәрьям апаның туган абыйсы. Фәиз Черкасов абый үпкә шишу авыруыннан үлгәч, Мурат моннан берничә ел элек Троицкидан башкалага, Мәрьям апа янына күчеп китте. Йөзгә чибәр, бедрәк коңгырт чәчле, ләкин чиктән тыш зур колаклы Мурат бераз мактанырга яратса да бик хәлим. Дус була белә торган җан иясе иде. Мәскәүдән бер кайтып китүен
башкала турында сөйләп, без малайларны шаккатырганын мин әле дә яхшы хәтерлим. Мәрьям апага тукталсам, үземнең элекке дус белән дә күрешәчәкмен бит әле. Мин мотлакан буш вакытларда Морат белән бергә булырмын. Ул мине тәгаен Мәскәүнең истәлекле урыннары белән таныштырыр. Мин шундый хыяллар һәм ифрат күтәренке күңел белән Кузнецкий күпер артында булырга тиешле Мало-Татарский тыкрыгын эзли киттем. Трамвайларны алыштыра-алыштыра, сораштыргалап бара торгач, ул урам табылды. Әммә минем өметләрем тагы челпәрәмә килде. Хыяллануларым бушка гына булган икән. Әле моннан бер атна гына элек Мәрьям апалар ишекләрен бикләп, Уфага Моратның әнисе Сәхип апаларга киткәннәр. Кайчан кайтачаклары да мәгълүм түгел. Җәйге тәкътил көннәре бит. Сентябрь башларында гына кайтып керүләре дә ихтимал диләр. Мәрьям апаның күршесе бер татар хатыны миңа шуларны аңлата. Ләкин моннан ни файда? Мин шактый төшенке күңел белән бу өйдән чыгып китәм. Инде өмет Нәфисә апаны эзләп табуда. Бу апаны әйбәт хәтерлим дип әйтә алмыйм. Һәр хәлдә аның буен-сынын да мин күз алдыма китереп бастыра алмыйм. Хәлбуки, без әнием, әтием белән 22нче елны булса кирәк, Чиләбегә барып аларда бер кич кундык. Истә калганы бары шул: яландай зур, шәрә салкын бүлмәләр, биек, гипс сыннар белән бизәлгән кәрнизләр, котсыз тәртипсезлек, юылмаган пычрак савыт-саба. Шул бүлмәдә шаугыр килгән бер төркем ач бала чага. Бик истә калганы тагы шул: мин Гайша апаның үги балаларыннан икмәкне сөткә турап ашарга өйрәндем. Сәер тоелды. Алар аз гына сөткә бик күп икмәк турыйлар да, икмәк сөтне йотып бетергәч, стаканны тәлинкәгә каплап куялар. Сөт эчкән икмәктән багана хасил була. Инде ул багананы җимермичә генә тәмләп ашыйсың. Минем өчен ул чакны бу ысул кызыклы булуы белән генә игътибарга лаек иде. Ә дөреслектә моның ачлык шаукымы икәнен мин аңламый идем әле. Нәфисә апаның әтисе Ибрахим Юманкулов бик җитди совет хезмәткәрләреннән булса кирәк. Хәтерем ялгышмаса, ул күн фуражкадан, күн тужуркадан биленә наган тагып йөри иде. Хатыны үлгәч, нинди сәбәпләр аркасында ишан кызына өйләнергә булгандыр, ул кадәрсен мин белмим. Бик ихтимал, ул чыннан да йомшак табигатьле, ап-пак йөзле, иркә Гайша апага гашыйк булгандыр. Мин Мәскәүгә бару ихтыяҗы чыкканга кадәр алар турында бөтенләй оныткан да идем. Гайша апа да, Ибрахим абый да күптән гүр ияләре инде. Балалары үсеп таралып беткәннәр. Әле әниемнең сөйләве буенча, Мәскәүдә аларның олы кызлары Нәфисә апа яшәгәнлеген күптән түгел генә белдем. Менә хәзер мин ул апаның үзенә кунып чыгарга урын эзләп барам. Нәфисә апаның фатиры Мәскәүнең әллә кай җәһәннәмендә имеш. Мин арып-талып, аңа барып кергәндә көн караңгыланган, кояш баеган иде инде. Чандыр гына, буйчан, ап-пак йөзле Нәфисә апа мине бик аптырап, әммә алай артык ачылмыйча каршылады. Мин ул әлбәттә оныткан иде. Миңа үземнең кем булуымны тәфсилләп аңлатырга туры килде. Бераздан ул ачыла төште, чәйнектәге чәен җылытып табынга чакырды. Ләкин бу кунакчыллык та артык озак дәвам итмәде. Хәер, монда мин үзем дә гаепле идем. Мин яшь кешегә хас булганча бер катлыланып, үземнең Мәскәүгә ни өчен килүемне әйтеп ташладым. Нәфисә апаның нәзек матур кашлары җыерылды, кыңгырт күзләре шундук кырысланды. Ул, күрәсең, сыйнфый сизгерлек ихтыяҗын күптән күңеленә сеңдергән һәм шуны дөньяда иң ышанычлы бердән-бер корал иткән кешеләрдән иде. Аныңча тәгаен утын балтасы белән генә чәчәк ясарга мөмкин иде. Ул миңа бик нык сыйнфый позициядә торган хәлдә өстемә авыр сүзләр ыргыта башлады. Әтине дә, бабайны да, гомумән әти ягындагы безнең барлык нәсел-нәсәпне хурларга кереште. Тел төбеннән шул аңлашыла. Шул ук нәселдән булгач, мин дә ышанычлы кешеләрдән түгел, алма агачыннан ерак төшми.
Иртәгесен Нәфисә апа мин йокыдан уянуга торак йортлар идарәсе рәисенең бирегә кереп чыгуы турында әйтте. Аңа ниндидер ят бер кешенең узган кичтә Нәфисә апага килеп кунып калуын тапшырганнар икән. Ул пропискага кермәгән кешенең бер кичтән артык кунарга хакы юклыгын әйтеп бик каты кисәткән. Монысы инде бөтенләй мин көтмәгән бер сюрприз булып чыкты. Мин чәй эчеп тормадым, портфелемне алдым да, саубуллашуны кирәксенмичә чыгып киттем. Менә мин зур, ят шәһәрнең урамнарында япа-ялгыз калган кеше. Минем хәзер монда ни танышым, ни керер урыным юк. Әйе, мин максатсыз нисез урамнар гизәм. Башыма төрле уйлар килә. Тукта, мин бит әле берәр кунакханәгә урнашалам, һич югында колхозчы өенә. Ләкин андый мөмкинлек булмавына мин тиз ышанам. Бер кунакханәдә дә миңа урын әзерләп куючы юк икән. Өйлә вакыты җиткәндә, мин хәлдән таеп, ачуыдан күз алларым караңгылана башлаган хәлдә, Столешников тыкрыгындагы бер ашханәдә тамак ялгап алдым. Шул вакыт бүген үк наркомземга кереп чыгарга кирәклеге искә төшә. Фатир кайгысы хәзер икенче планда. Бәлки кунар урын турында өтәләнүнең кирәге дә юктыр, дип уйлыйм мин. Хәер, көтәргә туры килсә дә, ул кадәр төшенкелеккә бирелергә кирәкми. Җәй вакыты, көннәр матур тора. Комиссия эшне тиз арада әйләндерә калса, мин бит бер-ике төнне урамда да, инде бик кирәк икән берәр вокзалда да уздыралам. Мин Орликов тыкрыгына ашыгам. Чибәр апа үзенең искиткеч матур, тылсымлы күзләрен тутырып миңа карый да: «Юк шул әле, кадерлем», ди. Мин сезнең документларны әле комиссия секретарына тапшыра алмадым. Ул һаман командировкада. Миңа тагы урам кырдырып йөрүдән башка эш калмый. Ләкин урам тротуарларын таптаудан ни файда? Мин наркоматның бетмәс-төкәнмәс коридорлары буйлап йөрим. Паркет идән дә, тезелеп киткән бер төрле ишекләр дә, барысы да көрән төстә. Коридор бик озак баргач, сулга борылып китә. Һәр катта бер үк күренеш. Борылышларда мәйданчыклар, аларда буфет. Хәер, аларның бер-икесендә ашхана кебек нәрсә дә бар. Тәмле аш исләре борынны кытыклый. Юк, вокзалда төн уздырып булмастыр, дип уйлыйм мин. Әле теге комиссия секретаре командировкадан кайчан кайта да, минем эшне кайчан карыйлар. Минем эш бик озакка сузылырга охшый. Бәлки берәр кешегә фатирга акча түләп тору исәбенә урнашыргадыр. Мин тагы Мало-Татарский тыкрыгында. Бу Мәскәүнең татар ягы. Өмет шуларда хәзер. Мин тирә-ягыма карана-карана тар тротуар буйлап атлыйм. Менә зур таш бина. Аның ишеге өстенә кадакланган калайдан укып, бу бинада татар китапханәсе урнашканлыгын беләм. Байтак еллардан соң аны әзербайҗанлы бай Әсәдуллаев йорты икәнлеген, революциядән соңгы беренче елларда Мәскәү юксылларын совет власте тирәсендә оештыруда Мулланур Вахитов күп хезмәт күрсәткән урын булганлыгын беләчәкмен. Революциядән соңгы беренче елларда Мәскәү юксылларын совет власте тирәсендә оештыруда Мулланур Вахитов күп хезмәт күрсәткән урын булганлыгын беләчәкмен. Ләкин ул кадәресен мин хәзергә белмим. Миндә торак кайгысы. Китапханәдә бәлки миңа берәр киңәш бирүче табылыр дип, мин йөгерә атлый баскычтан өскә менәм. Бөкрерәк китапханәче агай белән шул турыда сүз башлыйм. Юк инде, нигә Мәскәүгә килүемнең сәбәбен әйтү юк хәзер. Нәфисә ападан бик шәп сабак алдым. Мин бирегә укырга килгән кеше, тулай торак юк. Менә бетте китте. Сез булай итеп карагыз, энекәш, диде абзый. Бездән чыгыгыз да шул ук рәттәге 4нче өйгә керегез. Ул 2 катлы, сары төстә булыр. Анда татарлар яши. Уфа татарлары. Бәлки шуларның берәрсе кунып чыгарга да кертер. Мин уктай атлып урамга чыгам, һәм менә мин абзый әйткән өйдә. Беренче катта ишектән керү белән ярым караңгы коридор. Киң коридорның ике ягында да өстәлләр төзелгән, өстәлләрдә чыржлап
примуслар яна. Минем нинди максат белән монда керүемне ишеткәч тә, хатыннар шаулаша башлый. Юк, бездә алай кунак кертүче юк, безнең үзебезнең дә рәхәтләнеп аяк сузып яткан юк. Күрмисезмени нинди тыгызлыкта яшәп ятканны? Аргы караңгы почмактан бер апа яңа хәбәр сөйләп ала. Янәсе, кешене һич белер хәл юк, ул яхшы ният белән йөриме, әллә аның күңелендә явызлыктан гайре нәрсә юкмы? Шулай менә. Мин портфелемнән паспортымны чыгарам. Менә ышанмасагыз карагыз, мин андый кеше түгел. И балакаем, дип суза теге апа. Фәлән кешегә дә берәү шулай паспортын, документларын күрсәтеп, куна кергән дә, иртәгесен, җаным, ул киткәч, комодларын ачып карасалар, кыйммәтле әйберләрдән җилләр генә исә ди. Хатыннар сөйләшәләр, көлешәләр, гайбәт саталар. Миңа хәзер әйләнеп тә караучы юк. Чыржлап примуслар яна. Мин онытылдым. Юк инде, эшләр мондый төс алгач булмады дигән сүз. Мин тагы урамда, өй борынча кереп кунып чыгар урын эзлим. Ләкин бер кемнең дә үз тынычлыгын бозасы килми. Ниндидер билгесез ят егетне кем өенә кертсен? Нишләргә инде? Мин кыска тыкрыкның барлык өендә булдым. Һәр ишекне шакыдым. Әммә мине өендә кундырырга теләүче табылмады. Үзем дә сизмәстән, байтак каңрап йөргәннән соң, мин яңадан Уфа татарлары яши торган 2 катлы сары агач өй янына килеп чыкканымны абайладым. Башыма сәер бер уй килде. Туктале. Минем портфельдә паспорт кына түгел лә баса. Апаларны тәгаен үземнең начар кеше булмавыма ышандырып булыр. Мин инде тагы үземә таныш чыршулы коридорда. Хәзер инде примусларның күбесе сүндерелгән. Коридорда бары 1-2 апа гына кайнаша. Карагыз әле, дим мин, йомры гына кара кашлы чибәр апа янына килеп. Сез миннән бик шикләнәсез, шулай бит? Мине әллә кемгә хисаплыйсыз? Менә бу газетаны карагыз әле. Анда кем портреты? Миңа охшаганмы? Мин апага үземнең фоторәсем төшерелгән Вахитовчы газетасының 2нче нөсхәсен сузам. Анда повестьтан үзек басылган. Ул повестьтан үзекләр укыганда Абдулла Алиш абый үзе мактап: "Мин кул чапмакчы идем, укуын бүлдерәсем килмәде", диде. Газеттагы үзек уртасында минем портретым да бар. Мин анда ак күлмәк якасын кайтарып, тышка чыгарып төшкәнмен. Апа рәсемгә карый елмая. "Миңа бер генә кич булса да кунып чыгарга кирәк, апа", дим мин. "Иртәгә бәлки ничек булса да җаен табып урнашырмын". "Әйдә инде алайса, энем", диде михрибанлы апа. "Минем бер буш торган тапчаным бар, шунда кунарсың". Бу апаның исеме Хәдичә иде. 30 еллар чамасы вакыт узгач, мин аны шул ук фатирда очратачакмын әле. Язучылар съездына Мәскәүгә барган җирдән аларга сугылып, аның инде картайган, ләкин һаман әле мөлаем йөзен тагын күрәчәкмен. Тагы бер тапкыр рәхмәтемне әйтәчәкмен, күчтәнәч бирәчәкмен. Вакыйганың күңелле ягы тагы шунда: мин ул мәрхәмәтле, миңа үзенең яхшылыгын күрсәткән Хәдичә апаның соңыннан татар арасында Мәскәү комиссары дип йөртелгән Мулланур Вахитовның иң якын көрәштәшләреннән берсе булган мәрхүм Минһаҗ Хөсәен улы Әхтәмовның хатыны икәнлеген белдем. Монысы да инде 30 еллап вакыт узгач булды. Дүртенче бүлек. Мин ниндидер хатын-кызның үзгәләнеп елавына йокымнан уяндым. Артык арыганлыктан Хәдичә апаның бәләкәй фанер стеналы бүлмәсендәге агач тапчанга сузылып яту белән кичә йокыга талганмын. Апа белән сөйләшергә дә,
аның гаиләсе хакында сорашырга да туры килмәде. Әле мине уянырга мәҗбүр иткән елаучы кеше Хәдичә апаның кече кызы икән. Ул сызымчы. Эшләрен кичтән алып кайткан да, иртәнге якта шуны төгәлләргә утыргач, бәхетсезлеккә каршы сызымына туш савыты аударган. Мин торып киенәм дә, шыпырт кына алгы якка чыгам. Олы якта ыгы-зыгы. Хуҗаларның әле хәзергә күзләренә ул бу чалынырлык түгел. Шулай да мин портфелемне алып чыгып китим дигәндә, Хәдичә апаның аптырый төшеп: «Син кая болай, энем?» дигән сүзләрен ишетәм. «Чәй эчеп китәр идең?» «Юк, бик зур рәхмәт, мин бик ашыгам». «Син кайтырсыңдыр бит әле?» Мин ирексездән тукталып калам. Мин Хәдичә апаның тел төбен аңлыйм кебек. Мин бит бары бер кичкә генә керәм дидем. Кайтам. Кунарга урын тапсам да, тапмасам да кайтам. Шунда исәп-хисапны өзәрбез. Безнекеннән яхшырак урын тапмасаң, кунарга дип үзебезгә кайт. Тартынып торма, энем. Күңелгә рәхәт җылылык йөгерде. Юкса мин уяну белән урын таба алырмынмы, юкмы, тапмасам нишләрмен дип хафага кала башлаган идем инде. Мин, рәхмәт әйтеп, ярым караңгы коридор аша ишеккә таба ашыгам. Примуслар чыжлый. Коридордагы хатын-кыз мине күргәч тынып кала, сөзеп карап мине озата. Ни әйтсәң дә, җайлы вакытка туры килде минем сәфәрем. Узган ел гына карточка системасын бетерделәр. Кибетләрдә икмәк ирекле сатыла, ашханәләр, кафелар һәр урамда гөрләп эшләп тора. Акчаң бар икән, кер дә тамак туйдыр. Синнән беркем бернинди карточка я талон сорамый. Мин якындагы ашханәдә тамак ялгап алам да Орликовты кырыгына китәм. Ләкин әлеге комиссия секретаре һаман командировкадан кайтып җитмәгән. Ашкынып баруларым юкка булды. Кинәт үзәккә үтә торган бушлык, өметсезлек тойгысы күңелемне кимерә башлады. Киттем Мәскәү урамнары буйлап. Мәскәүнең метросында әле булганым юк иде. Хайраннар калып зиннәтле җир асты сарай станцияларында йөрим. Көлеп, йылкылдап торган, үзләренә үзләре ачыла торган ишекле вагоннарда рәхәт кенә тирбәлеп барам. Станция саен төшәм, кулны артка куеп тамаша кылып йөрим, тагы вагонга утырам, тагы төшәм, тагы карыйм. Күңел тынычлангандай булды. Мин шулай метродан чыга алмыйча бик озак йөрдем. Мәскәү урамына чыкканда өйлә вакыты җиткән иде инде. Бер кафеда аяк өсте генә тамак туйдыргач, Кызыл мәйдан ягына юл тоттым. «Ленин!» дидем мин үземнең моңарчы мавзолейга кермәвемә үземне табалап. Анда мавзолейдан алып тарих музеена кадәр халык чират тора. Мин ашыгып чиратның ахырын эзли киттем. Ул музейдан да арарак бакча кыймасы буенча сузылган булып чыкты. Ниһаять, чираттагы соңгы кешегә җитеп, мин аның артына басам. Ленин! Менә нинди кеше икән ул. Кечкенә генә гәүдәле, киң маңгайлы, җирән чәчле, ак матур кулларын күкрәгенә куеп, күзләрен мәңгегә йомып ята. Мин игътибар белән даһи юлбашчының электр утында яктыртылган йөзен, гәүдәсен карап, кешеләр артыннан әкрен генә атлыйм. Баш очыннан кердек, аяк очыннан әйләнеп узабыз. Минем барлык теләгем бөек кешенең чалымнарын күреп истә калдыру. Мавзолейдан чыккач та, әле мин анда күргән тәэсирләрдән аерыла алмыйча, урамнарда байтак вакыт йөрдем. Менә шул кешенең теләкләре тормышка ашу аркасында мин хәзер Мәскәүдә йөрим дип уйлыйм. Хәтеремә күңелсез бер эпизод килеп төшә. Мин үземнең балалык елларым узган Троицкины хәтерлим. Мин ул вакыт аның Амур дип аталган ягындагы татар мәктәбендә укый идем. Моннан бер ел элек әтиләр кала ягыннан Амур якка бабайдан мирас булып калган үзебезнең өйгә күчкәч, миңа мәктәпкә йөрү ансатлашты. Чөнки мәктәп бездән чат ярымда гына, бабамның элекке мәдрәсәсе булган Рәсүлия бинасында. Мин беренче классларда авыр укысам да, соңыннан ачылып киттем. Амур мәктәбендә инде мин беренче укучылардан санала идем.
Ләкин аңа карап тормадылар. Көннәрдән бер көнне мине һәм минем кебек башка тавыштан мәхрүм ителгән кешеләрнең балаларын чит элемент дип мәктәптән чыгардылар. 6нчы класста уку башланган чак иде бу. Әле мавзолейдан чыккач, хәтергә төшкән вакыйга исә шуннан гыйбарәт иде. Без мәктәптән куылган балалар Ленин почмагы дип аталган бүлмәгә җыелдык. Анда укытучылар юк иде. Күрәсең, шуннан файдаланыпмы, балаларның кайберсе тойгыларына хуҗа була алмыйча, елый-елый язмышларын каһәрләргә тотындылар. Ул да булмады, бер кыз бала идән чүпрәге алып Ленин портретына атып бәрде. Син чүпрәк баш аркасында күрәбез бу азапларны. Мин мондый уятсызлыкны аңламый идем. Минемчә, безнең мәктәптән куылуыбызга Ленинның бөтенләй катнашы юк. Ленинга булган мәхәббәтне миндә тирә-юнемдәге мөхит тәрбияләгән иде инде күрәсең. Мин үземнең рәсем дәфтәрләремә Ленин бабайның портретын бер генә тапкыр яратып ясамадым. Инде менә институтка кергәч тә, аның тормышка ашкан идеаллары минем кебекләргә мәктәп ишекләрен япкан хәлдә дә, мин бу кешегә ниндидер кинә саклау, үпкәләү кебек нәрсә тоймадым. Казандагы Ленин музееның дәфтәренә мин беренче курста укыган чакны юкка гына «Без синең юлдан мәңге барырбыз» дип язмадым бит. Ә кем гаепле соң минем якты ниятләремнең шәлпәрәмә килүендә? Әтиемме? Ләкин нинди нигезләрем, дәлилләрем бар соң минем аны үземнең бәхетсезлегемдә гаепләргә? Ул моңарчы укытучы булган кеше. 21нче елгы ачлыктан соң мулла булган. Шуның өченме? Алай дисәң, ул имамлык ашада халыкка хезмәт итеп була дигән тәрбия алган кеше бит. Аны акны карадан аера белмәүе өчен, сәяси наданлыгы өчен гаепләү дөресмени? Кешенең нәсел-нәсәбен гаилә башының аңсызлыгы өчен җәзалау дөресмени? Аннан шул кадәресен дә әйтергә кирәк, ул бит еллар узу белән, күзләре ачылу, карашлары үзгәрү белән гаебен төзәткән. Минем документларым арасында Троицкида чыга торган «Вперед» газетасының 28нче елгы бер саны ята. Анда «Мулла порвал с религией» дигән кечкенә хәбәр мәкалә басылган. Әти анда ачыктан-ачык игълан итеп, үзенең муллалыгын ташлавы турында яза. Шул җитмәгәнмени? Сыйнфый дошман сарык тиресе ябынган бүре дә була бит дисезме? Моны кешенең гамәленә карап бик ансат белергә була. Бары кеше дигән затка кешегә караган кебек карарга гына кирәк. Кешеләр бик күп төрле булалар. Кайчагында алар социологик прокруст ятагына сыеп бетмиләр. Хәер, минем әти ягы күзгә артык нык ташланып торган як шул. Әтием мәшһүр Зайнулла ишанның уртанчы улы. Шәйхе Зайнулла ибне Хайбулла Нәкышбәнди. Исеме һәм титуллары гына ни тора? Мин шулай уйланам. Әлбәттә, мин Мәскәү урамнарында үземнең язмышымны кайгыртып йөргәндә, хәзер ни кадәр сәер тоелмасын, Зайнулла бабам турында анык берни дә белми идем. Миңа аны исән чагында күрергә туры килмәде. Әти дә үзе хакында сөйләргә яратмаган кебек, әтисе турында да бөтенләй сөйләми иде дисәм дә ялган булмас. Мин бабай турындагы кайбер мәгълүматларны укып һәм кешеләрдән ишетеп кенә белдем. Менә алар. Климовичның 1936 елны Агиз Гоизда басылып чыккан «Ислам в царской России» исемле китабында аның турында шактый мәгълүмат бар. Мәсәлән, ул анда Зайнулла ишан турында, аның башкорт арасында беренче тапкыр зикер әйтүне керткәнлеген һәм шуның аркасында дошманнары аның өстеннән ерис, дингә каршы нәрсә, тарата дип әләк язып, төрмәгә утыртулары, аннан 8 елга сөргенгә җибәрүләре турында яза. 1881 елны гына аңа сөргеннән кайтырга рөхсәт бирелә ди. Ул бабамның сөргеннән кутылгач, икенче тапкыр хаҗга китүе турында, аннан кайткач Акхуҗа дигән авылдан Троицки шәһәренә күчеп, андагы Җәмигъ мәчеткә имам булуы турында белдерә.
Бабам турындагы мин укыган икенче язма. Башкортстанның халык шагыйре Сәйфи Кудашның «Яшьлек эзләре буйлап» дигән Татарстан китап нәшриятында 1964 елны басылган автобиографик әсәре. Автор анда бабамның бик начар, әхлаксыз кеше булуы турында яза. Янәсе, Зәйнулла Ишан ифрат комсыз булган. Аңа садака җыю гына җитмәгән, үзе яшәгән бистәдә кибетләр ачып, табышлы сәүдә кылып акча җыйган. Шул ишан аркасында Троицки шәһәре дини реакция үзәгенә әйләнгән. Кечкенә гәүдәле Зәйнулла Ишан Рәсүлевнең зур күләгәсе казак, башкорт далаларына чын гыйлем мәгърифәт чәчәргә һәм гомумән прогрессив хәрәкәткә бик комачаулаган. Сәйфи Кудаш Зәйнулла Ишанны фаш итү өчен хәтта Шәехзадә Бабичның әсәрләреннән дә өзек китерә. Мәсәлән, ул Бабич әйтмешли, карт Ишан Зәйнулла ул әфьюн вә мәгъҗүн сандыгы ди. Әммә үзем яраткан бу зур талант иясенең андый шигъри юлларын бер кайда да очратканым юк. Укыганым шул. Хәер, бу турыда соңрак. Сәйфи ага әсәрендә Зәйнулла Ишанның реакцион зат икәнлеген нигезләү өчен Мәҗит Гафуридан да файдаланырга тырыша. Мәгълүм ки, заманында Мәҗит Гафури Рәсүлия мәдрәсәсендә бераз вакыт укыган. Әммә шагыйрьнең Ишанга карата язган әсәре хәзергә беркемгә дә билгеле түгел. Басма чыганакларының тагы берсе истә калган. Ул да булса Халик Садри мәкаләсе. Кызганычка каршы, мин аның нинди журналда һәм ничәнче елда басылганын аның хәтерләмим. Тик шул кадәресе исемдә, ул 20нче елларда басылды. Автор анда Зәйнулла Ишанны патша шпионы иде дип игълан итә. Монда мин бер нәрсәне әйтми кала алмыйм. Бу мөһер бабайга сугылган булса да, мине бик нык тетрәтте. Мин үз вакытында 60нчы еллар азагында Оренбурда булудан файдаланып, андагы архивның жандарм идарәсе папкаларында бу нәрсәне аныклау өчен озак казындым. Хәзер бабамның бернинди шпионлык хезмәтен үтәмәгән кеше икәнлеген раслый алам. Киресенчә, аның артыннан жандармерия тарафыннан яшерен күзәтү куелганлыгын испатлап торган документлар күрдем мин анда. Кыскасы, бабам турындагы мәгълүматларның матбугатта чыккан миңа таныш бер өлеше шуннан гыйбарәт. Алтынчы бүлек. Мин иртүк торам да, хуҗалар чәйгә утырганчы тизрәк өйдән чыгып китәм. Бүген Мәскәүдә 4нче тәүлегемне уздырам. Бүген дә кичәгедәй бернинди яңалык юк шул кыйммәтлем, дияр микән Чибәр апа. Юк. Бүген мин ул аерата якын күреп, аерата сөйкемле елмаеп каршылады. Юк. Бүген мин ул аерата якын күреп, аерата сөйкемле елмаеп каршылады. Ниһаять секретарь кайтты, сезнең кәгазьләрне тапшырдым диде. Мин йөрәгемнең ашкынып тибүен тоям. Минем язмыш озакламый хәл кылыначак. Сулышым кысыла, хәлсезләнеп апа каршында тик басып торам. Бераздан сорыйм. Нәтиҗәне белү өчен кайчан килергә соң? Апа куе буялган кызыл, матур иреннәре астындагы ап-пак тигез тешләрен күрсәтеп тагы елмая, ашыкмагыз ди. Әле сезнең документлар чират көтәчәк. Ул аларны карарга тиеш. Аннан комиссия әгъзаләренә бирергә, шуннан соң инде комиссия утырышта карар чыгарачак. Ашыкмагыз, Мәскәү белән танышыгыз. Третьяковкада булганыгыз бар идеме? Күләгәләр могҗизасы кинотеатрына барыгыз. Әгәр театрал икәнсез, Большойга керегез. Хәер, алар хәзер гастрольдә булсалар кирәк ди.
Ул эшеннән аерылып, озаклап миңа карап тора. Елмая. Күрәсең, минем үзенә гашыйк булуымны тоя торгандыр. Әйе, тәгаен тоя. Тагы ул минем бу хәл сизелмәгәе дип уңайсызлануымны да тоя торгандыр. Мин тагы Мәскәү урамнары кочагында. Чыннан да, Третьяковка картиналар галереясына барырга кирәк дип уйлыйм. Ниятләдем, киттем. Менә мин бөек рәссамнар иҗат иткән сүрәтләр дөньясында. Монда йөрүләре бик күңелле, дөньяң бөтенләй онытыла, ләкин ул шулай да бик авыр хезмәт икән. Мин сәгать ярымнар чамасы тамаша кылып, картинадан картинага күчкәннән соң тәмам хәлдән таеп аяктан егылыр дәрәҗәгә җиттем. Җитмәсә, иртәнге ашым да такы-тыкы булган иде. Бер стакан чәй дә 100 грамм килки белән икмәк. Андый гына азык минем кебек 20нче яшьне куган егеткә җитәрлекме соң? Мин Третьяковкада картиналар карауны киләчәккә калдырып урамга чыгам һәм якындагы ашханәгә кереп тамак туйганчы аш ашыйм. Инде нишләргә? Яңадан кереп картиналар карап йөрергәме? Тукта, алайын алай да, минем финанс хәлләрем ничегрәк икән соң? Ашка акча түләгәндә минем бумажник артык юкаргандай тоелган иде. Мин кул юу бүлмәсендә яшеренеп кенә акча саныйм. Йөземнең агарып китүе, битемнән кан качуы үземә дә сизелә. Я Хода, минем акча бөтенләй бетә язган лабаса. Ничек яшәрмен мин? Нәрсә түләп туенырмын? Алда әле мине ниләр көтә? Ничә көн Мәскәүдә ятачагымны кем белгән? Бәлки өйгә телеграмма сугыргадыр? Юк, бусы мөмкин эш түгел. Мондый кагыйдәне мин белмим. Бары шуны беләм. Аларның үзләренең дә акчалары, теге кем әйтмешли, чебен чукындырырлык кына. Мин калган акчамны 2гә бүләм. 2 яртының берсе Хәдичә апага. Рәхмәт төшкере, бер сүз дә дәшмичә сабыр гына көтә бит. Тәгаен ул минем бик мөһим эш майтарып йөрүемне тоядыр. Миннән урынны кайчан бушатасың дип тә сорамый, кайчан акча бирергә уйлыйсың да дими. Мин ашханәдән ашап туклык рәхәтен кичерү урынына кара кайгыга батып чыктым. Якындагы скверга кереп, бер буш эскәмиягә утырдым да, юк, болай булмый дидем. Миңа бит әле юлга, билетка да акча калдырырга кирәк. Мин бумажнигымны яңадан кесәдән чыгарып, аның бер бүлегенә билетка дигән акчаны санап салдым. Калган акчаны яңадан 2гә бүлдем. Моның бер өлеше туену өчен. Тик мин аны Мәскәүдә булачак көннәр санына карап, тиенен тиенгә аерып куярга тиеш. Ләкин ничә көн торырга тиешсең әле мин биредә? Мин бу кадәресен берничек тә юрап билгели алмыйм. Шуңа күрә бүген үк яңадан наркомземга кереп, инде бу юлы ахрынача эшнең торышын белешергә булдым. Теге сөйкемле апа һәр хәлдә әйтә алыр. Һәр хәлдә минем кебек читтән килгән кешеләрнең эше ничә көндә әйләнеп чыкканын әйтер. Ансы шулай, тик мин үзем дә хәзер акча хәлләрен чамаларга тиеш. Бик кысып тотканда ничә көнгә җиткереп булыр икән аны? Мин акчаны ачтан үлмәслек чыгымга исәп тотып, көндәлек чыгымнарга бүләм. Килки һәм арыш ипие ашап кына торып буламы? Бик була. Димәк, шуннан чыгып исәп-хисап ясыйбыз. Болай ярыйсы чыга. Акча 15 көн яшәрлек, ә ул арада җавап бирелми калмас. Ура, яшибез болай булгач. Мин тынычлана төштем. Тирә-юнемне күзәтеп утырам. Сквер рәшәткәсе яныннан ук чыңлап трамвайлар уза. Урам уртасыннан бер-бер артлы автобуслар, йөк машиналары йөгерешә. Мәскәү урамнарындагы хәрәкәт бер генә минутка да өзелми. Якында гына иске өйләрне сүтәләр. Ә урамның теге ягында искитмәле зур таш бина салына. Ул өй үзе бер чат арасын алып тора дисәм дә ялгышмам. Мин шуларны күзәтәм. Аннан ялыга төшкәч, бакча эчендә берән-сәрән күренгән кешеләрне карап утырам. Күрше эскәмиядә олыгайган юан бер абзый газета укый. Аның башында зур козырёклы кепка, өстендә шактый таушалган җәйге соры пальто. Пенсионер фәләндер. Ә арарак газонның теге ягында яшь кенә хатын утырган килеш каршысындагы бала арбасын тирбәтә-тирбәтә китап укый. Әйе,
Боларга карап та әллә ни юанып булмый. Якында кызыксынырлык нәрсә күзгә чалынмый әлегә. Үзем дә сизмәстән тагы уйлар, истәлекләр дөньясына чумам. Үземнең балалык елларымны хәтерлим. Беренче тапкыр үземне кайчан белдем соң әле? Бу 19-нчы елның җәе иде булса кирәк. Без, әти, әни, мин Троицки шәһәренең Амур дип аталган ягындагы өсте агач, асты таш өебезнең подвалында утырабыз. Үрдән вокзал ягыннан очкан туп снарядлары гөрселдәп шартлый. Алар нәкъ безнең өстебездә шартлаган кебек. Мин әниемә сыенам. Дымсу, тузанлы подвалда бер без генә түгел, кеше күп. Алар снаряд шартлаган саен нидер сөйләнәләр, кычкырып куялар, укыналар. Лә хәүлә, Алла үзең сакла диләр. Менә мин шул эпизодны хәтерлим. Кеше сөйләве буенча гына күңелдә җанланган күренешләрме әллә булар? Юктыр. Кеше сөйләве буенча гына булмас, чөнки мин бит буларны тоям. Шул вакыттагы кичерешләрне хәтерлим. Инде шул шомлы төннең иртәгесе көнендә минем күргәннәрем барсы да үземнеке, барысы да хәтердә бик нык сакланган. Төнлә подвалда ниләр булганын, кайчан өйгә кергәнебезне анык әйтә алмыйм. Бәлки йоклаган килеш мине алып кергәннәрдер. Әммә ачык хәтердә, иртәнчәк күземне ачып җибәрүгә, өебезнең алгы бүлмәсендә мин ят рус кешеләрен күреп аптырашка калдым. Алар гимнастеркалардан, ыштырлы ботинкалардан иде. Булар төнлә безнең шәһәрне тупка тоткан Колчак гаскәрләре икән. Безнең калага таң аткач килеп кергәннәр, ә хәзер алар аерым өйләрдә ял итәләр. Мин караваттан төшеп, зал якка йөгереп чыктым да тәрәзәгә ташландым. Ә урамдагы күренеш хайраннар калырлык. Безнең урам бик киң, калаяк урамнары белән чагыштырырлык та түгел. Үзе ком белән капланган, бу буш, бер генә агач заты яки үсемлек сабагы булсынчы ичмаса. Шул киң урамга туплар тезеп куйганнар. Аларның дәһшәтле, кара яшел йыландай өскә караган көпшәләренә күн түбәтәйләр кидерткәннәр. Алгы бүлмәне үзләренең капчыклары, винтовкалары белән һәм махорка төтене, мылтык мае исе белән тутырып утырган, яки идәнгә сузылып яткан солдатлар мине аерата бер кызыксыну белән каршы алдылар. Аларның күпчелеге сары мыеклы булып истә калган. Менә алар минем белән шаяртып сөйләшәләр, миңа нидер әйтәләр, миннән нидер сорыйлар. Ләкин аларның сүзләрен аңламыйм. Берсе мине русча сөйләшергә өйрәтә башлый, берсе миңа алюминий кашык бирә, бүләк янәсе. Шул солдатлар өйрәткән җыр әле дә хәтердә саклана. Ул булай: Цыганочка Аза, чего тебе надо? Ничего не надо, окромя шоколада. Бу аклар ягындагы солдатлар бездә берничә көн торганнан соң киттеләр. Кызыл гаскәр аларны Троицкидан тиз өреп чыгарды. Тагы мондый күренеш истә калган. Без бала-чага, әтиемнең абыйсы, абзыйларның ишек алдында, лапас астында уйныйбыз. Лапасның матчаларына даган асканнар, без чиратлашып шул даганда атынабыз. Кайсыдыр дини бәйрәм иде булса кирәк. Чөнки миңа тәмле әйберләр. Мин араларында иң кече бала. Миңа бик күңелле, мине яраталар, сыйлыйлар, даганда атындыралар. Җитмәсә, көн дә җылы, матур, аяз. 20нче еллар булса кирәк. Тагы бер күренеш хәтердә. Мин әти-әни белән бабамның элекке дачасында. Дача шәһәрдән 10-15 чакрым ераклыкта. Без шул дачада кунакта. Әйе, хуҗалар сыйфатында түгел, ә кунак сыйфатында. Чөнки ул дачада хәзер приют балалары яши. Балаларның тәрбиячесе Суфия апа әниемнең дусты. Элегрәк алар бер мәктәптә укытканнар. Без шул Суфия апага кунакка килдек. Дача өе искиткеч матур, иркен, аның балконнары ике якта да бар. Бу ике катлы өйнең түбәсе калай, яшелгә буялган, тышкы стеналары такта белән ышыкланган. Эчтә әллә ничә бүлмә, бик иркен зал. Без әнием белән балконда җәйге иртәнең хозурлыгына сокланып торабыз. Тирә-ягыбызда куе агачлык, кошлар сайрый. Кинәт әнием мине күтәрә дә: «Бу якка кара әле, улым», ди. Күрәсеңме? Әнә, һөт-һөт.
Минем андый кош күргәнем юк иде әле. Кош өй кыегы янындагы агач ботагында. Үзе бүрекле, шундый сәер, тымшыгы без кебек очлы, ә кошның өсте аклы-каралы таплар төшкән кызгылт сары. Хөт-хөт, хөт-хөт дип сайрый кош. Юкка гына шул исемне бирмәгәннәр икән үзенә. Тик бу сәер кошны озаклап туйганчы карый алмадым. Ул минем кызыксынуымны өнәмәгәндәй утырган ботагыннан аерылды да очып та китте. Колакта бары аның канат җилпегән тавышы гына калды. Тагы бер эпизод. Без өчәү, әти, әни, мин дачада йөрибез. Без дүрткел итеп казылган тирән чокыр янына җитәбез. Бу чокырның сәерлеге шунда, ул юка гына кара туфрак катламы астындагы тоташ ап-пак балчыктан тора. Ап-пак, саф сөт кебек балчык ул. Әти килеп чокыр төбеннән йодрыгы зурлыгындагы кантар алды да, нәрсә ясыйм улым үзеңә шуннан, дип сорады. Мин әтиемнең бик сәләтле кеше икәнен беләм. Ул теләсә нәрсә ясап бир ала. Тик нәрсә ясатырга икән соң бу ак балчыктан? Мин озак уйламастан, өй яса, әти, дидем. Шул минуттан башлап, мин әтиемне миңа өй ясап бирүен көтә башладым. Ул өй бик матур булачак иде. Өй бер катлы, түбәсе каен тузы белән ябылган, тәрәзәләрендә чын пыяла. Баганалы булдыры да бар. Кыскасы, барлык шартын җиткереп эшләргә тырыша әти. Мәгәр өйне дачада гына төгәлли алмады. Ул эшен без өйгә кайткач та дәвам иттерде. Мин аның яныннан китмим. Исләрем, акылларым китеп, аның осталыгына сокланып торам. Тик кызганычка каршы, әтием ул өйне шулай да очлап чыга алмады. Әйе, үсә төшкәч аңладым. Әтиемә эштә, аның һәр гамәлендә эзлеклелек, түземлелек җитми иде. Әйе, ул эш кешесе түгел, хис һәм хыял кешесе иде. Ул чалкан яткан килеш түшәмгә карап, сәгатьләр буе хыялланып, нидер уйлап ятала. Әгәр андый вакытта аңа берәр кеше текәп караса, ул уңайсызланып елмая, борын аша гына «һе» дип көлемсерәгәндәй итә һәм тагы үзенең, күрәсең, бик татлы хыялларына чума. Зәйнулла бабай, әтием мәдрәсәне тәмамлау белән, улым русчада укысын дип, аны бер заман Петербургка җибәрә. Ләкин әти беренче авырлыклардан соң ук русча укудан гайрәте чигеп, яңадан Троицкига кайта. Бабам аны тиз генә кайтып җитәргә мөмкин булмаган ерак җиргә, Истанбулга укырга җибәрергә мәҗбүр була. Әти шунда 3 ел укып, төрек гимназиясын бетереп кайта. Әтиемнең гомер буена бер пьеса язганын, ләкин аны очлап чыкмавын әйткән идем инде. Шулай ук аның русчадан «Стакан воды» исемле бер гыйльми әсәр тәрҗемә итү белән шөгыльләнгәнендә, аны да очлап чыга алмавын укучы хәтерлидер. Хәер, бу юлы үзе дә гаепле түгелдер бәлки. Безнең гаилә өчен чуалчык еллар башланды. Бәлки төп сәбәп шундадыр. Читкәрәк чыгып киттем булса кирәк. Мин бит әле үзем турында, үземнең балалык елларым турында сүз башлаган идем. Шул елларга әйләнеп кайтыйк булмаса. Гаҗәп, ни өчендер мин сабыйлыгымның иртәнге чорын артык начар хәтерлим. Аның кайбер кыйпылчыклары гына исемдә сакланган. Әйтерсең лә кино тасмасының өзекләре. Ләкин ни хәл итәсең? Булганы белән канәгатьләнергә туры килә. Юкса ул өзек истәлекләрне тулыландыра башласам, дөреслекне фантазия басып китү куркынычы да бар бит әле. Мин әти-әниемә бердән-бер бала булып үстем. Әниемнең сөйләвенә караганда, минем сеңлем дә булырга тиеш икән. Ләкин ул тугач озак яшәмәгән. Әйе, мин япа-ялгыз булдым. Гадәттә, андый баланы бик иркә булып үсә диләр. Әнием мине бик кечкенә чакта чыннан да иркәле иде. Битләремнән үбә, ара-тирә миңа иркә таем дип дәшә иде. Әти исә бик сирәк иркәли, ничектер ул мине иркәләргә ояла сыман. Алай да ара-тирә аркамнан сыйпап куя. Үзе белән урамга алып чыкканда һәр вакыт үзенең бала чакта ук ит тарту машинасында бер буыны өзелгән имән бармагын тоттыра. Алар миңа бер кайчан да кул тидермәделәр. Әмма алар мине артык узындырмадылар да. Җәй башында ук аяк киемнәремне салып ташлыйм, җәйне ялан аяк уздырам. Минем чәч кышын да, җәен дә машинка белән алдырылган булыр. Һәр көнне мәктәптән кайткач, үзем теләгән кадәр шайтан чабам. Әти-әнинең
мине эзләп урамга чыкканнарын мин хәтерләмим. Тездән әз генә түбән кыска балаклы чалбар. Башта түбәте яки кепка. Өс киемнәремнең барысында, хәтта кепканы да әни үзе тегеп кидертә. Язгы пычракларда аякларның чебиләве, әниемнең елата-елата аларны ләгәндә юганы әле дә истән чыкмый. 21-нче елгы ачлык Троицкида да авыр узды. Халык ачыкты, хәтта шешенүчеләр дә булды. Күпчелек алабута икмәге ашады. Кеше ашаучылар тотылган икән дигән хәбәрләр дә таралды. Ачлыкка бәйләнешле бары 2 эпизод кына хәтердә калган. Берсе аның безнең аскы катта яшәүче фатирчы бабайларда алабута икмәге ашап карау. Икенчесе ачлыктан шешенеп беткән бер яшь ир кешенең кала якта койма буенда үлем алды газаплары кичерүе. Әйе, тагы америкалылар ачкан кухняга йөрү истә. Ул бездән шактый ерак, теге очта, чиркәү тирәсендә. Без шунда чираттырып, кружка белән какао һәм җамаякка баллы дөге боткасы алабыз. Әти-әни хәрби коммунизм чорында совет мәктәпләрендә укыттылар. Шул көннәрдән истә калган бер деталь. Бездә бер ят кунак утыра. Әтинең күптәнге танышы, читтән килгән кеше булса кирәк. Әти аңа шәһәр күләмендә укытучылар өчен уздырылган бер җыелыш турында сөйли. Шунда үзәктән килгән комиссар укытучыларны партиягә керергә өнди. Юк инде, ди әти. Безне алай тиз генә бармакка эләктерә алмассыз, дидек тегенгә. Татар мөгаллимнәреннән беркем дә язылмады. Мөмкинме соң? Әле бер власть, әле икенчесе хакимлек иткән заманда большевиклар кыйбласына табынып, аның арбасына җигелү мөмкинме? Алла сакласын. Мин әлбәттә ул вакытта булган хәлләрнең барында төгәл хәтердә саклый алмаганмын. Әммә ачлык елны әтиемнең дә, әниемнең дә мәктәптә эшләмәгәнлеген беләм. Мәктәпләр эшләмәде ул елны. Әни өйдә хуҗалык эшләре белән шөгыльләнде, әти исә башкорт ягына китеп, үзебездән арткан кием-салым, өй кирәк-яракларын икмәккә алыштырып йөри башлады. Ул агачтан махсус сандык ясады, аңа чана табаннары беркетте. Алар артиль булып башта Аргаяш станциясына кадәр поездда баралар. Аннан башкорт авылларына җыяүләп таралалар. Бер тапкыр ул үзенең сәфәреннән бер бөтен аппак күмәч алып кайтты. Ачлык елы өчен бу әйтеп бетергесез кадерле сый иде. Хәтеремдә, әни бу уңай белән үзенә күрә бер мәҗлес сыман нәрсә ясады. Туган-тумачаны чакырып, затлы нигъмәт белән сыйлады. Әти сәфәрдә чакны без әнием белән идәненә киез җәелгән алгы кечкенә бүлмәбездә утырабыз. Керосин юк, булса кем әйтмешли, күзгә кырып салырлык кына. Шуңа күрә халык лампа урынына куян тизәгеннән файдалана. Ул туң майга батырып утырткач, филтә вазифасын үти. Май төтәмичә генә янып, сыек яктылык бирә. Әнием шул яктылыкка китабын бик якын куеп, миңа кызыклы әсәрләр укый. Китап төрекчә булса, аны шундук тәрҗемә итә. Шулай да минем хәтердә күбрәк сакланганы мондый вакытларда әниемнең тегү-чигү, ямау-ялгау белән шөгыльләнүе. Бераздан ул кепка тегү белән мавыкты. Ул заманнарда 7 өлгеле кепка модада иде. Монысы инде ачлыкның газаплы кышы узып, яз кергәч булса кирәк. Әйе, әнием кепка тегә. Әйткәнемчә, ул кепка 7 өлгеле, нәкъ түбә уртасында аның күннән ясалган төймәсе дә бар. Төймә ясау ышанып миңа тапшырыла. Ул эш ифрат кызыклы. Башта күннән бармак башы зурлыгында түгәрәкләр кисәсең. Аннан аның нәкъ уртасына инә чәнчеп, аны ут өстендә бераз вакыт тотасың. Күн куырыла башлый, түгәрәкнең чите бөрешеп эчкә кайтарыла һәм кечкенә генә бик матур төймә хасил була. Хәтерем ялгышмаса, әнием тегелгән әзер кепкаларны бүрекче Минһаҗ абзыйга тапшыра иде. Нинди шартлар белән эшләгәндер, товарын кайдан алгандыр, мин ул кадәресен белмим. Гомумән, әнием тегү-чигүгә бик оста. Күрәсең, бу эш аңа канәгатьләнү бирә. Әле мин бөтенләй үсмер егет булгач та, ул миңа күлмәк-чалбарларны үзе тегеп кидертте. Теге кепкалар тегү нәп чорында аерата кызды. Хәтеремдә сәүдә итү, сәүдәгәрлек кәсебе белән мавыгу
бер эпидемияга әйләнде ул вакыт. Минем барлык дус-иш ул чакта сәүдәгә кереште. Һәрберсендә муенга асылмалы агач тартма, һәрберсе бик эшлекле кыяфәттә табыш турында сүз йөртә. Бер ише папирос, икенчеләре шырпы, я булмаса көнбагыш, кабак орлыгы белән сату итә. Минем дә күрше малайлары кебек сәүдә итәсем килә. Мин әнидән бик үтенеп миңа товар бирүен сорыйм. Әни моны теләми. Ләкин соңыннан минем ялынуларыма каршы тора алмый, риза була. Кечкенә генә бер катыргы тартма табабыз, аңа муенга асар өчен бау бәйлибез. Әнием үзенең кадерләп саклаган дәфтәр-карандашларыннан, каләм бозгычларыннан миңа өлеш чыгара. Һәм мин куанычымнан авызымны җыя алмаган хәлдә кала якка базарга йөгерәм. «Башта бәйләрен сораш, улым», – дип кала әни. Базар безнең кала якта, күперне чыккач та. Анда иркен мәйдан, шунда һәр көн кайнап торган шәһәр базары. Мәйданның күпергә якынрак өлешендә авыл сәүдәсе, биредә җәен кавын-карбыз, бәрәңге, шалкан, мал-туар, кышын күбрәк ашлык һәм башлыча печән сатыла. Мәйданның шәһәргә якынышында вак такта кибетләр тезелеп киткән. Алары Непман кибетләре. Ә бу кибетләр белән авыл сәүдәсе арасында базарның иң кайнар җире – Толчок. Менә шунда минем сәүдә итү урыным. Мин иптәшләрем кебек бик батырланып кычкыра-кычкыра үз товарымны тәкъдим итәм. Кызыксыналар, мине хәтта әйләндереп алалар. Кайберсе хәтта дәфтәрләрне тотып мактый-мактый тел шартлата. Карар өчен күршесенә дә бирә. Күрәм, мине сарып алган апайлар, абыйлар әле генә мине «нәни сәүдәгәр, менә нинди булырга кирәк» дип мактаган кешеләр «бик кыйммәт сорыйсың шул, балакай» дип таралыша башлыйлар. Мин шунда гына тартмамдагы әйберләрнең нык кимегәнлеген тоям. Мин ни әйтергә дә белми өнсез калам. Ни арада булды соң бу хәл? Юкса минем товарны кулдан кулга йөртеп караганнан соң кире салганнар кебек иде бит. Әллә инде күз бу шул микән? Минем сәүдәгәрлек карьерам күз яшьләре белән бетте. Миңа берничә тиен иске бакыр акча тотып, үкси-үкси өйгә кайтудан башка юл калмады. Әнием җитмәсә өйдә елаудан шешенеп беткән улын кызганасы, рәхимсез каракларны хурлыйсы урында миннән көлеп, минем ачуны тагы да арттырып тора. Шулай итеп, мин икенче сәүдә эшләренә тотынмас булдым. Җиденче бүлек. Безнең гаиләдә хәзер 5 кеше. Әти, әни, әниемнең әнисе Дәвани, безнең хезмәтче кыз Мәгъмүрә апа һәм мин. Без Зәйнулла бабайдан әтигә мирас булып калган Мәгъмүриянең Татар Амур якны шулай атый. Увельки елгасына параллель иң зур урамындагы өебездә яшибез. Аста фатирчылар. Безнең өй булдыры ишек алдында. Өй алды иркен, аның бер почмагында җылы бәдрәф, эчке якта кечкенә генә чылан. Мин шул стена такталары яшел май буявына буялган чыланда 2 тапкыр авырып ятканымны хәтерлим. Беренчесе сөннәткә утыртылганнан соң, икенчесе кызамык чыгарганда. Безнең өй алдына бәйләнештә барыннан да күңеллерәк булып истә калганы ишек алдына кадәр төшкән киң баскычтан кышын чанага утырып төшү. Баскычлардан сикәлтәле таудан төшкәндәй дырылдап аска очасың. Барлык эчке әгъзаларың дер селкенә. Рәхәт. Ни өчен рәхәт? Юкса ишек алдында боздан катырган менә дигән тау да бар иде. Күрәсең, бу рөхсәтсез эш булганга татлыдыр. Өебезнең без яшәгән икенче каты 3 бүлмәле. Урам якка караганы зал. Аның идәненә кызыл төстәге калын хәтфә келәм җәелгән. Уртада зур өстәл, тәрәзә араларында идәннән түшәмгә җиткән 2 трюмо көзге. Почмакларда өзлексез чәчәк аткан роза гөлләре.
Стена буенда Венский утыргычлар, сырты залга чыгып торган мич янында зур иркен сандык. Онытылмасын, эре бүрәнә стеналарда шамаилләр һәм 2 фазан кышы карачкысы. Ә түшәмдә өстәл турысында кырыклы лампа. Бу лампаны әти гадәттә утыргычка басып бәйрәм кичләрендә, я кунаклар киләсе кичтә генә яндыра. Алгы 2 бүлмәдә әллә ни җиһаз юк безнең. Ишектән кергәч тә уң кул якта йокы бүлмәсе, анда караватлар, бер кечкенә өстәл, комод, артсыз утыргычлар, ә ишеге зал ягына чыккан бүлмәдә лежанка мич, тимер карават, түгәрәк көрси өстәл. Тагы йокы бүлмәсенең стенасында келәм һәм Габдулла Тукаев портреты. Кечкенә бүлмәнең идәненә ак киез җәелгән. Без гадәттә ашык чиртеп, я булмаса карта сугып шул киез өстендә уйныйбыз. Безнең булган байлык-мөлкәтебез башлыча Зәйнулла бабай калдырган мирас. Билгеле, кайбер вак-төяк әйберләр әти-әнинеке, ләкин шулай да әйткәнемчә, башлыча байлык бабайдан калган. Без гадәттә алгы бүлмәдә көрси, ягъни тәбәнәк өстәл янында идәнгә утырып ашыйбыз. Ә җәй көннәрендә бу куна тактасыдай түгәрәк өстәл өйалдына чыгарыла, шунда ашала һәм эчелә. Мин Дәвәни белән залда йоклыйм. Дәвәни мич янындагы сандыкта, ә мин идәндә. Хәер, кышкы озын төннәрдә куркыныч төшләр белән саташып уянган һәм йоклый алмый азапланып яткан чакларда әтиләр йоклый торган алгы бүлмәгә чыгып, сораусыз-нисез әни белән әти арасына кереп ятам. Әммә минем болай башпаштаклык итүемне алар бик өнәмиләр. Чөнки мин бик тынычсыз йоклыйм, тибешәм, әтине дә, әнине дә уятып бетерәм. Дәвәнием минем соргылт күзле, йомры гына гәүдәле, күңелле итеп чистайлыларга хас йомшак мишәр шивәсендә сөйләшә, ачык һәм йылдам карчык. Гомеренең иң күп өлешен ишле бала белән яшьли иреннән тол калып ятимлектә уздырган кеше ул. Сүзне аның турында башлагач, аның гаиләсенә кагылып, башта аның олы улы, гаилә терәге Шакир абыйга тукталмый булмый. Шакир абый зур карчыга борынлы, әниемнеке кебек коңгырт кара күзле, озынча яңаклы, уртадан түбән буйлы, ифрат сөйкемле, нәзакәтле кеше. Бала чактан ук кагылып-сугылып яшәвенә һәм 3-4 кыш кына мәктәпкә йөрүенә карамастан, үзлегеннән укып белем һәм әйбәт кешелек сыйфатлары үзләштергән тырыш, акыллы кеше дияр идем мин аны. Әниемнең әтисе Хәйдәр бабай үлгәч, Шакир абыйны 13 яше тулыр-тулмас дәү әни ерак туган тиешлесенә, Кизил сәүдәгәре Гали Дирбишевка малайлыкка биреп җибәрә. Шакир абый миңа байның туган тиешле кеше исәпләнүенә карамастан, соң дәрәҗәдә рәхимсез булуын бер тапкыр гына сөйләмәде. Гали бай ачуы чыкса, бөтенләй котырынып, Шакир абыйны кул белән генә түгел, хәтта такта чәй белән бәргәләп кыйный торган булган. Менә шундый типке, рәнҗетелү, изелү астында байга хезмәт итә Шакир абый. Күрәсең, шулар аңарда байларга карата нәфрәт уяткандыр инде ул чакны. 5нче ел революциясе көннәрендә ул байына каршы баш күтәрүне оештыра. Ахырда шул ук Гали Дирбишевта малайлыкта хезмәт иткән энесе Габдрахманны ияртә дә исәп-хисап сорап бай янына керә. Юк, бернинди рөхсәт бирмим сезгә, ди Гали бай. Ничектер туганлык хисләре уянган бер минутта бай Шакир абыйга иске куен сәгате бүләк иткән була. Шакир абый шул сәгатьне Гали абзый алдына сала. Бүләгеңне кире кайтарам. Инде дә ихластан биргәнсең икән. Шул сәгать урынына безгә юллык акча бир, ди. Бай йомшара төшә, буларга Казанга җитеп егылырлык акча бирә. Шакир абый белән Габдрахман абый шулай итеп Кизилны ташлап Казанга китәләр. Анда Шакир абый Болгар кунакханәсе астындагы Бахтиевлар магазинына приказчик булып урнаша. Габдрахман абый якындагы бер хәрчәүнәгә половойлыкка яллана. 5нче елга революцион хәрәкәт Шакир абыйның күңеленә бик нык сеңгән була. Андагы ирек өчен булган көрәш дәрте Казанга килгәч тә кимеми, ул монда да приказчиклар өчен профсоюзлар төзү эшендә дәртләнеп, активлык күрсәтеп йөри.
Бәлки әле аңа Казандагы революционерларның пропагандасы да тәэсир иткәндер. Һәр хәлдә ул Казанда да тынгысыз була. Ниһаять, 12нче елны үзе белән бер төркем приказчиклар ияртеп, байга бойкот йөзеннән эш ташлап, Троицкига китеп бара. Һәм үзе Троицки миллионеры Яушевлар сәүдә йортына эшкә урнаша. Сөйләвенә караганда, тормыш Троицкида шактый җиңел була. 12 сумга бүлмә алып фатирга кердем, шул хак исәбенә хуҗабикә керләремне юа, урын-җирне карый һәм һәр көнне 3 тапкыр кайнар аш ашата иде, дип сөйли иде ул. Россия белән Казакъстан далалары чигенә урнашкан яртылаш диярлек татарлардан торган Троицки шәһәрендә дә Шакир абый тик ятмый. Ул шәһәрнең алдынгы яшьләре белән берлектә үзешчән ансамбльләр, аннан театр труппасы оештыра. Аның гримда реквизит костюмнан төшкән фотолары миндә әле дә саклана. Аның белән бергә спектакльләрдә катнашып йөргән кешеләрдән, мәсәлән, Шакир Усманаевның, ул заманында Казандагы Академия театрының администраторы булган кеше, Шакир абыйның талантлы артист булуы һәм баш рольләрне башкарганын сөйләгәне бар. Шакир абый озак кына буйдак егет булып яшәде. Ул Троицкига килеп төпләнгәннән соң 1913 елны үзде янына Чистайдан Дәү әни белән минем әниемне дә алдыра. Әни ул вакытта Боби кызлар мәктәбен тәмамлаган була. Ул Троицкига килү белән шундагы кызлар мәктәбендә укытучы булып урнаша. Әле хәзергә әнием турындагы сүзне соңгарак калдырып, Дәү әни һәм Шакир абыйга кире кайтыйк. Мин белгәндә, Дәү әни белән Шакир абый шәһәрнең кала ягында яшиләр иде. Беренче истә калган хәтирә 18нче елларга туры килә булса кирәк. Без әнием белән Шакир абыйларда кунакта. Шакир абый караватка яткан килеш тәмәке тарта, миңа бу эш гаҗәп күңелле тоела. Мин аңардан папирос суыртып карауны даулый башладым. Ул ярамый ди. Ярамыймы? Мин җанҗал куптарып, акырып еларга тотынам. Тәмәкесен тартып алыр өчен кулларымны сузам. Мә алайса, ди Шакир абый, папиросын авызыма төртә. Мин шатланып читтән ифрат тәмле тыелган папиросны суырам һәм тончыгып йөткерергә, укшырга, шундук тагы да катырак еларга керешәм. Шакир абый көлә, Дәү әни белән әнием Шакир абыйны орышалар. Инде кайбер истәлекләр соңгырак чорга туры килә. 20нче еллар. Әнием миңа бик яшьли мөстәкыйльлек тәрбиясе сеңдерде. Оясында ни булса, очканында да шул дигәндәй, әнием үзе ятимлек һәм фәкыйрьлектә үсеп бик иртә тормыш йөген тарта башлаганга күрә, мондый хәлне бер норма дип исәпләгәндер һәм миңа да бу кагыйдәне сеңдерергә тырышкандыр дип уйлыйм. 5 яшемдә вакытта ук малайлар белән шайтан чаба идем. Миңа шул ук яшемдә кала якта яшәгән Дәү әниләргә ялгызым гына барырга да рөхсәт ителә иде. Әни мине тиешенчә киендерә, кулыма Дәү әниләргә дигән күчтәнәчне тоттыра һәм атлардан сак булырга кирәклеген кабат-кабат тукып, мине озатып кала. Мин Амурның комлы урамнарын ашыкмый гына узам. Күпер башы Сабир абзыйның такта кибетенә тукталып, бик озак прилавкадагы әйберләргә үрелеп карап торам. Сабир абыйның «Ни кирәк, малай?» дип соравы минем өчен юлымны дәвам иттерергә сигнал. Мин күпергә таба юнәләм. Ә ул күпер искиткеч зур, биек, озын. Аның астында талгын гына аккан Увелька елгасы җәй кыры килгәндә тавык атлап чыгарлык кына булуына карамастан, язгы ташу вакытларында бөтенләй үзгәрә. Суы ярларыннан артып чыга, елга котырынып ташый, өй зурлыгындагы бозларны йомычкадай җиңел генә агыза һәм күп вакыт күперне ватып, сындырып алып китә. Бүрәнәләрдән ясалган өчпочмаклы саклагычлар алдан ук хәстәрен күреп корылган булса да, ташу алар белән исәпләшеп тормый. Шуңа күрәдер күперне яңадан салган саен ныграк, биегрәк итеп эшлиләр. Шундый зур күпер аша чыгу минем өчен ифрат күңелле бер сәяхәт. Мин әледән-әле тукталып, әллә кайда аста агып яткан елгага озаклап карап торам. Анда ташбашлар өерләре белән йөри, су күпер баганалар янында чыңыллар ясый, субайларга бакай ефәкләре чорный. Мин күпер таянсасының терәүләре арасында башымны тыгам да,
Дөньямны онытып шуларны карап торам. Кайчагында белгән кеше очрап мине айнытып җибәрә. Эшләп йөрисең монда, Атиллә? Дәвәниләргә кунакка барам, дим мин горур гына. Кайчак минем артымнан сукранып әйтелгән сүзләр дә ишетелә. И Ходаем, ничек гөнаһысыннан курыкмыйча бот буе баланы ялгызын чыгарып җибәрәләр икән. Ә минем мондый сүзләргә бер дә исем китми. Киресенчә, мондый хөрлеккә шатланам гына. Күперне чыкканчы әле тагы бер тукталып елгага карап торам. Увельканың агымга түбән өлешендә ике ярда да вак алачыклар тезелеп киткән. Анда күпчелеге татарлардан торган фәкыйрь-фөкарә яши. Ул өйләрнең кайберсе агачтан, хәтта бүрәнәдән салынган, ләкин күпчелеге балчыктан, саламнан оештырылган. Ә инде күзләреңне тагы да ераккарак төбәсәң, анда тирес, чүп иемнәре белән чуарланган бушлык китә. Шәһәр халкы чүпне, тиресне шунда түгә. Мин сул якны шактый вакыт күзәтеп ялыккач, күпернең уң ягына йөгереп чыгам. Монда биек яр өстендә Амурның мәһәбәт чиркәве калкып тора. Шул инде үзенең әдәм биеклегендәге кыңгырауларын даң-дың кагып, Амур халкын йокыдан уята, мөселман әһелен сукрандыра. Амурның чиркәү ягы рус төбәге. Чиркәү тирәсендә тимер түбәле төзек зур өйләр төзелгән. Без бу тирәгә зурлар белән генә килергә җөрьәт итәбез. Юкса рус малайлары безне күрү белән сугышырга ташланалар. Елганың сул ягында иркен базар мәйданы җәелеп ята. Хәер, бу турыда алда сүз булды инде. Әле мине кызыксындырган нәрсә такта кибетләр рәте. Алар һәр көн иртәдән кичкә кадәр ачык. Татар сәүдәгәрләре җомга, руслар якшәмбе көн генә кибетләрен ябып торалар. Бу бәләкәй кибетләрдән ниләр генә сатылмый. Әлбәттә, минем хушымны алганы уенчыклар. Шуларны күздән кичерми китә алмыйм. Я Хода! Уенчыкларның ниндие генә юк бу кибетләрдә. Кәкре муенлы алмачуар атлар, кургашын пугачлар, ялтыр калай көпшәле пистолетлар. Мин беләм, ул пугачларның пулясы балчыктан катырылган. Атканда утлар чәчрәтеп шартлый. Инде пистолетны кәгазь пистоннар белән кырасың. Ул да ярыйсыз шартлый. Тагы бу кибетләрдә дәфтәр битләренә я альбомнарга күчерелә торган, күзләреңнең явын алырлык матур чәчәк сурәтләре төшерелгән кәгазьләр дә сатыла. Беләм, аны йөзе белән чылатып дәфтәр битенә каплыйсың да, кәгазен юеш бармак белән ышкып кайызлый башлыйсың. Бер заман кәгазь уалып бетә, ә кәгазь астындагы искиткеч матур чәчкә я күбәләк синең дәфтәр битендә мәңгегә истәлек булып кала. Базар мәйданы олы тамашалар урыны вазифасында үти. Анык кына хәтерлим. Җәйнең кайсыдыр аенда анда ярминкә уздырыла. Шул вакыт читтән килгән кешеләр зур чатырлар кырып, цирк тамашалары күрсәтәләр, карусель эшли. Бер вакыт анда күкләргә ашкан биек колгалар утырттылар да, аларның арасына тимер чыбык тарттырып куйдылар. Күп тә үтмәде, шул тимер чыбыкта йөрүче үзенең хикмәтләрен халыкка күрсәтте. Ул кеше үзбәк иде булса кирәк. Башына чалма чорнаган, күлмәк ыштаннан, кулына озын кулга тоткан бер кеше иде ул. Ул казыкка беркетелгән тимер чыбык буйлап өскә менеп китте. Халык дәрьясы тынын кысып хайран калып, тавышланырга кыймастан аны күзәтте. Менә ниһаять безнең шатлыгыбызга каршы ул өскә, ике кулга арасындагы чыбык өстенә менеп басты. Менә ул шунда йөри. Бер алга бара, бер чигенә, дәһшәтләнеп теге кеше егылып төшмәсен тагы дип тамашаны күзәтәм. Бөтенләй кечкенә, бала чактагы биредәге кичерешләремне мин бер кайчанда онытмам ахры. Кеше исә исән-сау җиргә төшкәч кенә мин иркен сулыш алдым. Мин базардан чыгам да шәһәр үзәгенә юл алам. Юлымда очраган сәер киемле рус абыйларга һәм апаларга тукталып карап та торгалыйм. Әллә нинди кельтифутский киенгәннәре дә очрый. Баш киемнәре дисеңме, үз киемнәреме? Инде аякларында тагы. Үзе ботинкадан, үзе балтырына елтыр куныч кигән. Дәвәни мине улым килгән, улым дип шатланып каршы ала. Безнең өй хәлләрен сораша. Мин аларда дәү әниемнең аныгым килсә дип саклаган тәмле томлысын ашап чәй эчәм. Аннан кинәт өйгә кайтасым килә башлый. Чөнки миңа монда күңелсез. Дәвәни үзенең эше белән мәшгуль,
сөйләшәсе сүз сөйләшенде, тәмле-томлылар ашалды, ә уйнарга бернинди дә иптәш юк. Шакир абый өйдә булса, әлбәттә, күңеллерәк, чөнки ул минем белән көрәшкән булып шаяра яки миннән карават өстендә аттракционнар ясата. Ләкин анысы да бик озак дәвам итми. Ул я чыгып китә, я караватына ятып газета укырга керешә. Хәер, бер тапкыр ул мине озын муенлы шешәдәге лимонад белән сыйлады. Аның тәмлелеген һич онытырлык түгел. Бездә берничә ел яшәгән Мәгъмүрә апа турында да җылы сүз әйтәсе килә. Әле искә алган вакытларда Шакир абыйның кайда, ни эшләгәнен ачык кына әйтә алмыйм. Әммә шунысы ачык, ул артистлыгын ташламаган иде. Чөнки хәрби коммунизм азагында ул үзен гомергә сәхнә эшенә багышлап татар труппасы белән Урта Азиягә китеп барды. Дәвани бездә калды. Хәтерем ялгышмаса, ачлык елларда Дәвани бездә яшәде. Шакир абый шул китүеннән Урта Азиядә бик озак гомер сөрде. Труппа таркалу аркасында булса кирәк, артистлыгын ташлап, элекке һөнәре буенча совет сәүдә оешмаларында эшләде. Соңарып кына өйләнде һәм 1941-1945 еллар сугышы алдыннан гына Казанга кайтты. Бездә берничә ел яшәгән Мәгъмүрә апа турында да җылы сүз әйтәсем килә. Ул бик ягымлы, мин белгәндә инде җиткән кыз иде. Тыгыз бәдәнле, кара тутлы, кара күзле, эшләп үскән типик авыл кызы. Ул шаркылдык та, кыланчык та түгел, хәтта аз сүзле дияр идем. Куе кара чәчен уртадан шомартып тара башкан, юан чәч тылымын алга, калку күкрәгенә төшергән. Әни аны булдыра алганча матур киендерә иде. Аңа салынып кына тормый, алар өй эшләренең авырлыгын бергәләп күтәрәләр. Кер уумы, бәйрәм алдыннан пешеренүме, кунак җыйганда әзерләнүләрме, алар барысы да бергә эшләнә. Аларның андый вакытта бик дус булып, тирләп пешеп йөргән чакларын бик ачык хәтерлим. Шуңа күрә минемчә, Мәгъмүрә апаны асрау кыз дип әйтүе дә минем өчен читен. Дөресен генә әйткәндә, ул бездә тәрбияләнүче бер ятимә иде. Мәгъмүрә апа ачлык елы узгач кияүгә чыкты. Аның кияүе солдат шинеле кигән буйчан, ачык бер яшь кеше булып истә калган. Туйның булу-булмавын хәтерләмим. Юравымча, Мәгъмүрә апа бездән киткәч, кияүгә чыккан булса кирәк. Бары алар өйләнешкәннән соң, әнием белән аларда бер булуыбызны гына хәтерлим. Минем аптыравыма каршы, аларның фатиры көндезен дә караңгы иде. Мәгъмүрә апалар тәрәзәләре капланган ниндидер ташландык өйдә торганнар ахры ул вакыт. Ихтимал, ул егете белән яшеренеп кенә кавышкандыр. Мин хәзер анык бу турыда берни дә әйтә алмыйм. Сигезенче бүлек. Ачлык елыннан соңгы беренче җәйдә әтиемне Троицкидан шактый ерак бер башкорт авылына мәктәп директоры итеп билгеләделәр. Авылның исеме хәтеремдә анык сакланмаган. Бары шуны гына әйтә алам, аның исеме күл белән бәйләнештә иде. Шуңа күрә Чуаркүл атлы булмады микән ул авыл дип гөмән кылам. Авылдан арырак ифрат матур күл җәелеп ята. Без дәү әнине ялгызын өйдә калдырып, шунда китеп бардык. Хәтеремдә, без анда ниндидер хәлле кешенең өендә, шулар гаиләсендә бераз яшәдек. Хуҗаның атлары күп иде. Һәр көн малайлар шул атларны берничә тапкыр күлгә су эчерергә алып баралар. Истә калганы тагы шул. Көннәрдән бер көнне, күрәсең, үзем даулаганмындыр, мине атка атландырдылар. Билгеле, ияр-фәлән юк, аска капчык мазар салдылар микән әле, анысын да белмим. Атка менеп утырганнан соң булган беренче тәэсир әле дә истә. Читтән караганда ат өстендә бару бик җайлы күренсә дә,
бу һич дөреслеккә туры килми икән. Чөнки атның чыгып торган сырты шул кадәр авырттыра, ирексездән әле бер, әле икенче якка авышасың. Беренче көнне үк булмагандыр, берничә көннән соң булса кирәк. Малайлар мине дә үзләре белән ат эчертергә күлгә алып барырга булдылар. Мин бик шат инде моңа. Кая ул? Малайлар белән тиң атка атланып бар әле. Ләкин шатлыгым озакка сузылмады. Авылдан чыгу белән малайлар ай-хайлап атларын чаптыра башладылар. Минем атта кушаяклап чабарга тотынды. Мин исә тигезлегемне саклый алмыйча ат өстеннән җиргә барып төштем. Бәхетсезлеккә каршы мин ат өеренең уртасына килеп эләккән идем. Атлар минем аша сикерә. Билгеле, әгәр бер ат кына басып узса да, минем кечкенә гәүдәм сытылып беткән булыр иде. Әммә искитмәле хәл, атлар басмады миңа. Бары бер атның тояк ычыгына аркамны сыдырып узды. 30-40лаган ат өере мине тузанлы юл уртасында калдырып күлгә таба чапты. Мине өйгә кем, ничек алып кайтканын хәзер анык кына әйтә алмыйм. Ләкин күптәнге төш кебек кенә булып, әти-әнинең минем өчен кайгырулары истә. Авырып ятканымны да тонык кына хәтерлим. Әти дә, әни дә алай баш-баштакланырга ярамаганын, тәртипле, акыллы булырга кирәклеген миңа шактый озак аңлаттылар. Без шулай яңа авыл, яңа тормыш шартларына күнегә башлау белән, әтиләрем анык бер фикергә килеп, шушы авылда төпләнеп калырга булганнардыр дип уйлыйм. Ә авыл чыннан да гүзәл. Аның тирә-юнендәге каенлыкларын, ямь-яшел бәбкә үләне белән өртелгән урамнарын, авылга ямь биреп торган һәм шактый төзек агач өйләрен һич яратмаслык түгел. Әти Троицкида калган әйберләрне һәм дәү әнине алып кайту өчен тиздән үз өебезгә кайтып китте. Мин исә әнием белән авылда әлеге хуҗа өендә калдык. Әти Троицкига кайткач ниләр кичергәндер. Аның туган абыйсы Габдрахман Расулов белән сөйләшүләре, аңлашулары ни рәвештә булгандыр, анысын белмим. Байтак еллар узганнан соң әниемнең сөйләгәннәреннән белгәнем шул: әти анда абыйсының киңәшен тотып, безнең заман өчен гомергә төзәтелмәслек бер хата ясый. Кыскача әйткәндә, вакыйга шуннан гыйбарәт: әти Троицкига кайтып төшкәндә, кала яктагы 6нчы мәхәллә имамы үлгән була. Шулай итеп, 6 мәхәлләнең берсе мулласыз калган. Әтинең абыйсы ул вакытта абруйлы мөхтәсип, үзе белән күрешергә кергән әтине шул мәчеткә мулла булырга үгетли башлый. Әти үзенең бер мәкаләсендә: «Сәяси белемем артык сай, үзем сәяси сукыр булу аркасында мөнбәрдән дә халыкны агартырга мөмкин бит» дип уйлаудан мулла булырга ризалык бирдем дип аңлата. Әлбәттә, аның бу «Фән һәм дин» журналында үз вакытында басылган сүзләрендә дә дөреслек юк түгел. Ләкин бер дөреслек тагы шунда: әти атасы урынына калган абыйсын өзелеп ярата, аның һәр сүзен саф алтын итеп кабул итә иде. Әйе, тагы әтинең ифрат йомшак табигатьле кеше булуын да истән чыгармаска кирәк. Шулай итеп, без дәү әнине ияртеп, багаж тияп кайтасы әтиебез урынына көннәрдән бер көнне мулла указы тоткан әтиебезне каршы алдык. Мин әле кечкенә бала, бу фаҗиганең барыр юлларымда нинди зур киртә булып торачагын ул чакны аңламый идем. Ләкин бу яңалыкның әнием өчен нинди тетрәткеч бер хәл булуын шул вакытта ук төшендем. Бу эшкә әнием башта теше тырнагы белән каршы торды. Әммә соңыннан мәҗбүрән риза булды. Нигә риза булмасын? Ул татар хатыны. Бала хакына, гаиләнең иминлеге хакына башка чара таба аламы соң? Ул бит әтигә кияүгә чыгып, моннан да зур корбаннарга барган кеше. Инде башың киселгән икән, чәч турында кайгыртып буламыни? Кыскасы, без яңадан әтиемнең туган шәһәренә әйләнеп кайттык. Амур якта яшәү әтигә кала яктагы мәчеткә йөрүне авырлаштырганга күрә, үз өебезгә фатирчы кертеп, кала якка күчендек. Әти хәзер ак чапан, ак чалма киеп безнең фатирдан бер чат кына арадагы биек манаралы Мәхәббәт таш мәчеткә намазга йөри. Әни остабикә, мин мәхдүм. Әйткәнемчә, мин ул вакытта әле бөтенләй кечкенә, 7 яшьлек бер бала идем. Һәм күрәсең, барысы да шулай булырга тиеш дип уйланылгандыр. Хәер,
Алай дип тә булмый. Мин эшнең алай ук тормаганлыгын мәктәпкә кереп укый башлау белән төсмерләдем. Әтинең безнең тормышка кискен борылыш кертүе, кабатлап әйтәм, минем бөтен киләчәгемне, барыр юлларымны, минем генә дә түгел, әниемнең дә, хәтта үзенең дә тормыш юлын үзгәртте, авырайтты. Әйе, бу шиксез шулай. Әммә кем белә тагы, әтинең бу эше аркасында минем хафалы юллар узуым бәлки файдага да киткәндер. Бәлки шул сикәлтәле юллар гына мине кеше иткәндер. Мин кайчак шулай дип юанам. Алай дисәң, минем бу сират күперләрен уза алмыйча егылып калуым да ихтимал иде бит. Әнә Габдрахман абзый Рәсүлевнең кызы, яшьтәшем Наилә, шушы авыр юлларны җиңә алмыйча акылыннан язмадымыни? Ул әле дә Уфада шифаханәдә ята бит. Ә нинди сөйкемле һәм әйтер идем, һәр җәһәттән сәләтле бер кыз иде ул. Узылган юллар турында уйлансам, күңелгә төрлесе килә. Бүгенге тормыш кешелеккә арзанга төшмәде шул. Ул күп югалтулар, күп корбаннар бәрәбәренә яуланды. Һәм бу югалтуларның, корбаннарның һәр ике яктагысы да жәл. Революция, Марксча әйтсәң, юынтык су белән бергә тере бәбиләрне дә байтак чүплеккә ташлады. Тагы үземнең балалык елларыма әйләнеп кайтыйм әле. Безнең кала яктагы хәзерге фатирыбыз шәһәрнең татар халкы күбрәк булган өчен. Тирә-юньдә руслар бөтенләй юк диярлек. Безнең рәттә 2 катлы, төзек каралтылы өйләр төзелеп киткән. Аларның күбесе касапчы, сәүдәгәр яки ям чаптыручы булган кешеләрнең йорты. Безгә каршы якта гына берничә бәләкәй өй дә бар. Ул өйләрдә вак һөнәрчеләр, ломовойлар, шурум-бурумчы вак сатучылар, һөнәрсез яки кул хезмәте белән көн күрүчеләр яши. Безнең хәзерге фатирыбыз Амурдагы үз өебездән бер җире белән дә аерылмый дип әйтерлек иркен, матур. И хуҗасы Шакир абзый. Элекке сәүдәгәр. Элек үзе яшәгән авыл кушаматы белән Лаговой Шакир дип йөртелә торган 75 яшьлек карт. Безнең өйнең аскы катында руслашкан яһүдләр тора. Шакир абзыйлар үзләре капканың сул ягындагы бер катлы җыйнак кына флигельдә яшиләр. Безнең фатирның да, хуҗа яшәгән өйнең дә тәрәзәләре урам якка караган. Иркен такыр ишек алды түрендә тимер түбәле биек лапас. Шул лапас астында ук амбар һәм мал туар өчен урын. Шул ук лапасның уң кул ягында хуҗалар яши торган, өйгә тоташтырып салынган кухня өе һәм мунча. Яңа урынга күчү белән мин үземә иптәшләр эзли башладым. Уйнарга иптәшем булмаганда мин бөтенләй төшенкелеккә биреләм. Әле дә хәтфә келәмгә ятып, еламсырый әнигә миңа күңелсез дип зарланганнарым исемдә. Мондый вакытларда әни: «Бар, урамга чык, улым, үзеңә иптәш тап, уйна», ди. Мин моны үзем дә беләм, ләкин каян табыйм мин иптәш? Шулай да әкренләп яңа урында да иптәшләр табылды. Аларның берсе Шакир абзыйның кечкенә улы Вәли. Ул ябык чырайлы, соргылт күзле, нәкъ әтисенә охшаган. Шул малай беренче иптәш булды миңа. Аның сеңлесе Рөкыя бәләкәч кенә йомры гына кара күзле кыз. Вәли әтисенә охшаса, Рөкыя нәкъ әнисе. Шакир абзыйның хатыны Шәриф Камал исемле. Мин әле кечкенә булсам да беренче танышуда ук Шакир абзый белән Шәриф Камал апаның яшь аермасына игътибар иттем. Өй хуҗабыз Шакир абзый 70-тән узган, картлыктан шактый коргаксыган кеше булса да, шактый җитез, һич тик торуны белми торган бабай. Аның мыегы җептәй тар калдырып кырылган, сакалы ияк очында гына. Ул җомга намазыннан бер вакытта да калмый. Көндәлек намазга да йөргәли. Аз сүзле, кыркурак табигатьле. Әйткәнемчә, ифрат хезмәт сөючән карт. Мин иртә торып, ишек алдына чыкканда, җәен-кышын ул инде анда камил тәртип урнаштырган була. Бөтен җир себерелгән, мал туар асты тазартылган. Бу эшләрне Шакир абзый иртәнге чәйгә кадәр үк башкара. Үзенә күрә физзарядка. Шәриф Камал апа исә яшь, чибәр, тулы бәдәнле, кара күзле, көләч, әммә оялчан бер хатын. Ул әтидән йөзен яшерә. Аңа күп булса 30-лар тирәсе булыр. Тыныч, күкрәк тавышы белән сөйләшә.
Шәрифкамал апа Шакир абзыйның икенче җәмәгате. Беренчесе моннан 10 еллар элек үлгән, ә анысыннан туган балалары күптән инде башка чыгып аерым гомер итәләр. Алгарак китеп булса да әйтәм, Шакир абзый белән Шәрифкамал апа арасындагы тигезсез никахның мин белгәндә бернинди дә кыек яклары күренмәсә дә, азагы күңелсез беткән. Байтак еллардан соң ишеттем мин бу хәбәрне. 30нчы елларда Шәрифкамал апага бер яшь кенә җилле егет ияләшкән. Шул бер катлы татар хатынын тәмам юлдан яздырган. Шәрифкамал апа шул егеткә гашыйк булып, картайган ирен генә түгел, хәтта балаларын да ташлап ябышып чыккан. Без Вәли белән икебез дә ишек алдына чыккан араларда бергә уйныйбыз. Тик ни өчендер аны өйдән сирәк чыгаралар. Хәер, берничә айдан соң без аның белән ешрак очраша башладык. Хәтта мин аңа ияреп өйләренә дә кергәләдем. Тик шулай да Вәли белән без артык якыная алмадык. Күрәсең, аның миннән яшьрәк булуы моңа сәбәп булгандыр. Югарыда әйтелгәнчә, безгә каршы урам аша фәкыйрьрәк кешеләр яши иде. Мин шундагы алты бармак Закир улы Ибрай белән таныштым. Закир абзый үзе итекче, ифрат оятсыз, айрата минем алда ике сүзнең берендә кабахәт сүзләр кыстырып сөйләшә. Аның кече улы Ибрай миннән олырак. Какча йөзле, соры күзле, миннән көчлерәк тә, хәйләкәррәк тә. Без көн саен иртән дусларча уйный башлыйбыз, әммә һәр көн кичен кагыйдә буларак сугышып аерылышабыз. Мин еш кына канаган борын, тырналган бит белән елап өйгә кайтам. Өйдә мин аны барыбер үтерәм дип, йылый-йылый әтәчләнеп Ибрайны каргыйм, аңа яныйм. Әни безнең эшкә тыгылмый. Ярый, шулай итәрсең, улым, дип кенә куя. Әммә иртәгесен мин тагы урамның теге ягында Ибрайны күреп куанам. Аның белән кичәге кебек үк дөньябызны онытып уен кыра башлыйбыз. Нинди уеннар уйныйбыз соң без? Безнең уеннар. Алар бик күп төрле була. Кичкенәрәк чакны язын җир кибә башлау белән без сызык уйнадык. Шырпы тартмаларына кузналар җигеп олаулар ташыдык. Конфет кәгазьләрен кызыл мал иттереп сәүдә иттек. Куян куыш, кыршау тәгәрәтү, ат, качак уйнау – булары көндәлек эшләр инде безнең. Зурак үсә төшкәч туп уйнап, лапта сугып юандык. Шүрәкәй белән күңел ачтык. Очлы тимер белән җиргә сугып боҗра очырдык. Монысы шыбай дип атала. Көзен инде иң кызык уен ул эзмей очыру. Эзмейнең ниндиләрен генә ясамыйбыз. Фырылдавыклысын да, чуклы койрыклысын да, тагын әллә ниндиләрен. Кыш көннәрендә сыер тизәгеннән аңа агач сап тыгып, түбәтәй зурлыгындагы шугычлар ясыйбыз. Аны бызда катыргач, ул таудан шуарга да, кузна уйнарга да ярый. Җәй көннәрендә кузнаны без эченә кургашын тутырылган сакалар белән уйныйбыз. Сака налитук дип атала. Тагы да үсә төшкәч, кыш көннәрендә без тимер аякта шуып кинәндек. Чаңгыда чаптык. Түбәләрдән кар эскертләренә сикереп, үзебезнең батырлыкны сынадык. Әйе, әйтергә онытылган. Җәйләрен көзләрен тагы уклар, ярагаткалар белән коралланып, йомраннар ауларга йөрдек. Шак-шакала уйнадык, пугачлар белән коралланып, сыщик һәм разбойник уены белән мавыктык. Тагы әллә нинди уеннар. Ашык дисеңме, карта дисеңме, лото дисеңме, булар өй уеннары. Балалык чорындагы уеннар әле дә минем күңелдә үзләренең тәмен югалтмаганнар. Мин бик мавыгып уйнадым, онытылып, рәхәтләнеп. Бала өчен уеннан да тәмлерәк ни бар тагы? Мин балалык елларын искә алам да, туйганчы шайтан чабарга рөхсәт иткән әниемә рәхмәтләр укыйм. Бездән бер йорт аша гына Әкрәм исемле Сузан ябык бер егет яши. Мин аның турында язмый калмыйм. Чөнки ул мине бала чакны ук хайранга калдырган бер кеше. Аның әтисе касапчы, ягъни мал суйдыручы. Әкрәм Троицкидагы татар-башкорт педагогия техникумында укый. Бераз тотлыгып сөйләшә ул, шуңа күрә булса кирәк, техникумның 3нче курсыннан китәргә мәҗбүр булды. Хәер, монысы соңрак.
Әле мине шаккатырган вакытта ул укый иде. Әйе, ул безгә дә кергәли, әти белән бик җитди рәвештә минем буй җитмәслек темаларга сөйләшеп утыра. Аннан әни әзерләгән чәйдән баш тартып, бик күп рәхмәтләр укып чыгып та китә. Көннәрдән бер көнне ул урамда бергә уйнап йөргән иптәшләрем белән мине үзе белән ияртеп өенә алып керде. Бу 22-ме, 23-ме еллар иде ахрысы. Менә без аның кечкенә генә бүлмәсендә. Безнең күзгә беренче булып ташланган нәрсә аның өстәле. Монда ниләр генә юк. Әллә нинди катлаулы аппаратлар, батареялар, сәгать механизмнары, машиналар. Кыскасы, аның өстәлендәге моңарчы мин күрмәгән хикмәтле нәрсәләрнең барысы да бар. Әкрәм безне өстәленә якынрак китерде. Барыбызга да кулларыбыздан тотынышырга кушты. Миңа һәм минем кебек иң кырыйга туры килгән бер малайга сәгать гересман бер цилиндр тоттырды. Ул арада булмады, нидер эшләде, нәрсәгәдер басты, тоташтырды, безнең аша моңарчы без тәмен бер кайчан да татымаган көчле дулкын ага башлады. Безгә бик куркыныч һәм көлке дә. Аның кызыгы шунда, без кулларыбызны бер-беребездән һәм әлеге цилиндрдан һич ычкындыра алмыйбыз. Бераздан көлә-көлә безнең кыланышны күзәткән Әкрәм дулкын җибәрүендә көлүен дә туктатты, бик җитдиләнеп. «Кызык булдымы?» – диде. «Менә моны, энекәшләрем, электрический ток диләр». Без исә мондый могҗизаны беренче тапкыр күрүче малайлар тәмам тетрәнгән дә, сәерсенгән дә бер хәлдә өнсез калдык. «Электрический ток диләр моны, тишек борыннар», – дип кабатлады Әкрәм. Мин шунда гына беренче тапкыр электрның тәмен татып карадым. Бераздан шул ук Әкрәмнең тар бүлмәсендә беренче тапкыр детекторлы, наушниклы радиоалгыч белән дә таныштым. Бик мөмкин, Әкрәм шәһәребездә беренче кеше буларак радиоалгыч ясаган егеттер бәлки. Бераз алгарак китеп тагы шуны хәбәр ит алам. Бик күп еллар узгач, инде Бөек Ватан сугышы алдыннан мин Әкрәмне Мәскәүдә очраттым. Ул хәзер әллә ничә патент хуҗасы, хәрби заводлар консультанты, танылган уйлап табучы иде. Син бит бары 3 курс техникум бетергән кеше, Әкрәм. Ничек соң югары белемле инженерларга консультация бирә аласың? Дип сорадым мин аңардан. Ул миңа: «Беләсеңме, Атиллә, мин интуиция белән эш итәм. Мин тоям, конструкцияның җитешмәгән җирен тоям. Мондый сизгерлегемне тәҗрибәм дә үзлегемнән укуда җитәрлек арттырды булса кирәк», – диде ул. Мин Әкрәмгә ышанам. Халкыбыз арасыннан чыккан искитмәле талантларны үз гомеремдә аз очратмадым. Татар халкы мондый кешеләргә ифрат бай. Ул күрше халыкларга да гомере буена талант өләшеп торды дияр идем мин. Әлбәттә, малай чакны Әкрәм минем уйларымны озак били алмады. Үземне һәр көн кыйный торган Ибрайлар белән дә озак аралаша алмадым. Чөнки ни әйтсәң дә, мин алар арасында ак карга идем. Озакламый миңа яңа иптәшләр табылды. Башта шуны әйтергә тиешмен. Әтием бик үзенчәлекле мулла иде. Хәер, ул заманда җәдитче дин әһелләре белән гади татар интеллигенциясе арасында Кытай стенасы тормый, кискен аерма юк иде. Безнең гаилә укытучылар. Заманында милли әдәбиятка да хезмәт күрсәткән кешеләр белән бик нык аралашты. Атнага бер тапкыр диярлек ул кешеләр бездә булалар. Кышкы озын кичләрдә чәй эчеп, лото, 66-лы карта уйнап, әңгәмә сатып, төрле кызыклы вакыйгалар, шәкерт мәзәкләре сөйләп утыралар. Әтиләр дә еш кына безне өйдә калдырып, танышларына кичке чәйгә китәләр, соң гына кайталар. Менә шулай безнең гаилә белән аралашучылар арасында көннәрдән бер көнне Фәиз абый Черкасов һәм аның хатыны Сәхип апа пәйда булды. Фәиз абый зур колаклы, кара тутлы, калын кара мыеклы кеше иде. Ул ифрат күңелле, мәҗлес күрке дип аталучылардан. Фәиз абый күбрәк шәкерт тормышыннан бик көлке мәзәкләр, вакыйгалар сөйләп, мәҗлестәгеләрнең эшләрен катырып көлдерә. Сәхип апа да алдынгы хатыннардан. Заманында үзешчән спектакльләрдә катнашкан бик ачык күңелле апа.
Әниләр миңа кунаклар янында залда утырырга рөхсәт итмәгәч, шыпырт кына залга чыгып, өстәл астында бер ятканым әле дә исемдә. Фәиз абыйлар безнең урамда ук яшиләр иде. Аларның фатиры бездән 2 чат ераклыкта гына. Аларның Рашат һәм Морат исемле уллары. Морат турында алда сүз булды. Рауза һәм Ләлә исемле кызлары да бар. Мин Фәиз абыйның уллары белән тиз якынайдым һәм еш кына аларга барып йөри башладым. Белмим ни өчендер, үземнән 3 яшькә олырак булса да, мин Рашат белән дуслашып киттем. Морат Рашатның энесе. Минем хөрмәтемне ул кадәр яулый алмады. Ул ничектер миңа үзе белән артык мавыгучан, иркә һәм һавалырак булып тоелды. Рашат исә әтисе кебек уен-көлке яратучан, сүрәт ясарга, әллә нинди хикмәтле фокуслар күрсәтергә, төрле уенчыклар уйлап чыгарырга сәләтле. Кирәгендә коры да, нык та була белә. Ул уң кулы белән яза, сул кулы белән рәсем ясый. Сүрәт төшерү белән минем кызыксынуым шул Рашат белән аралашудан башланды дип әйтергә була. Рашаттан йыккан сүрәт ясау эше исә тормыш юлында миңа шактый күп ярдәм дә күрсәтте соңыннан. Шулай үземә яңа дуслар таптым. Хәзер мин һәр буш вакытымны Рашатларда уздырам. Без дөньябызны онытып, аларның иркен ишегалларында уйныйбыз. Ул ишегалдының арткы бакча ягы да бар. Анда хәзер яшелчә үстерелми, песи борчагы, әрекмән, алабута, әрем баскан ташландык урын. Рашатлар белән мин тату яшим. Рашат белән Муратның үзара еш кына тозлы борычлы сүзләр әйтеп, бик әшәке талашулары гына мине бик рәнҗетә. Талашу дигәннән, бу гадәти талашу гына микән әле? Туганнар бер-берсен хурлап, мондый чакны бөтенләй учактагы тимердәй чаткылар чәчрәтеп кызалар. Бер-берсен иң кабахәт сүзләр белән мыскыллап, икесе дә зур колаклы булуларына карамастан, бер-берсен ишәк белән чагыштырып хурлыйлар. Кешегә әйтергә ярамаган интим кимчелекләрен фаш итәләр. Күрәсең, ишле бала үскән кайбер гаиләләрдә әлеге күренеш була торган нәрсәдер. Мин соңыннан да интеллигент кына гаиләләрдә дә туганнар арасында мондый хәлне күргәләдем. Тугызынчы бүлек. Гадәтимчә, һәр көн иртүк торам да, Хәдичә апаларның күзенә артык чалынмас өчен шыпырт кына киенеп урамга чыгып китәм. Әле иртә, җәйге Мәскәү иртәсе, әммә җәйге иртә рәхәтен тоймыйм. Күңелдә бары бер генә мәсьәлә казыктай басып тора. Хәл ителмәде микән минем язмыш? Я Хода, әгәр тикшергән булсалар һәм миңа студентлык хокукымны кайтарсалар, миннән дә бәхетлерәк кеше була алыр иде микән бу дөньяда? Мин шулай уйланам. Ләкин шундук бөтен тәнемне чымырдатып, умыртка сөяге буенча йөгерешкән салкын кыргаяклардан күңелемә дәһшәт үрмәли башлый. Ләкин шундук бөтен тәнемне чымырдатып, умыртка сөяге буенча йөгерешкән салкын кыргаяклардай күңелемә дәһшәт үрмәли башлый. Андый хокукка мине лаек дип тапмасалар? Чыгышыңны яшергәнсең бит, кабахәтҗан. Син моның өчен тиешле җәзасында алырга тиеш дисәләр. Күңелем җир эшләре наркоматына ашкына. Бөтен бер кварталны биләгән көрән таш бинада минем язмыш хәл кылыначак. Минем тизрәк шунда барып җитәсем, барысын да тизрәк беләсем килә. Әйе, иртәрәк икән әле. Хезмәт көне Мәскәүдә сәгать 9-да гына башлана.
Мин юлымда очраган ашханәгә керәм дә 2 стакан чәй һәм икмәк алам. Өстәл янына урнашып, гадәттәгечә портфелемнән кәгазьгә бик әйбәт төрелгән тозлы балыкларымны алып өстәлгә куям, тәмләп чәй эчәргә керешәм. Мин ризыкның фәкыйрьлеге ят күзгә бик чалынмасын өчен залга аркан, тәрәзәгә карап утырам. Ашыкмыйча гына ипләп, тәмләп ашыйм, стакан төбендә шикәр эреми калмасын дип чәйне бераз эчкәч, кашык белән бик озак болгатам. Минем иртәнге ашым, мин никадәр сузарга тырышсам да, бик тиз төгәлләнә. Әле һаман көрән йортка барырга иртә. Мин ашыкмый гына урамнар гизәм. Киләчәк тормышым турында уйланам, Казанны искә алам. Аннан тагы уйларым үткән көннәргә таба юл саба. Балалык елларында хәтергә бик нык уелып калган вакыйгаларның берсе Казанга бару булды. Бу 22нче елның җәендә иде. Без әнием белән икәү генә Казанга киттек. Хәзер уйлавымча, әтием гаилә тормышының барышын зир-зөбәр китереп мулла булырга ризалык биргәч, тәгаен әнием аның каршында шартлар куйган. Әни белән икәү генә Казанга баруыбыз шуның нәтиҗәсенә охшый. Ул сәяхәтебез, тулырак әйтсәң, бер Казан белән генә шикләнмәде. Без Казаннан пароходка утырып, Чистай шәһәренә дә бардык. Әниемнең туган шәһәрендә берничә көн булгач, яңадан Казанга әйләнеп кайттык. Казанда шактый вакыт торганнан соң Троицкига юл тоттык. Йомры таш түшәлгән Казан урамнары, үзләренең чыңгылдык трамвайлары, ташаягы һәм тагы урамнарга таралган алма, кура җиләге исләре белән хәтердә калган. Без үзебезнең яктан Фатиха апа Аитоваларга төштек. Искиткеч матур һәм батыр хатын Фатиха апа Троицки бае Мөхәммәтвәли Яушев кызы. Ул бик яшьли үзеннән олы, тол калган Казан бае Сөләйман Аитовка кияүгә чыга. Мәгәр бай алдына ни эшләсә дә үзенә ирек бирүен шарт итеп куя. Тиздән Фатиха апаның да әтисе үлә, кызына шактый мул мирас кала. Фатиха апа шул акчага Казанның данлыклы җәдид кызлар мәктәбен ачып җибәрә. Билгеле, бу эшләр бик күптән, революциягә кадәр үк булган. Без аларда булганда инде аның берсеннән берсе чибәр улларын карап, шуларның уңышлары белән юанып яшәгән чагы иде. Мин бары шуны гына хәбәр ит алам. Фатиха апаларда ничә көн тордык, кайда йокладык, нәрсәләр ашадык, хәзер буларның берсен дә хәтерләмим. Истә калганы шул, ул вакыт без әнием белән әнинең бик якын тиешле кешеләрендә кунакта булдык. Сафия апаларда булу умарта кортларына бәйләнеп истә калган. Сафия апа Гариф апаның кызы. Гариф апа исә әнинең әтисе ягыннан туган кардәше. Сафия апаны әни дустым дип йөртә иде. Алар туган булу өстенә яшьлек елларында югары курсада бергә укытканнар. Тату, дусларча бер гаиләдә яшәгәннәр. Сафия апа Мөхәммәт абыйда кияүдә. Мөхәммәт абый исә Гали имзасы белән хикәяләр язып бастыручы мәгълүм әдип. Шунда мин беренче тапкыр тере язучыны күрдем. Ләкин дөресен әйтергә кирәк, ул вакыт язучы дигән зат әллә ни кызыксыну уятмады. Күрәсең, шуңадыр, соңыннан минем өчен бик якын кешегә әверелгән Мөхәммәт абый ул чакта хәтердә бик сай эз калдырган. Сафия апаларда олыларның өзлексез сөйләшүләре, аларның яшь чакларын искә төшереп, хатирәләр дулкынында артык озак йөзүе, әнинең үзе узган юлны җентекләп сөйләве мине тәмам туйдырды. Олылар сизмәде дә булса кирәк, мин ишек алдына сыздым. Тар ишек алдында әллә ни юк, анда сугылдым, монда килеп төртелдем, соңыннан игътибарымны койма янындагы агачлыкка күмелгән кечкенә генә бакчага юнәлттем. Мине агачлардагы җиләк-җимеш кызыксындырды. Рәшәткә аша шунда сикереп төштем, тик җимештән авыз итәргә туры килмәде. Ни арададыр безелдәп очкан корт иле камап алды. Ул да булмады, рәхимсез умарта кортларының берсе минем бит уртасын көйдереп чагарга да өлгерде. Инде мондый хәлдә мин сөрән салмый булдыра алмадым. Өйдәгеләр йөгерешеп минем янга чыктылар. Тиз генә рәшәткә аша күтәреп алдылар. Ләкин эш узган, булай да минем тусрый бит шешә башлаган иде. Тагы истә калганы әнием белән Муса Бигиевларга бару. Бу кеше атаклы дин галиме,
теолог, заманында Тукайның якыннарыннан, 10-нчы елларда Петербургта мулла булган кеше. Аның хатыны Әсма апа да әниемнең туганнан-туган апасы Гарифа апаның сеңлесе. Муса җизниләрнең хәзер Казанда булуын ишеткәч, әлбәттә, аларны күрми китә алмаган инде әни. Ул мине дә үзе белән ияртеп алып барды. Бу вакыйганың истә калуы бәлки Муса Бигиевның тышкы кыяфәте аркасында булгандыр дип уйлыйм. Аның дин әһеле, мулла булуын әнием миңа баштук әйткән иде. Мин исә үзем белгән чалмалы мулла күрермен дип фараз иткәнмендер. Хәлбуки мин күргән кеше бөтенләй башкача булып чыкты. Муса Бигиевны мулла дип атаудан да элегрәк рус интеллигенты дип әйтергә булыр иде. Таралмаган җитү чәч, калын мыек, тар балаклы чалбар. Менә шундый булып истә калган ул заманында дингә реформа кертергә тырышучы кеше. Казанда чакны Ибраһим абыйларга бару вакыйгасы да истә. Бу кеше әнинең әнисе ягыннан туган кардәше. Ибраһим Камалетдинов заманында Чистай шәһәренең алдынгы яшьләреннән саналган революцион хәрәкәткә шактый актив катнашкан. Күптәнге коммунист, хәзер исә Казанда зур гына урында хезмәт итүчеләрдән. Шул кадәресендә әйтәсе килә, аның хатыны язучы Гаяз Исхакыйның аерган җәмәгате. Шул хатыннан Ибраһим абыйның Микаил, Исраил исемле уллары, Суфия исемле бер кызы бар. Микаил туберкулездан үлде. Исраил 1941-1945 еллар сугышында һәлак булды. Суфия апа инженер булып озак еллар химия заводларының берсендә Казанда эшләде. Әле дә исән-сау булырга тиеш. Булары инде соңгы чорларга бәйләнештәге хәлләр. Ә минем теге вакыттан истә калганнары түбәндәгеләр. Ибраһим абый миңа бер скрипка бүләк итте. Вакыйгалар тәртибен бозып, ул скрипкага тулырак тукталмый булмый. Чөнки соңыннан скрипка дигән борынгы уен коралы тормышымда билгеле бер роль уйнады. Һәр хәлдә хыянәтсез гомерлек дустым булды. Әйе, чандыр гәүдәле, сакал-мыек йөртмәсә дә карт чырайлы, ифрат җитди кыяфәтле, ләкин сабыр һәм хәлим. Бәләкәй генә Ибраһим абый без аларга кунакка баргач миңа скрипка бүләк итте. Скрипка зурларныкы. Мин аны ияк астына кыстырып, сызгычы белән чалыш-чалыш никадәр сызгаласам да, ул вакыт ямьсез быгырдау авазларыннан башка җүнле тавыш чыгара алмадым. Хәер, минем кул да барып җитми иде әле аның сузан муенына. Кыскасы, Казанда да, Троицкига кайткач та минем тырышлыкларымнан берни дә мантымады. Минем скрипкадан тәмам гайрәтем чикте. Һәм мин аны футлярына салып, шкаф өстенә олактырдым. Ул шунда тузан җыеп берничә ел ятты. Бәлки ул гомер буе да шунда ятар иде. Тик бер гарьләндергеч вакыйга гына минем үҗәтлегемне кузгатты һәм шунда скрипка искә төште. Булай булды ул. Мин калаякта яши башлагач, дус ишләргә көннән-көн байый бардым. Рашатлардан соң яңа дусларымның берсе Рәфкать Гыйззәтуллин дигән малай булды. Аның әтисе Рахматулла абзый кечкенә генә кибет тота. Кызыл мал белән сәүдә итә, ләкин ифрат дәрәҗәдә китап сөюче бер кеше. Ул әтинең мөхлисләреннән. Безгә ара-тирә кергәләп, әти белән озаклап сөйләшеп утыра. Сүз күбрәк китап, дөнья хәлләре, дин, әхлак турында бара. Без дә аларда булгалыйбыз. Хәтеремдә шул Рәхмәтулла абзый әтигә бик калын Камусы төрки исемле энциклопедия бүләк итте. Ә аның олы улы, минем яшьтәш Рәфкать, туган көнемә каты тышлы кечкенә генә альбом китерде. Аның беренче битенә Гатиллага дип язылган. Аннан ай төн өчен, кояш көн өчен, синең болай тырышулар беләсеңме кем өчен дип өстәлгән. Шулай итеп, без Рәфкать белән дуслашып киттек. Йөрешә башладык. Көннәрдән бер көнне аларга баргач, дустымның кулында бәләкәй генә скрипка күрдем мин. Алай гына да түгел. Ул шул скрипкасында көйгә охшаш бер нәрсә дә безелдәтә тагы. Бу ис китмәле бер хәл иде. Мин ни маташтырып берни чыгара алмадым, ә ул... Кулларымны сузып скрипкага үреләм, Рәфкатьтән скрипкасын тоттырып каравын үтенәм.
Кем белә, бәлки бу скрипкада мин дә көй чыгара алырмын. Ләкин Рәфкатьнең күзләрендә масаюдан башка берни дә күрмим. Юк, тотып карарга да бирми. Янәсе, син тота белмисең, ватарсың. Бу сүзләр инде түземемне бөтенләй юкка чыгара. Мин кипкән чырайдай кабынып, алардан чыгып китәм, өйгә кайтам да сүзсез-нисез шкаф башыннан тузанга баткан скрипкамны алам, кәнефинләнмәгән шома сызгыч белән тешкә тия торган котсыз тавышлар чыгарып, көйсез кылларны пычкылый башлыйм. Кайчандыр әнигә Шакир абый бүләк иткән бездәге мандолинада мин бу вакытта бераз маташтыра идем инде. Һәр хәлдә әпипәгә охшаш бер көй чыгара идем. Монысы да миңа ярады. Аннан соң сыраханәдә скрипка уйнаучы, безгә әти ягыннан чыбык очы җизни тиешле Гариф абыйдан да сабаклар алгаладым. Ул айнык чагында бик мәрхәмәтле, бала җанлы иде. Менә шулай мин бер елдан соң скрипкада уйный башладым. Нота белмәсәм дә гомерем буена скрипкамнан аерылмадым. Башта әйткәнемчә, ул миңа бик шәп гомерлек юлдаш булды. Казанда беренче тапкыр булуымның хәтергә бик нык сеңеп калган истәлеге Тукай каберенә баруыбыз. Без әнием белән Фатыйха апаларда идек. Көннәрдән бер көнне Тарантаста ниндидер мин моңарчы күрмәгән пеләш башлы, авыр зур гәүдәле бер кеше әниемне алырга килә. Аларның хәзер атта зиратка, Тукай каберенә барырга җыйнуларын ишетеп калам. Теге пеләш ат җиктереп, әниемне зиратка алып бару өчен килгән икән. Мин аңлап та өлгермәдем, алар өйдән чыгып, капка төбендәге тарантаска утырып элдерттеләр дә. Барысы да аңлашылды. Мине калдырып, Тукай каберенә киттегезмени әле сез? Монысы булмас инде. Күзем ачылганнан бирле Тукай шигырьләрен ишетеп үстем. Әнием, син үзең бит миндә бөек шагыйрьгә карата мәхәббәт уяткан кеше. Син бит аның портретын кадерләп стенага элеп куючы. Ә инде шул кешенең каберенә миннән качып үзең генә барырга уйлыйсыңмыни? Юк инде, андый эшкә юл куймам мин. Мин яшен ташыдай атылып урамга чыгам да әниләр киткән якка таба чабам. Артларыннан кууымны ишетсеннәр өчен мин барлык көчмә кычкырам, елыйм. Ниһаять, әнием тавышымны ишетте булса кирәк. Артка борылып карады да пеләшкә нидер әйтте. Ләкин күрәм, теге хәерсезнең атны туктатырга уенда да юк. Мин тагы да катырак йөгерәм, тагы да катырак кычкырып елыйм. Күрәм, әнием шәбәләнә, тәгаен тегенең атны туктатуын таләп итә. Ләкин ат туктамый. Мин кызулаган саен теге кеше атны кызулата гына төшә. Фатыйха апаларның өе хәзерге Татарстан урамында иде. Әниләр ул вакыт хәзерге Нариман урамы буйлап киткәннәр булырга тиеш. Мин алар артыннан хәзерге Салих Сәйдәшев урамына кадәр йөгергәнмендер дисәм хата булмас. Шунысы анык хәтеремдә, барыбер җиңдем. Пеләш баш атын туктатырга мәҗбүр булды. Ул битен умарта кырты чаккан, кысык күзле, сипкелле борынлы, чәче машинка белән китәртелгән кыска чалбарлы йолкыш малайга миңа ачу белән үтерердәй булып бер карап кына куйды. Мин исә тарантаска менеп әниемә сарылдым. Үкси-үкси, нигә шулай калдырып киттең дип аның күзләренә карадым. Хәзер чамалап теге такыр башлы рәхимсез кешенең кем икәнлеген әйтә алам. Ул заманында татар сәхнәсендә байтак әсәрләре куелган. Хәтта Койрыклы йолдыз исемле сценарийсын экранлаштырган, чыгышы белән Троицкий кешесе, драматург Әхмәт Таҗетдин булырга тиеш. Чөнки соңыннан без Казакта ятканда шундый кешенең без ял иткән тирмәгә кереп, янтайган килеш һаваланып, Казан хәлләрен сөйли-сөйли кымыз эчкәнен хәтерлим. Троицкийдан киткәнче миңа Казанда тагын бер тапкыр булырга туры килде. Бу юлы өчәү идек. Әти дә безнең белән булды. Бу баруда да Фатыйха апаларга килеп төштек. 24нче ел иде ахыры. Казан истәлекләреннән бары җырчы Әл-Мөхәммәдов һәм композитор Солтан Габәши генә истә калган. Менә ул атаклы җырчы рояльдә уйный, җырлап та күрсәтә булса кирәк. Анысы хәтердә ачык сакланмаган. Әммә әнигә ниндидер мөнәсәбәт белән әйткән сүзләре хәтердә. Ул безнең һөнәр сәясәткә бөтенләй бәйләнешле түгел, диде. Аның шулай мактана төшеп, дип әйтер идем. Әниемә аңлатуы,
Ни өчендер хәтергә бик нык сеңеп калган. Бәлки 37нче елны нахактан сәяси гаепләр белән аның төрмәгә ябылуы, шунда шәп җырчының һәлак булуы аркасындадыр. Габәши минем хәтердә бары тәбәнәк кенә буйлы, соры ач күзле бер кеше булып калган. Әйе, хәтердә сакланганы тагы шул: алар Сәйдәш белән хәтәр конкуренциядә яшәгәннәр булса кирәк. Чөнки мин аның Сәйдәш адресына: «Менә опера язып карасын әле ул, булдыра алыр микән?» дип ачы көлеп әйткәнен хәтерлим. Икенче килүдә дә, беренчесендәге кебек, без чистайда да булдык. Бик тонык кына булса да, әнинең миңа балалык еллары узган урам тыкрыкларны күрсәтеп йөргәне хәтердә. Чүплек башы, шундагы кечкенә алачык. Хәтердә тагы Күлле Киме авылы. Без шул авылда мәктәп директоры булып эшләүче Габдрахман абыйларда кунакта. Алдарак Габдрахман абыйның әниемнең кече абыйсы икәнлеге әйтелгән иде инде. Бернинди махсус мәктәп бетермәгән, бары курсларда һәм үзлегеннән укып белем алган, тырышлыгы, зирәклеге аркасында интеллигент буларак җитлеккән бу кеше хәзер шул Күлле Киме исемле Казан артындагы авылда хатыны, балалары белән яши. Минем элек тә башкорт авылларын, казак кышлауларын күргәнем бар иде. Ләкин бу татар авылыннан алган беренче тәэсирләремне бер кайчан да онытмам ахры. Күңелдә Күлле Кименең ямь-яшел каз үләне белән өртелгән киң урамнары, кичләрен күләгәләр озынайгач, урамның бер очыннан икенче очына таба ишетелгән киндер тукмаучы хатын-кызның үзенчәлекле музыкаль шакы-шокысы мәңге онытылмас. Күлле Кимедә онытылмаслык булып истә калган тагын бер вакыйга Габдрахман абыйлар белән ашытка балыкка бару булды. Кичен яр буенда мине озынборыннар талаганы бик истә. Ярый, әти мине үзенең пинжәгенә төреп куймаса, эшләр харап иде. Чөнки мин трусиктан, кыска җиңле күлмәктән генә. Зурлар дөрләтеп учак яндырдылар. Алар шул учак белән маташканда каян килеп чыккандыр? Ярдан елгага таба төшкән бер тар йырымда кечкенә генә төлке баласы күренде. Без барыбыз да, дөньябызны онытып, шуңа ташландык. Мин барысыннан да өлгеррәк төлке баласын беренче каптыручы да булдым. Йырткычның кечкенә генә булса да, ни дәрәҗәдә усал җан иясе икәнлеген шул чак белдем. Чөнки төлке малае үзенең бездәй үткен теше белән бармагымны үтәли тиште. Төлке тешенең нинди үткен нәрсә булуын мин шул вакытта аңладым. Күлле Кимедән без Казанга кайтып киттек. Һәм шунда бераз кунак булганнан соң үз шәһәребезгә юл тоттык. Габдрахман абыйны озакламый Арчага, кантон мәгариф бүлегенә инспектор итеп алганнарын хатларыннан белдек. Сәүдә апа исә, Габдрахман абыйның хатыны, Арча урта мәктәбенә укытучы булып урнашкан. Хәер, ул гаилә турында вакыты җиткәч сүз булыр әле. Хәзер тагы Троицки хәлләренә кайтыйк. Әйе, без әтинең яңа эшенә дә, үзебезнең яңа халәткә дә, хәтта яңа фатирга да тора-бара ияләштек, күнектек. Әни дә күрәсең, барысына да кул селтәп, эчке ризасызлыкларын җиңеп, чып-чын остабикә булып уйный башлады. Ул хәзер сирәк-мирәк булса да намаз да укыштыра. Өйдә мәүләд кичәләре уздыра, кызлардан мәүләд бәетләрен җырлата, вәгазь сөйли. Әнием турында уйлаганда, мин вакытында алдынгы татар яшьләре арасында булган, Тукайларга, Фатих Әмирханнарга мөхлис татар кызының хәзерге халәтенә нинди авыр кичерешләр, каршылыклар аша төшүен ачык күз алдым. Әдәм баласы котылгысыз шартларда барына да ахыр чиктә җайлаша, үзенең рухи тигезлеген таба. Әнием инде зуррагын корбан иткәнне кечерәгенә бармый булмый дия торгач, әкренләп чигенгәндер. Әмма аның башка чарасы бар идеме соң? Ул инде хәзер әтиемә аның барлык уңай һәм тискәре якларын үз итеп күнеккән, тугрылыклы татар хатыны ич ул. Гомумән, әтинең вөҗданы сафлыгы, күндәмлеге, әниемне өзелеп яратуы, йомшак күңелле зыялы булуы, тәрбиялелеге дә билгеле бер роль уйнагандыр дип уйлыйм мин. Без куе сөтле бер ала сыер сатып алдык. Сыерны хәзер әти белән мин карыйм. Аны әти тиешенчә ашата, эчертә, ә чуаркайны көтүдән мин алып кайтам. Бераздан әти сепаратор сатып алды. Аны хуҗаларның рөхсәте белән Шакир абзыйларның аш өйләренә урнаштырдык.
Безгә сөт аертырга күрше-күлән хатыннары йөри башлады. Без шулай яшибез. Әти ап-ак чапан чалмасын киеп мәчеткә йөри, мин Калаякның үзәгендәге татар мәктәбендә укыйм. Юлда очраган мәчет картларын бик тәүфыйклы булып, кулны күкрәккә куеп, «Әссәләмегаләйкем» дип сәләмлим. Өйдә пәйгамбәрләр тарихы укыйм, дәрес әзерлим. Бушагач, нәкъ элеккечә шайтан чабам. Бик еш кинога йөрим. Гомумән, тормыш көйле, үз җае белән бара бирә. 10-нчы бүлек. Минем Мәскәүгә килүемә 6-нчы көн китте. Хәдичә апа да, аның кызлары да минем ни өчен шулай озакка килүемнең сәбәбен төшенәләр кебек. Миңа кайчан китәсең инде дип бер генә сүз әйтмәсәләр дә, сизеп торам. Минем ниндидер җитди эш артыннан йөрүемне төсмерлиләр. Тик мин нәкъ элеккечә иртүк торам да урамнар гизәргә чыгып китәм. Җир эшләре комиссариатына көненә 2 тапкыр сугылам. Иртәнге яктан һәм өйләдән соң. Сөйкемле секретарь апа минем болай йөрүемә һич үпкәләми кебек. Тәгаен без аның белән күңел күзләре аша гына булса да үзара ныклы дуслык урнаштырдык. Ул мине һәр вакыт якты чырай белән каршы ала, миңа елмаеп карый. Аның бизәнгән гүзәл йөзе минем күңелемә тынычлык һәм ышаныч бирә. Ләкин аның ап-ак йөзенә озаклап карарга оялам. Ул миңа матур зәңгәр күзләрен тутырып караса, йөземә кызыллык йөгергәнен тоям, тез буыннарым йомшара башлый һәм мин тизрәк бүлмәдән чыгып китү ягын карыйм. Бүген дә иртәнге якта ул мине гадәттәгечә үз итеп каршы алды. Аннан өстәл тартмасын ачты да: «Сезнең документлар арасында комиссия членнары аңламаган сезнең телдәге бер журнал бар. Сез шундагы материалны тиз генә русчага тәрҗемә итеп китерегез», – диде. Миңа уңайсыз булып китте. Ничек соң мин бу турыда Казанда уйламаганмын. Апа минем документлар арасында тагы бераз казынды да: «Менә бу газетада да сезгә кирәкле нәрсә бар, ахры. Менә бу газетада да сезгә кирәкле нәрсә бар, ахры. Аны да тәрҗемә итәргә кирәк булыр», – дип өстәде. «Юкса алар бит сезнең телне аңламыйлар». «Ярар, тырышырмын», – дип мыгырдандым мин. Әммә уйга калдым. Ничек барып чыгар икән соң бу эш? Эшләмәк кирәк. Хәзер үк кайтам да эшкә керешәм. Бәхеткә каршы өйдә берәү дә юк иде. Кызлар эштә, ә Хәдичә апа кече якта кайнаша. Мин «Фән һәм дин» журналын һәм газетны өстәлгә ачып салдым да кулыма кәгазь, карандаш алдым. Тәрҗемә ителергә тиешле нәрсәләр әтиемнең журналдагы «Соңга калган бер тавыш» исемле мәкаләсе һәм күп тиражлы «Вахитовчы» газетасындагы минем повестьтан өзек. Анда фатирга урнашканда миңа ярдәм иткән рәсемем дә бар. Мин ашкынып эшкә керештем. Тик тәрҗемәмнең беренче юлларында ук сөрлегә башлавымны тойдым. Җөмләләр ямьсез, ятышсыз, хәтта мәгънәсез килеп чыгалар. Ирексездән тукталып уйга калам. Гаҗәп бер эш икән бу, бер телдән икенче телгә күчерү. Мин үземне азмы-күпме рус телен беләм дип уйлап йөрүчеләрдән идем. Янәсе, 4нче класстан алып рус мәктәбендә укыдым. Заводта рус арасында эшләдем. Инде килеп, миңа 1 ел буе рус гаиләсендә һәр көн русча сөйләшеп яшәргә туры килде. Инде русча матур әдәбиятны укыганны әйткән дә юк. Шулай да тел белүем чамалы икәнлә баса. Ләкин мин бирешмим. Барлык көчемне җигеп, татарчадан русчага күчерә бирәм. Әйдә, ямьсез чыкса чыксын, тик аңларга теләгән кешегә аңлашылырлык кына булсын. Мин әтиемнең мәкаләсен тәрҗемә итәм, ә үземнең повестьтан өзекне бөтенләй күчермәскә булдым. Ул повестьның документ буларак әһәмияте минеке булуында гына ич. Ә минеке икәнлеген исбатлау өчен минем рәсем дә бик җиткән.
Мин шулай фикер йөрттем. Төштән соң гына эшемне бетереп, язганнарымны яңадан укырга керештем. Я Хода, бу бит бернинди киртәгә сыймый торган кәлҗимә булып чыккан. Мин бөтенләй кара хәсрәткә баттым. Бармый болай. Тәрҗемәне рус әдәби телен шәп белүче кешегә күрсәтеп төзәттерми мөмкин түгел. Әти үзенең мәкаләсендә ничек мулла булып китүе һәм нинди сәбәпләр аркасында соңыннан бу эшен ташлавын яза. Мин бу турыда язылган мәкаләне кемгә генә биреп төзәттерсәм, үземә зыян китермим икән дип уйлыйм. Шундук уйларым мине ерак Троицкига алып китәләр. Троицки, мин аны туган шәһәрем дип беләм. Аннан бик еракта туган булсам да, мин бары шул шәһәрне генә беләм. Сабыйлык елларымнан бирле бары аны гына хәтерлим. Троицки. Синең турыда уйлаган сайын, синең кымлы урамнарың, эссе җәйләрең, дулап котырып ага торган ташуларың, зәмхәрир суыкларың белән истә калган кышларың күз алдына килеп баса. Троицки исемен ишетү белән аның тирә-юне, Урал тауының шәһәр читендә калкып торган таш кыялары, шәһәр артыннан ук шул кыяларга ышыкланган иркен далалары һәм җил уңаена чайкалган чиксез кылган дәрьялары күз алдыма килә. Шәһәрнең кыл уртасыннан югарыда әйтелгәнчә Увелька ага, ә көньяк чигендә җәйрәп Уй елгасы ята. Бабай тавы дип аталган таш кыялар турысында шәһәр читендә Уй үзенең сеңлесе Увелька белән кушыла. Тырпаеп торган текә таш диварлар арасындагы елгалар кушылган урын без малай шалайның яраткан җире. Анда ниндидер серлелек, тирәнлек. Анда бугырланып, дулап таш ярлар арасында аккан елгага кыя өстенә менеп бик озак карап торырга була. Күңелдә ул шашкын хисләр уята. Табигатьнең искиткеч көчләргә ия булуы сокландыра. Уй шушы урында сеңлесе Увельканы җитәкләп Тобол елгасына таба ашыга. Ә уйның көньяк ярыннан кылганлы казак далалары башланып китә. Анда мин әйткән дала ята. Анда тургайлар җыры, киек кышлар җыены. Без һәр җәйдә казакка чыгабыз. Ягъни җәен ял итеп яту өчен берәр бай казактан ак тирмә кордырабыз. Хуҗадан кымыз, сөт, ит сатып алабыз. Шулай җәйне иркен сахрада, Тукай әйткәнчә, икмәккә ягып ашарлык шифалы саф һава сулап ял итәбез. Әммә болай гына казак даласының бөтен гүзәллеген күреп булмый икән әле. Мин моны әтием белән Убаган буйларында сәяхәт кылганда аңладым. Дөрес, бу дала гизүнең сәбәпчесе без булмадык дип уйлыйм мин. Әтиемнең олы абыйсы Габдрахман абзыйларга ул җәйне Казаннан Фатыйха апаның кече улы Якуб Аитов кунакка килгән иде. Бу ифрат чибәр, 17-18 яшьләрендәге кунак егетенә абзыйның улы, җиткән егет Рәүф абый казак далаларын күрсәтергә булган. Ләкин бу ике егеткә генә ат ышанып, аларның үзләрен генә ничә йөз чакрымга җибәреп буламы соң? Аннан соң алар янында абруйлы бер олы кешенең булуы сәяхәтне җиңеләйтәчәк кенә бит әле. Шулай уйланган булырга тиеш. Нәтиҗәдә Рәүф үзләре белән юлга чыгарга әтине дә чакыра. Әти исә мине дә алып баруны шарт итеп куя. Һәм без җәйге матур көннәрнең берсендә абзыйларның бурлы айгырын җигеп Уй елгасы аръягына көньяк-көнчыгышка таба юл тоттык. Юл күренешләрен һич онытасым юк. Безнең ат 3 тирән эз булып уелган такыр, тигез дала юлыннан юырта. Тирә-якта да, юлда да, ат тыягы һәм тәгәрмәч тимәгән урыннарда биек булып үлән үскән. Җәйнең иң матур чагы. Безне үзлексез сайраган тургайлар җыры озата бара. Уңда да, сулда да очсыз-кырыйсыз дала. Дала ул бер төрле күренешләрдән генә тормый. Юлда безгә калку курганнар да очрый. Монда камышлы ярлар белән капланган түгәрәк күлләр дә күренгәли. Ә ул күлләрдә чиксез күп киек кышлар кайнаша. Үрдәкләр, казлар, торналар. Мондый күлләр турысыннан узганда егетләр арбадан дәррәү төшәләр. Тиз генә ау мылтыкларын алып күлгә таба йөгерәләр. Аларның йөзләрендә, күзләрендә сунарчы кымарлыгы. Без атны туктатып аучыларны күзәтәбез. Әти арбаның уң ягында дилбегә тоткан,
Мин исә аның янында зур төенчек кочаклап утырам. Әтинең йөзендә ирониялы елмаю. Ул егетләрнең берни дә кыйрата алмавын алдан ук белә. Менә ничә тапкыр инде шулай алар өтәләнеп йөктән мылтыкларын тартып алдылар. Менә ничә тапкыр инде бик җитди кыяфәттә киек кышларга таба йөгерделәр. Ләкин аларның бары ату тавышлары гына даланы яңгыратып алды. Шуның белән вәссәлам. Андый вакытта үрдәкләр фырылдап күккә күтәрелә. Торналар, казлар әллә ни арада юкка чыга. Безнең аучылар исә мескен бер кыяфәттә арбага кире кайталар. Әти алардан көлә. Куегыз юкны, булмаган эш белән вакыт уздырмагыз ди. Без тагы юлыбызны дәвам иттерәбез. Юлда безгә симез дүдәкләр очрый. Алар далада утлап, җим чүпләп йөриләр. Бик матур, горур кошлар ул дүдәкләр. Аларны казаклар атта куып, чукмар белән бәреп егалар. Чөнки бу дала кошлары авыр гәүдәләрен күтәреп очканчы байтак араны йөгереп барырга, канат кыздырырга тиеш булалар. Без аларның көтүләре белән гамьсез рәвештә йөрүләренә сокланып узабыз. Ә тургайлар һавада асланган килеш һаман безне җырлап озаталар. Аларның сайравы күңелгә рәхәтлек бирә. Рухны күтәрә, бөтен тирә-юньгә бәйрәм тантанасы кертә. Бер тапкыр без кинәт япан далада диңгездәй зур бер күл күрдек. Ләкин ул күлгә барып җитә алмадык. Юкса ул буй җитәрлек якын булып күренде үзе. Мираж дип аңлатты әти. Шулай далада һич көтмәгәндә хәтта гүзәл шәһәрләр дә юлчылар алдында пәйда була икән. Моның ни сәбәптән шулай булганлыгын Якуб абый бик тәфсилләп аңлатты. Ул тирән белемле, күп укыган егет иде. Хәтеремдә, ул үзенең немец телен белгәнлеген исбатлап, немецчә яттан шигырьләр дә сөйләп күрсәтте. Барачак урыныбызга бер көндә генә барып җитә алмадык. 2 тапкыр казак җәйләвендә кунып ял иттек. Атны да ял иттердек. Хәтердә, кайсы гына җәйләүгә якынлашмыйк, безне нәзек, озынча, үзләре бозау хәтле бүре аулый торган бурзайлар хау-хаулап каршы ала иде. Алар бик көчле, бик зур, хәтта арбага сикерәләр. Кешене өстерәп төшерергә дә күп сорамаслар. Әммә шундук этләр артыннан таягын тоткан казак ялчысы килеп җитә. Ул безне үзгәләп ташларга әзер торган этләрдән аралый, каты кычкырып бурзайларны куып җибәрә. Үзе ат башы янында йөгерә атлый безне ак тирмә артына кадәр озата бара. Ә ак тирмәдә хуҗа, ут агасы җәйләүнең иң олы бае. Кунарга тукталу белән бездән ат кайгысы китә. Аны бик әйбәт караячаклар, ашатачаклар, вакыты җиткәч эчертәчәкләр. Без тирмәгә керәбез, мал җан аманлыгын белешкәннән соң утырып озаклап дуга кылабыз. Ул арада кулларны юып паклану өчен комган белән ләгән дә килеп җитә. Аны бер кешедән икенче кешегә күчереп йөртәләр. Идәндәге келәмгә ашъяулык җәелә, сап-сары агач аяклар килә, зур агач табакка саба дип аталган ысланган күн капчыктан кымыз кыйыла, искәтергә бавырсак сибелә. Монысы юлдан килгән шәпкә, кымыздан дәм алу. Утырган урыннарыбыз тагы да җайлырак, тагы да йомшаграк булсын өчен һәрберебез янына мендәр куела. Теләсәң аның өстенә аяк бөкләп утырырга да була, теләсәң янтаеп тор, ихтыярың, әйтәвер, казакча әйткәндә. Табында сүзне башлыча ут агасы алып бара. Казак халкы сүзгә оста. Ут агасы ашыкмыйча гына күргән-белгәннәрен, ишеткәннәрен хикәя кыла. Сүзгә башкалар да кушылгалый, өсти, хуҗаны куәтлей, хуплый, ләкин чамасын белеп кенә, мәҗлеснең игътибарын ут агасыннан артыграк җәлеп итмәү шарты белән генә, мән белеп кенә. Инде менә караңгы төшә башлады. Ләкин әле һаман сүз бетми. Ә тирмә каршысында 3 аякка утыртылган зур чуен казанда күптән инде ит пешә. Мин беләм, без килеп төшү белән сарык суелды. Хәзер инде ул казанда. Тирмә эчендә асылмалы лампа яндырыла. Караңгы төшкәндә җәйләү тирәсенә мал-туар тупланган була инде. Колакка ат пышкырган, ат кешнәгән, үгез мөгерәгән, я сарыкларның ках-ках йөткергән тавышлары ишетелеп китә. Соң инде хәзер төнлек ябылган, ишекнең киез каплагычы да төшерелгән. Тик олылар кымыз белән юанып табын янында гәп коралар.
Ниләр турында шундый озак сүз дәвам итә, ул кадәресе минем өчен кызык түгел. Олыларның ниләр белән кызыксынуы миңа бик аңлашылмый, чөнки бик ашыйсым килә, ә ит пешми дә пешми. Ниһаять, менә ул олы-олы калҗалар иелгән зур калай табакны табын уртасына кертеп куялар. Хуҗа ашыкмыйча гына чалбар кесәсеннән үткен пәкесен чыгара, аның ни дәрәҗәдә үткен булуын белү өчен баш бармагы белән йөзен капшый. Аннан ачылган учына пәке йөзен бер-ике тапкыр ышкып ала да, табакны үзенә таба тартып, пысмылласын әйткәннән соң ит турарга керешә. Башта иң өстә яткан сарык башы эшкәртелә. Башның уң колагын төбеннән кисеп, ут агасы миңа тоттыра. Аннан башның итле урыннарын турап, аны шәп-шәрә ак сөяккә калдыра да, ит калҗаларын эшкәртә башлый. Ит турый белү ул үзенә күрә бер сәнгать. Аны һәркем булдыра алмый. Монда һич шиксез син анатомияны белергә тиеш. Чөнки кечкенә генә пычак белән сөякле ит кисәкләрен матур да, тигез дә итеп тиз турап кара әле. Әйе, табактагы пар бөркеп торган тәмле ит калҗалары артканнан арта бара. Хуҗа бу минутта иткә кызыгып текәлгән кешеләрне дә исеннән чыгармый. Ит тураган арада майлырак калҗаларны учына сала да, берәм-берәм мәртәбәлерәк кунакны дәшеп сыгындыра. Сыгындыру инде ул уч тулы итне кунакның авызына салу, ә тегесенең җылы итне чәйнәми-нитми йотып җибәрү дигән сүз. Табындагы ит ашалып беткәч, калган сөяк санакны хуҗа берәм-берәм исемен атап ишек янында тезләнеп, я чүгәләп утырган ялчы көтүчеләргә, фәкыйрь туган-тумачаларына ыргыта башлый. Бу эштә башкарылгач, табынга агач аякларда өреле-тәмле шулпа килә. Ул шулпаны йөретеп эчәсең, ягъни бер-ике чөмергәч, агач аякны күршеңә бирәсең. Инде корсаклар тулган, карын тук, мине хәзер тәкатьсез рәвештә йокы баса башлый. Башымны әтиемнең тезенә куеп йокларга чамалыйм. Әммә көтмәгәндә бик еракта бүре улаганы ишетелә. Йырткыч нәзек тавыш белән елагандай башын күккә күтәреп улый икән. Бу тавыш кешедә дә, терлектә дә үлем дәһшәте уята. Мөгезле эре терлек үкрә, гасабиланып алгы аягы белән җир тырный башлый, атлар пышкыра, сарыклар тетрәнеп бер-берсенә йылыша, бөтен җәйләү хәрәкәткә килә. Мондый чакта Рәүф абый белән Якуб абый сикереп урыннарыннан торалар да, мылтыкларын алып тирмәдән чыгып китәләр. Бераздан аларның бер-бер артлы күккә төзәп мылтыктан атканнары ишетелә. Бу тавыштан мал куркып тайпыла, ләкин аның каравы бүре тына, аның җан ишеткеч улавы артык ишетелми башлый. Күрәсең, мылтыкның нәрсә икәнен әйбәт белә йырткыч. Хәер, казакта бүрене мылтыктан атып ауламыйлар. Сөйләүләренә караганда, аны атта куып җитеп, кистән белән бәреп үтерәләр. Моны елгаларда боз каткач эшлиләр. Тайгак бозда бүре артык җитез кылана алмый, ә дагалы атларда аны куып җитү берни дә түгел икән. Без тагы юлда. Безне тагы иксез-чиксез дала, тургайлар җыры, ерак-еракларда күренгән казак җәйләүләре һәм чалт аяз күк йөзе озатып бара. Менә ниһаять без 3 кич кунып 4-нчегә киткәндә барасы урыныбызга җиттек. Бу Вәли хаҗиның җәйләве. Вәли хаҗиларга дип атап баруыбызның берәр сәбәбе булгандыр. Ихтимал, бу бай казак Габдрахман абзыйларда булып, аны кунакка чакырып киткәндер. Хәзер аның шулай булуын юрап кына әйтә алам, чөнки бу казак далаларының иң ерак төбәгенә тик тымалдан гына әтиләр бармаган булырлар иде. Вәли хаҗи әйткәнемчә, бик бай казак. Сөйләүләреннән хәтерлим, байның җылкы малыгына да 500 баштан артык. Бу атлар арасында нинди генә төстәгеләре юк. Троицкий мал туарга никадәр генә бай булмасын, аның базарларыннан нинди генә мал килмәсен, минем моңарчы бу кадәр күп төстәге атларны күргәнем юк иде. Вәли хаҗи атлары арасында нәкъ юлбарыс төсендәгеләр, каплан төстәгеләре, алтын сарылары, ап-пак яллы җирәннәре дә бар иде. Инде мин күп күргән, бурлы, кара туры, алмачуар төстәге атлар турында әйткән дә юк. Вәли хаҗи дөм сукыр, симез, шадыра бер карт булып чыкты. Ләкин сукыр булуына карамастан,
Олыларның әйтүенә караганда, ул барысына да баш булып, зур хуҗалыгы белән үзе идарә итеп, барысын да исәпләп һәм исендә тотып, күзлеләрдән күбрәк күреп гомер сөрә икән. Ул Троицки кунакларына үзенең хаҗга ничек баруын, юлда күргән кызыклы маҗараларын сөйләде. Хәзер инде ул сөйләгәннәрнең барысы да истә калмаган. Шулай да хаҗ юлындагы кеше талаучы бандитлар турында сөйләве әле дә исемдә. Без Вәли хаҗиларда атнага якын кунак булдык. Мин, Рәүф һәм Якуб абыйларга ияреп, берничә тапкыр якындагы күлгә ауга баруымны хәтерлим. Ләкин берәр кош атып кайтканлыкны анык кына әйтә алмыйм. Өйгә кайтып китәр көнне, хуҗаның фәрманы буенча, без кунак булган тирмәнең каршысына ук бер йөнтәс колын алып килделәр. Бу ярым кыргый ат малаен әле генә өердән аерып, корык белән тотканнар икән. Әтиемне дә, мине дә шул колын янына чакырып чыгардылар. Сукыр бай үзе дә чыкты һәм миңа колынның колагын тешләргә кушты. Күзләрен алартып, алгы аягы белән үк мине тибеп очыртырга күп сорамаячак колынга якынлашырга кыймыйча, сорау белән әтиемә текәлдем. «Тешлә, улым», – диде әти. «Бу колынны Вәли хаҗи сиңа бүләк итә». Мин әле ул чакны бу кыргый кара туры айгырчык белән киләчәктә нинди маҗаралар кичерәчәгемне күз алдыма да китерә алмый идем. Унберенче бүлек. Башта ансат кына тоелган тәрҗемә миңа бик кыйммәткә төште. Мин башта аны төзәтергә кеше таба алмыйча иза чиктем. Хикмәт шунда, ул кеше ике телне дә бик яхшы белергә тиеш бит әле. Төп нөсхәгә карап төзәтмәгәндә тәрҗемәнең бөтенләй кире мәгънә алуы да ихтимал. Андый ике телне белүче кеше эзли торгач табылды булса кирәк. Әсәдуллаев йорты дип аталган атаклы таш бинадагы татар китапханәсенең хезмәткәре кайчандыр миңа фатир табуда да киңәшләре белән ярдәм иткән бөкрерәк абзый бер адрес бирде. Мин хәзер шуны эзли киттем. Артык еракта яшәми икән. Тапкан кешем чәчләре агара башлаган бик җитди, интеллигент кыяфәтле, сөйләшкәндә рус сүзләрен мул кыстырып җибәрә торган бер абзый икән. Ул мине сабыр гына тыңлады һәм шатлыгыма каршы үтенечемне кире какмады. Шундук журналга карап, мин язганнарны төзәтә башлады. Бик күп еллар узгач, минем «Ике буйдак» исемле романымны русчага үзе сайлап тәрҗемә иткән, Мәскәүдә бастырган кеше шул зыялы агайның кызы Разыя ханым Фәйзева булыр дип кем уйлаган ул вакыт? Әйе, төп вакыйгага кайтыйк. Эш беткәч, мин абзыйга рәхмәтләр әйтеп, кулъязманы акка күчерү өчен тизрәк Хәдичә апаларга йөгердем. Әле эш аны акка күчерү белән генә бетми бит. Чөнки тәрҗемә иткән абзый, бу тәрҗемә нотариус тарафыннан расланмаса, документ булып исәпләнмәс диде. Бәхеткә каршы, нотариаль конторада гарәп хәрефендә язылган күчермәләрне раслап утыручы, борын очына Чехов күзлеге элгән, ап-пак чәчле кеше безнең тәрҗемәгә катып әйләнмәде. Аның гарәп телен белсә дә, татарча бер авыз сүз дә белмәвен мин шундук аңлап алдым. Җитмәсә әле ул сүзлекләр белән генә эшли ала икән үзе. Кайда төп текстта бу сүз дип сорый ул. Мин күрсәтәм. Күзлекле ашык-пышык сүзлеген актарырга керешә. Тагы сорый, мин тагы күрсәтәм. Без шулай бу нотариус белән байтак борча чүпләп утырдык. Ниһаять эш бетте. Мин тәрҗемәне журнал битләре арасына кыстырып, Чибәр апага илттем. Һәм тагы зарыгып көтү, өмет, ышаныч белән тулы сәгатьләр башланды. Мин өйдә утырырга уңайсызланып, урамга чыгып китәм. Янәсе эш бар.
Аяклар талганчы йөрим, тәмам хәлдән тайгач, берәр скверга я бакчага кереп, эскәмиягә түнәм. Баштан төрлесе уза. Хәтирәләр үзләреннән-үзләре яңара башлый. Минем күз алдыма тагын узган көннәр, төрле вакыйгалар килеп баса. Лотфи җизни һәм аның ишле гаиләсе искә төшә. Алар бәхет эзләп Троицкига 24нче елны килделәр. Моңарчы Тоболда яшәгәннәр. Лотфи Җәүһәров әнигә, димәк миңа да инде, җизни тиешле. Чөнки аның үлгән хатыны әниемнең бик сөекле бер туган апасы Фатих Әмирхан хөрмәт иткән Бәдреҗихан иде. Җизнинең балалары барысы да әниемнең апасыннан, Бәдреҗихан ападан. Күрәсең, шуңадыр, әни ул ятимнәрне ифрат якын күрә, аларга булдыра алган барлык яхшылыкны күрсәтергә тырыша. Балаларның олысы Нәкыйб исемле. Ул 14 яшьләрендә. Сөрмәле зәңгәр күзле, яшенә караганда кечерәк буйлы, бик уңган һәм акыллы. Ул миңа аерата әйбәт мөнәсәбәттә. Чит малайлар бәйләнә башласа, беренче булып ул ташлана. Шәп сугыша, тегеләрне икенче бәйләнмәслек хәлгә куя. Кечерәк булса да бик батыр. Троицкига килеп урнашу белән тиз арада бөтен урам малаен үз кулына алды. Нәкыйб абый өстәвенә бик юмарт та. Безнең ул чактагы иң күңелле шөгылебез папирос тартмалары җыю. Ул заманда нинди генә тартмаларда чыгарылмый иде папирос. Алтын путалылар дисеңме? Кәгазе кәрниз кебек үрелгән рәвештәгеләреме? Матур буяулы сүрәтләр төшерелгәне дисеңме? Ул беләк буе озыннары дисеңме? Искиткеч. Малайлар шундый тартмалар җыеп, үзләренә күрә бер коллекция ясыйлар. Папирос тартмасына барыбыздан да байрагыбыз Нәкыйб абый. Көннәрдән бер көнне минем бик фәкыйрь коллекциямны карагач, ул әз генә дә икеләнмәстән, мин тагын җыярмын әле дип, үзенең зур фанер шырпы тартмасы тулы искиткеч байлыгын бүләк итте. Шундый юмарт һәм туган җанлы кеше иде ул минем туганнан-туган абыем. Фәрит Лотфи җизнинең икенче улы. Минем белән яшьтәш малай. Тупасрак кыяфәтле, калын иренле, әз генә дә абыйсына охшамаган. Үзе салмагырак, ифрат бер катлы. Аның тагын күзгә ташланган ягы тел катылыгы. Әгәр туганнарының теле күп вакытлар читтә йөрү аркасында шактый татарчалашкан булса, моның әз генә дә үзгәрмәгән туган авылы Каргалыдагы килеш калган. Ул әнине дә мишәрчәләтеп Заутуна апа ди. Җитмәсә, авылча бик каты кычкырып сөйләшә. Фәрит белән Нәкыйб абый арасында тагын Ләлә апа бар әле. Ул кыйган да куйган нәкъ Лотфи җизни. Шундый ук яшькелт сары күзле, шундый ук усаллык, чаялык, хәйләкәрлек аңарда. Бу гаиләдә иң кечкенә бала Ханна. Әнием аның турында нәкъ Бәдреҗихан апам инде дия торган иде. Искиткеч матур, моңлы зәңгәр күз, чалымнар дөрес, озынча йөз, шәфкатьлелек, мөлаемлылыктан торган табигать. Җитмәсә, бик матур һәм моңлы итеп җырлый. Лотфи җизни үзе халыкта эт каешы дип атала торган кешеләрдән. Дуамал, саран, ләкин эшләсә кулында ут уйната ала торган булдыклы кеше. Алар Троицкига күчеп килү белән шәһәр уртасыннан фатир табып, шунда урнаштылар. Лотфи җизни базар тирәсендә әвеш-тәвеш китереп көн күрә башлады. Әммә ни генә булса да, Лотфи җизни минем хәтердә уңай кеше булып сакланмый. Күрәсең, юкка гына аны күрү белән әдип Фатих Әмирхан Бәдри әрәм булган икән моңа чыгып димәгәндер. Лотфи җизнинең рәхимсезлеген, залимлеген шуннан да күреп була иде. Ул үзенең хәзерге яшь хатынын, гүзәлләрнең гүзәле Әминә апаны бераз сүлпәнрәклеге өчен балалар алдында ук сыер, җебегән, мөҗин дип хурлый иде. Ә бер вакыт Нәкыйб абый белән шахмат уйнап утыргач, бу ачудан Нәкыйб абыйны каеш белән кыйнады. Янәсе, ничек син оялмыйча үз әтиеңне хурлыкка калдырасың? Аның саранлыгын да яхшы беләм. Гадәттә, өйдә рәтләп ашамый торган нәзберек малай мин. Аларга баргач, ишле бала арасында ярыша-ярыша ашый идем. Хәтеремдә, шулай бер вакыт
Аларда идәнгә утырып чәй эчәбез. Табын уртасында тәлинкәгә өеп күмәч телемнәре салынган. Троицкида арыш икмәге юк. Әнинең арыш ипиен сагынып Казаннан китерткәнен хәтерлим. Мин башкалардан калышмыйм. Хәтта арттырыбрак та җибәрәм ахры. Икмәкне ашыйм да ашыйм. Бер телемне эре-эре кабып йотам, тагын икенчесенә үреләм, анысын да кымсызланып ашыйм. Инде өченче телемгә үрелим дигәндә, күзем Лотфый җизнигә төшә. Аның күзләрендә миңа карата ерткыч нәфрәте, ул дулап китмәс өчен барлык ихтыяр көчен җыйган, миңа ашардай булып карый. Ниһаять, ул түзми, ачуыннан буылып: «Атилләнем, эшең авырта бит инде хәзер», – ди. Тик мин аларга барыбер бик еш барам. Без көне буе ишек алдында уйныйбыз. Идәненә киез җәелгән кечкенә бүлмәгә кереп әкият сөйләшәбез. Кайчак талашу дәрәҗәсенә җитеп бәхәсләшәбез. Әле дә хәтеремдә бер бәхәснең темасы «Арыслан көчлерәкме, фильме» иде. Без шул кадәр нык кызып бәхәсләштек, бәхәснең азагы үртәшү, бер-беребезне хурлау, хәтта физик кимчелекләребезне әйтеп көлү белән бетте. Ә кем көчлерәк? Бу мәсьәлә хәл кылынмады. Лотфый җизниләрнең фатиры Марс тирәсендә иде. Марс дигәнем кинотеатр. Троицкиның ул вакыттагы бердән-бер кинотеатры. Аның каршында гына шәһәр бакчасы. Без анда бик еш керәбез. Бакчага гадәттә койма астыннан кемнәр тарафыннандыр ясалган тишек аша керәбез. Билет алып тору юк. Без анда әлеге дә баягы папирос тартмалары җыябыз. Бик матурлары очраса, конфет кәгазьләре дә ярап куя. Кичләрен акча булганда Марска керәбез. Безнең урыннар билгеле инде, алгы рәтләрдә. Анда берничә озын артсыз эскәмия куела. Без шунда менеп кунаклыйбыз. Әйтергә кирәк, кинода сәер бер тәртип яши иде. Фойега җыелган тамашачыларны сеанс башланыр алдыннан залга кертәләр дә, халык урнашкач билет тикшерә башлыйлар. Кыюрак малайлар мондый тәртиптән файдаланып, билет алмыйча алдан ук залга керә дә эскәмия астына яшеренә. Ул тикшерүче узгач кына яткан урыныннан калка, иптәшләре арасына тыгызланып кереп урнаша. Мин андый эшкә барырга әлбәттә батырчылык итә алмыйм, чөнки әнием сорасам билетлык 10 тиен бирми калмый. Лотфый җизнинең балалары ятимлек һәм фәкыйрьлек аркасында әрсез булып үстеләр. Әтиләре иртә таңнан базарга чыгып китә, Әминә апа аш-су әзерләү, өй җыештыру белән мәшгуль, ә балалар үз иркендә. Хәер, Нәкыйп абыйның да, Фәритнең дә муеннарына тартма асып, папирос, шырпы сатканнары, кайчак капчык күтәреп, көнбагыш ырлыгы белән кәсеп иткәннәре хәтердә. Ләкин бу эш даими рәвештә түгел иде. Ятимнәр үлгән әниләрен сагынып яшәделәр. Чыннан да, әниемнең истәлекләренә караганда, ул Бәдерҗихан апа бик мөлаем, ягымлы хатын булган. Алай гына да түгел, заманасының алдынгы хатын-кызларыннан саналган. Аны әдип Фатих Әмирхан ифрат хөрмәт иткән. Уемча, әнигә мәгърифәткә ашкынуда, әдәбиятка мәхәббәт тудыруда аның йогынтысы аз булмаган. Әниемнең сөекле апасы турында сүз алдарак булыр әле. Хәзер мин Лотфый җизниләрнең язмышы турында сөйләп, бу теманы шуның белән очламакчы булам. Лотфый җизни Троицкида шулай вак сәүдә, маклерлык белән шөгыльләнеп, күбрәк очракта алдап, азрак алданып, әммә шулай да көч-хәл белән генә очын-очка ялгап яши дә, соңыннан 26нчы елны бөтен гаиләсе белән үзенең туган авылы булган Чистай Каргалысына кайтып, муллалык эшенә керешә. Алдан ук чакыру алгандыр дип уйлыйм. Ихтимал, Каргалыдагы берәр мәчетнең имамы вафат булгандыр. Шулай итеп, Лотфый җизнинең вак бизнесменлык карьерасы бетә, ул мөхтәбәр муллага әверелә. Ләкин бу дәрәҗә дә аңа озакка бирелмәгән була. Коллективлашу, сыйнфый көрәшнең апогей чоры башлана. Лотфый җизни гаиләсе Раскулачеваниягә эләгә. Үзе качып котыла, ләкин гаиләсен, Әминә апаны күкрәк баласы Гауваз белән, Нәкыйп абыйны, Ләлә апаны, Фәрит белән Ханнанны сөрелүчеләр белән берлектә бер зур баржага утырталар да Кама буйлап Пермь ягына алып китәләр.
Безгә азыкны 3 көнлек кенә алырга кушканнар иде, дип сөйләячәк миңа соңыннан Ләлә апа. Тик безнең баржаны тартып барган кечкенә буксир без төшәсе ярга тукталганчы 3 көн генә бармады. Безнең ашарыбызга бетте. Без, балалар, баржа буйлап хәер эстәргә мәҗбүр булдык. Ләкин тоткынлыктагы кешеләрнең хәерчегә бирерлек нинди артык ризыгы булсын. Шулай итеп, бу ярдәмчесез 6 кеше ачлыктан тәмам бетерешеп, көчкә Перимга барып егыла. Аннан товар поездларында Себер тайгасына кадәр озын-озак газаплы юл башлана. Боларны поезддан төшкәч тезеп урманга алып китәләр. Тимер чыбык белән камалган бер мәйданга кертеп, шунда урнашырга кушалар. Халык җир казып куышлар әзерләргә керешә, бараклар сала башлый, урман кисә, такта яра. Ниһаять, кешеләр түбә асларына урнашкач, читкә озату өчен урман кисү эшенә керешәләр. Ләлә апа болай сөйли: кыш кергәндә без барак һәм землянкаларда идек инде. Урман кисәбез, әкренләп мондагы тормышка күнегәбез. Инде язмыштан узмыш юк дип булганына риза булып яшибез. Шул чакны мин комендантның үземә күзе төшкәнлеген аңладым. Бераздан бу миңа кул сузудан да тартынмый башлады. Минем мондый хурлыкка түзәр тәкатем калмады. Ничек кенә булса да лагердан качарга булдым. Бу хәтәр эшкә без иптәш кызым белән бик нык әзерләндек. Чаңгылар булдырдык, ризык хәстәрләдек. Шуннан көннәр бераз җылына төшкәч, бер караңгы төндә качтык. Лагерь территориясе читтә, тайгада булганга күрә сакланмый иде. Күрәсең, моннан качу мөмкин эш түгел дип уйлаганнардыр. Тирә-юньдәге иң якын авылга 90 километр. Без барасы юлыбызны баштан ук аныклап, билгеләп куйган идек. 90 километр дип тормадык, шул авылга киттек. Һәр көн аяктан егылганчы бардык, төннәрен кар эскертләренә күмелеп йокладык. Арттан килүче булмады. Шулай итеп без мең бәлә белән үзебез билгеләгән татар авылын эзләп таптык. Бәхеткә каршы, ул авыл кешеләре өчен качаклар каршылау, аларны туган якларына озату яңа эш түгел икән. Беренче барып егылган өйдә үк безне җылыттылар, ашаттылар, эчерттеләр, хәтта күрше-күләннән җыеп юлга акча да юнәттеләр. Кеше мәрхәмәтле, акны карадан, гадел эшне гаделсезлектән аера белә. Шуннан Ләлә апа туп-туры үзенең әтисе ягындагы туганнары яшәгән Урта Азия якларына барып чыга. Җизнәсе аңа документ рәтләп бирә. Шулай ул бер казак студентына кияүгә чыгып, мөхерсезләр сафына баса һәм медицина институтына кереп аны тәмамлап чыга. Ләлә апаның калган туганнары да шулай берәм-берәм лагердан качалар. Тик үги әниләре Әминә апа гына юлда авырып егыла һәм туган үскән якларына кайтып җитә алмыйча вафат булып кала. Инде Лотфи Жизнинең Ләлә ападан башка балаларының киләчәк язмышына килгәндә, алар да әкренләп тормышта үзләренә урын табалар. Нәкыйп абый вуз бетереп инженер була, Хәннә экономика факультетын тәмамлый, Фәрит бухгалтер булып китә. Әминә апаның үз баласы Гавваз да медицина факультетын тәмамлап врач була. Менә шундый минем ятимлектә үскән туганнан туган кардәшләремнең язмышы. Лотфи Жизнигә килгәндә, ул Урал заводларының берсендә эшләп, соңыннан Үзбәкстанда якыннары кулында гүр иясе була. Минем алдарак Бәдриҗихан апа турында тулырак сөйләргә вәгъдәм бар иде. Уйлавымча, бу эшне башкарганга кадәр әниемнең яшьлек елларында искә төшерергә кирәктер. Чөнки әниемнең балалык еллары Бәдриҗихан апа белән бергә бер ояда, бер мөхиттә уза. Әни минем өчен генә дип язган истәлегенә үзенең 1893 елның 18 августында фәкыйрь генә вак һөнәрче гаиләсендә тууын яза. Аның әтисе, минем Хәйдәр бабам, вакытында мәдрәсәдә укыган, шактый белемле булуына карамастан, кул хезмәте белән яшәүне артык күрә. Гөләмәдән аерылып, тормышын үз кул көче белән уздыра башлый. Аның куллары һәр эшкә ятышлы була. Шулай да күбрәк пыяла кую белән шөгыльләнә. Шуңа күрә аны пыялачы Хәйдәр дип йөртәләр. Ул көзге дә коя белгән, мич тә чыгарган. Кызганычка каршы, бабай бик яшьли үлеп китә. Минем дәвәнием кулында 5 ятим бала кала. Аларның иң олысы Шакир
Әтисе үлгәндә 14-15-тә, иң кечесе әнием 6 яшьтә генә булгандыр. Хәйдәр бабай вафат булганнан соң, дәү әни мохтаҗлыкны җиңеләйтү өчен кул арасына керердәй балаларын югарыда әйтелгәнчә туганнарына озатырга тырышкан. Әниемнең олы апасы Рабига апаны бер бай туганына асраулыкка бирә. Инде әйтелеп узганча, Шакир абыйны 12 яшьлек энесе Габдрахман белән малайлыкка Кизилга озата. Дәү әнинең кулында хәзер кече кызлары Бәдерҗихан белән әнием Зәйтүнә кала. Уникенче бүлек. Әниемнең Бәдерҗихан апасын һәр вакыт сагынып искә алуын мин бик яхшы хәтерлим. Әниемнең сөйләүләреннән аның кече апасы ифрат ягымлы, акыллы, тотнаклы һәм искиткеч уңган бер кыз булып минем күз алдыма килеп баса. Берсе 10 яшьлек, икенчесе 6 яшьлек кыз туганнар ятим калгач, һаман бергә, олысы кечесен карап, кечесе олысын хөрмәт итеп, апасының сүзен тыңлап бергә үсәләр. Әнием истәлекләрендә үзләренең тормыш шартларын болай яза. Минем туганый таш мәчеткә каршырак, Зариф Бадамшиннарның ишегалды түрендәге капкага таба 3 тәрәзә караган. Тәбәнәк булса да бик калын бүрәнәләрдән салынган бер өй иде. Мин белгәндә, залда түр буена сәке ясалган. Аның өстендә 2 сандык, сандыклар өстенә түшәк, юрган куелган. Идәндә җиз самавыр. Ишек катындагы бүлмәдә шактый биек, әтинең замазка баса торган сәкесе. Без аны әти сәкесе дип йөртәбез. Шул ук бүлмәнең икенче почмагында тәбәнәк әни сәкесе. Анда әни камыр баса иде. Шулай ук ян бүлмәдә дә сәке ясалган. Ул сәкедә без балалар тезелешеп йоклыйбыз. Урын җир юк хөкемендә. Мендәрләр көндез сәке кырындагы кечкенә сандык өстенә өелә. Бик сәләмәт тышлылары киштәгә я мич башына куела. Әнием тагы болай яза. Әтинең әнисе Гайшә әби балалар укыткан. Аның ире Садык бабай үлгәндә безнең әтигә ни бары 6-7 яшьләр генә булган. Гайшә әби 2 бала белән тол калган. Тормыш авыр булганлыктан әби бабай үлгәч Курса авылына Хәсән хәзрәт Уразгилдиевләргә барып торган. Хәсән хәзрәт әбинең ата бер, ана башка туган агасы булган. Әбинең аларда күпме яшәгән булуын мин анык белмим. Ләкин ул аннан кайткач, чистайда балалар укыта башлаган. Гайшә әби кечерәк кенә буйлы, таза гына, бик гайрәтле, матур карчык булган. Анда кечерәк малайлар һәм зур кызлар укыган. Хәйдәр бабай 2 тапкыр өйләнгән. Беренче хатыны Мәфтуха үлгәч, минем дәү әнием Шәмсеҗиһанга өйләнә. Аннан 10 бала туа. Аларның 5-се вафат. Дәү әнием белән 20 ел гомер сөргәннән соң Хәйдәр бабай да үлә. Дәү әни 5 бала белән тол кала. Дәү әнинең әтисе Камалетдин, әнисе Маһиҗихан атлы булган. Дәү әни яшьтән үк кул һөнәре белән шөгыльләнгән. Ул кәнителле кәләпүшләр, калфаклар, нәкыш белән сөлгеләр чигә, тамбур белән намазлык, искәтер, патмос яулыклар эшли. Алар көне буе чыра ярып, төнлә шул чыра яктысында кул эшләре белән утыралар. Соңрак шәм, аннан лампа чыккан. Әнием үзенең истәлекләрендә: «Мин 9-10 яшьләрдә чакны чистайга газ лампасы килде», дип яза. Бу гаҗәп яңалыкны күрү өчен лампа хуҗасының өенә кызлар җыйнаулашып баралар. Хәтта үзләре белән инәләр алып барырга да онытмыйлар. Чөнки бу лампа шул кадәр якты яна имеш, җиргә төшкән инә дә төнлә ап-ачык булып күренә. Әниемнең әтисе белән бер туган апасы Фатыйма исемле булган.
Аның чибәрлеген күреп хайран калган Чистай ишаны кызның фәкыйрьлегенә карамастан Фатыйманы 14 яшендә үк үзенә икенче хатынлыкка ала. Бу вакытта көндәшенең олы кызы Фатыйманың үзеннән олырак була. Фатыйма ишан инде шактый карт булуына карамастан, аңа берсеннән-берсе чибәр 8 кыз, бер ул табып бирә. Әнием истәлегендә мин белгәндә ишанның 4 кызы кияүдә, улы өйләнгән иде инде дип яза. Закир ишанның барлык балалары да заманының иң күренекле яки бай кешеләре белән никахлашканнар. Олы кызы Әминә Түнтәр мулласы Нәҗип хәзрәткә чыккан, икенче кызы Камилә Фатих Әмирханның абзасы Чистай мулласы Нәҗип хәзрәт хатыны булган, улы Ибраһим Теләнче тамак бае Хәлфин кызына өйләнгән, өченче кызы Гарифә Курсави Хәсән хәзрәт улы Гариф муллага барган. Дүртенче кызы Җәваһирә усадагы чәй төрдерүче Мансуров улы Миргалимгә чыга. Әсмә исемле кызы дин теоретигы булып танылган Перим мулласы Муса Бигиев белән никахлаша. Кызларның Шәмсе Ниса исемлесе, әйтүләргә караганда, кыз чагында аңа Фатих Әмирхан гашыйк булган. Бай Акчуриннар килене була. Ишанның иң кече кызы Гөлсем шулай ук бай Акчуриннар килене. Әйткәнемчә, Закир ишанның барлык кызлары да чибәр, таза гәүдәле, белемле һәм тәрбияле булганнар. Мин дә аларның берничәсен күреп белә идем. Камилә, Җәваһирә, Гарифә, Гөлсем апалар минем хәтеремдә яхшы сакланган. Бу апалар арасында бары Камилә генә бераз уңмаганрак, әкрен кыймылдаучан булып истә калган. Җәваһирә апа исә бик ачык күңелле. Мин күргәндә шактый олы яшьтә булуына карамастан, ифрат чибәр. Гариф апа белән Гөлсем апа буйчан, көчле табигатьле кешеләр. Гөлсем апа аерата чибәр хатын иде. Озынча йөз, сөрмәле кара эре күзләр, күкрәктән чыккан калынрак тавыш. Әнә шул инде Балкан сугышы чорында тагы 2 иптәш кызын ияртеп Төркиягә китә. Истанбул шифаханәләрендә болгарларга каршы сугышта яраланган төрек солдатларына шәфкать туташы сыйфатында ярдәм күрсәтә. Моны мин соңыннан Фатих Кәриминең Истанбул мәктүпләрен укып беләчәкмен. Әни үзенең истәлекләрендә туганым абыстайның, ишан хатыны Фатыйманың үзләренә бик фәкыйрь булгач, түбәнсетеп каравында яза. Безгә карата рәхимсез иде. Әнине дә, безне дә гел орышып тора иде ди. Дәү әни аларга барып керләрен, идәнен юган, кунак килгәндә пешекчелек һәм барлык башка эшләрен башкарган. Әниемнең олы апасы Рабига апа яшьли шуларда асраулыкта булган. Әмма аны кияүгә биргәндә туйны дәү әни туганнары оештырган. Рабига апа бәхетсез булган. Ишанның азгын улы Ибраһим аны көчләгән. Шуңа күрә җинаятьне яшерү өчен аны тизрәк кияүгә озатырга ашыкканнар. Юравымча, бу эштә аны тизрәк олактырырга Закир ишан үзе дә катнашкандыр. Һәр хәлдә Рабига апаны кияүгә алдан сөйләшү бәлки әле акча төртүдә булгандыр. Биреп кенә калганнар. Чөнки Рабига апа Ибраһимнан булган бала тугач та иреннән аерыла. Мин югарыда ишанның олы кызы Әминә Түнтәр мулласы Нәҗип хәзрәт хатыны булган дигән идем. Аларның балалары булмаган. Рабига апаның улы тугач та алар үз ятимәбез, төсе дә үзебезгә охшаган баланы Түнтәргә илтегез дип киткәннәр. Рабига апаны шулай баласын Түнтәргә озатырга мәҗбүр итәләр. Хәзер кыскача хәбәр итүе әлбәттә ансат ул. Ләкин бу кичерешләрнең нинди тирән, газаплы, авыр фаҗига икәнлеген әйтеп тә, язып та бетереп булмый. Ятимлектә үскән нечкә хисле татар кызының бозык, әхлаксыз исерек баш Ибраһимнан алдануы, аның өстенә кемнән генә туса да, үзенең беренче газиз баласын чит кешегә тапшырырга мәҗбүр ителүе җиңел хәлмени? Ләкин Рабига апа боларның барысын да башыннан кичерергә тиеш була. Хәзер мин анык кына кистереп берни дә икрар итә алмыйм. Үз теләге беләнме, әллә шулай ук мәҗбүриме, Рабига апа баласын озата барган җиреннән Түнтәрдә Магыйн атлы юаш кына фәкыйрь бер хәлфәгә кияүгә чыга. Рабига апа Магыйн җизнидән 5 бала таба. Теге исерек баштан булган баласы яшьли үлеп китә. Минем шул 5 бала арасыннан Хаҗар һәм Суфия исемле үземнең туганнан туган апаларыма аерым тукталасым килә.
Алар икесе дә миңа бала чактан бирле мәгълүм, мин яхшы белгән кешеләр. Хәер, Рабига апа турындагы сүзне очлап чыгыйк. Рабига апа белән Могин җизинең тормышы башлангыч чорда бик авыр була. Чөнки алар Нәҗип хәзрәт белән Әминә абыстай типкәс астында яшиләр. Боларны ялчы урынына күреп мыскыллау, хурлау рәнҗешендә ат урынына эшләтеп, тиеш эш хакын түләмичә тоталар. Мин бу хәлне әниемнең истәлекләре һәм Рабига апаның кызы Суфия апаның сөйләве буенча беләм. Тормышның бик ямьсез, ачы, рәхимсез яклары да булганлыгын күрсәтү өчен сөйлим мин якын туганнарымның хаят сикәлтәләрен. Тагын әниемнең хәл-әхвәлләренә әйләнеп кайтыйк әле. Сүз бит аның турында башланган иде. Хәйдәр бабай үлгәч, дәү әни иренең исән чагындагы теләген үтәп, әнине җәдид мәктәбенә бирә. Ул заманда андый мәктәпләрдә дә парталар юк әле. Укучы идәнгә утырып, китапларын тәбәнәк эскәмиягә куеп укый. Әни шундый мәктәптә белем ала башлый. Бабай үлгәч, тормыш аерата авырлаша. Дәү әни өйнең алгы ягына фатирчы кертергә мәҗбүр. Ләкин мондый чарада ятим гаиләне белгенлектән коткармый. Җитмәсә, ишегалды хуҗасы Зариф Бадамшин йорт урыны өчен болардан елына 10 сум акча таләп итә. Өйне сатарга мәҗбүр булалар. Хәйдәр бабайның төсе итеп шул акчага самавыр сатып алалар һәм кечкенә генә фатирга күчеп шунда яши башлыйлар. Ләкин алай да барып чыкмый әле. Очны-очка ялгап булмый. Ул арада чистайга башта Шакир абыйны, аннан Габдрахман абыйны малайлыкка алып киткән Гали Дирбишев килә. Аның хатыны саташып авырый башлаган. Шуны байның туган авылына китерүе икән. Гали абзый, үй карап торырсыз дип, дәү әни белән әнине Кизил шәһәренә алып китә. Ә Бәдерҗихан апа икенче мәхәллә мулласында асраулыкта кала. Соңыннан Бәдерҗихан апа үзенең асраулыкта күргән газаплары турында бик ачынып сөйләгән. Мулланың 6 баласы бар икән, берсе бөтенләй аякка басмый, үзлексез астын пычрата. Бәдерҗихан апа төннәр буе йокламыйча шул баланың астын тазартып, чүпрәк юу белән маташа. Алай гына да түгел, эш хуҗа хатына әйткәнчә барып чыкмаса, аны эт итеп каһәрлиләр, әрлиләр. Мулла белән остабикә чиратлашып орыша торган булганнар. Абыстай арыса, хәзрәт үзе керешә икән. Шулай итеп, әни белән дәү әни Гали абзыйлар да үй хезмәтчеләре сыйфатында яшиләр. Монда тагы бераз чигенеш ясап, әнинең абыйлары Шакир һәм Габдрахман хәлләренә тукталырга кирәк. Аларны бер-бер атлы Гали абзыйның үзенә малайлыкка алып китүе турында язылган иде инде. Байда хезмәт итүнең шарты мондый булган: 4 ел тамак ялына бушлай хезмәт итәргә. Аннан соң, әгәр үзләрен яхшы яктан күрсәтсәләр, хак тәгаенләнәчәк. Башта үсмерләр йорт малае хезмәтен үтәргә, ягъни кибеткә чәй, товар ташырга, идән себерергә, утын ярырга, ат карарга, сыер абзары көрәргә тиеш. Өс башка байдан калган иске мыскы. Дәү әниемә дә, әниемә дә Шакир һәм Габдрахман абыйларның сәләмә киемнәрдән йөреп, аяктан егылганчы йөгерә-йөгерә эшләүләрен күрү җиңел булмаган. Әммә нишләмәк кирәк? Эштән генә ах-ырудан башка нишли алсыннар алар? Ләкин бу очракта, бәлки бәхеткә каршы дип әйтергә кирәктер, дәү әниләргә Кизилда артык яшәргә туры килми. Көннәрдән бер көнне Гали абзыйның дивана хатыны Дулап Кизилга килеп төшә. Ул ирең чистайдан бер тол хатын ияртеп китте дигән хәбәрне ишеткән була. Ирем өйләнгән дип коты алына. Әниләр кышны ничек булса да алай уздыралар һәм язын өйләренә чистайга кайтып китәләр. Гали абзыйның хатыны шизофрения белән газап чиккән булырга кирәк. Мин моңа игътибарны сәбәпсез генә юнәлтмим, чөнки миңа киләчәктә бу кешеләрнең нәсел-нәсәбе белән очрашырга туры киләчәк әле. Шулай итеп, дәү әни белән әнием яңадан туган шәһәрләренә кайталар да, күз караларыдай саклап тоткан сатылган өй акчасына шәһәр читендәге чишмәгә якын Канавный урамыннан тавык көтәклегедәй бәләкәй куыш сатып алалар. Өй хәзер чүплек башында булса да үзләренеке. Җитмәсә, асраулыкта иза чиккән әниемнең кадерле Бәдерҗихан апасы да гаиләгә кире кайта. Алар апалы-сеңелле хәзер инде икәүләшеп сабакка йөри башлыйлар. Дәү әни сәүдәгәрләргә заказ буенча бүрек эше тегә,
Хәлле туган-тумачага барып керләрен, идәнен юа, кунак китем булганда пешекчелек итә. Кызларына калган ашлар, сынык-санак та кайткалый мондый эштә. Дәү әнинең туган абыйсы вак сәүдәгәр Баһау абзый да мәрхәмәт күрсәтә, ярдәменнән калдырмый. Ул атна саен диярлек ятимнәргә 1 сум акча арттыра. Ул арада Шакир абый өчен Кизилдан ай саен 4 сум акча килә башлый. Күрше-күлән арасында байлар булмаса да, әйбәт, шәфкатьле кешеләр күп. Әни үзенең истәлекләрендә күршеләрнең икмәк пешергәндә күәстә калган камырдан кырып, безнең өчен хас питрәч, кечкенә ипи пешереп кертәләр иде дип яза. Урам якка куш тәрәзә караган бәләкәй өйләрендә әниләр тату гына, ачыкмыйча гына гомер сөрә башлыйлар. Дәү әни һаман бүрек эче тегә, аның 100 дәнәсе 20 тиен көмеш. Бәдерҗихан апа канва чигә башлый. Әнием сөлге башлары, карават кырыйлары бәйли. Бу эшләр, әлбәттә, укудан бушаган арада башкарыла. 1906 елны югарыда әйтелгәнчә Шакир абыйлар байларына каршы баш күтәреп Казанга китәләр. Шакир абый Бәхтиевләрдә приказчик, Габдрахман абый бер хәрчәүнәдә половой булып урнаша. Браздан Габдрахман абый да Бәхтиевләр кибетенә эшкә керә. Ләкин анда озак эшләми, армиягә алыныр вакыт җиткәч, солдат булып патшага хезмәт итәсе килмичә, Монголия якларына китеп бара. 1907 елның җәендә Шакир абый әнисен һәм сеңелләрен Казанга чакыртып китертә. Дәвамлы булмаса да, Казанда яшәү чоры минем әнием өчен киләчәк тормышында гаять зур роль уйный. Моны без вакыты җиткәч күрербез. Унөченче бүлек. Комиссия өчен тәрҗемә ителгән тиешле әйберләр арасында минем повестьнең Вахитовчыда басылган бер өзеге барлыгы турында мин укучыга хәбәр иткән идем инде. Заводта эшләгәндә мин әдәбият белән бик нык кызыксындым. Алай гына да түгел, язмыйча яшәү минем өчен мөмкин түгеллегенә ышандым. Кайчан һәм ничек кагылды соң миңа әдәбият җене? Дөресен генә әйткәндә, мин бу сорауга өзеп кенә бер сүз белән җавап бирә алмам кебек. Һәр хәлдә, беренче чиратта әниемнең матур әдәбиятка булган мәхәббәте йогынты ясагандыр дип уйлыйм. Башлангычы аның халык иҗатыннан, әкияттән булырга тиеш. Хәтеремдә, әнием миңа әле мин бик кечкенә чакларда ук әкиятләр сөйли иде. Ул бик күп әкиятләр белә мавыктырып, кызык итеп сөйли. Ул шигырь сөйләргә дә ярата. Тукайның кайсы гына шигырен белмәде икән ул яттан. Белмәсә, шул гарәп, фарсы белән чүпләнгән баштагы шигырьләрен генә белмәгәндер. Әнием миңа шундук тәрҗемә итеп, төрек романнарында укый иде. Ә инде әтигә килгәндә, аның алай миңа китаплар укыганын, шигырьләр сөйләвен хәтерләмим. Хәер, кайчакта мәзәкләр сөйләп, без балаларны көлдергәли иде. Шул гына. Ләкин аның каравы, ул үзе язгалый, иҗат иткәли. Әйткәнемчә, ул бик кызык булырга тиешле пьеса өстендә бик озак вакытлар утырды. Күрәсең, аның миңа тәэсире шул иҗат өлкәсендәге практик эше аркасында булса булгандыр. Гомумән, ата-ананың балага киләчәк хезмәт юлын сайлавында йогынтысы зур дип уйлыйм мин. Ләкин болар өстенә тагы аның ни дәрәҗәдә хискә бирелүчәнлеге һәм тормыш юлындагы стресс чыңгыллары да бик зур роль уйный дип беләм. Ә минем тормыш юлымда андый тетрәнүләр аз булмады. Әйе, мин тагы балалык елларымны хәтерләргә көйләндем булса кирәк. Менә мине һәр көнне иртәнге якта әни укырга, язарга, хисап чыгарырга өйрәтә. Хәтерем ялгышмаса, булайрак булды шикелле. Мине ачлык елына хәтле үк кала яктагы татар мәктәбенә укырга бирделәр. Ләкин мин әниемнән аерылып, ниндидер ят балалар арасына эләгүемне чиктән тыш авыр кичердем һәм елап класстан чыгып киттем.
Шуннан соң мәктәпкә бармас булдым. Анык истә калмаган, шул кадәресен генә әйтә алам, бу хәл сәбәпсез булмагандыр кебек. Мине кайсысыдыр я үчекләп бик каты рәнҗеткәндер, яки башка җитди сәбәп булгандыр. Кыскасы, шуннан соң мин уку дигән нәрсәдән катгый рәвештә баш тарттым. Билгеле, миңа 6 яшьтә тулмаган иде әле ул чакта. Мине артык мәктәпкә барырга кыстамадылар, әни үзе мине укыта башлады. Әти минем өчен хас тәбәнәк парта ясатып алды. Мин идәнгә тезләнәм дә, китап-дәфтәрләремне партама куеп, дәрес тыңлыйм. Укыйм, язам, хисап чыгарам. Болай укуым да минем озак дәвам итмәде. Сәбәбен әйтә алмыйм. Юравымча, әнинең мине үзеннән дә яхшырак укытучыга бирәсе килгәндер. Мине Рәхимҗан Атнабаев дигән тәҗрибәле, олы мөгаллимдә укыта башладылар. Рәхимҗан абый ябык чырайлы, саргылт йөзле, какча һәм бик төз гәүдәле коры бер кеше иде. Ул революциягә кадәр үк бабамның Рәсүлия мәдрәсәсендә укыткан. Җәдид укытучы, заманының алдынгы педагогларыннан. Менә мин һәр көн иртә белән калаякка шуларга барам. Без аның 2 кызы белән бер өстәл тирәсенә утырып укыйбыз. Бәхетсезлеккә каршы дип әйтимме, миңа бу тәҗрибәле укытучыда да озак укырга туры килмәде. Мине ул кызларына карата булган рәхимсезлеге белән биздерде. Вакыйга болай булып истә калган. Рәхимҗан абый кызлары аз гына селкенгәли башладылармы, аларның башларына шактый саллы правила белән кундыра иде. Берсеннән берсе гүзәл, мине беренче көндә үк якын күргән, яраткан кызларның сыгылып төшүләрен, тавышланмыйча гына елауларын әле дә онытасым юк. Кем белә, мөгаллим миңа да сабак булсын дип, кызым сиңа әйтәм, киленем син тыңла дигән кагыйдәдән чыгып, Фәридә белән Мөршидәне шулай рәнҗеткәндер. Чөнки ни генә әйтмә, ул кызлар миннән артыграк тиктормас булмаганнардыр. Ни булса шул, мин бераздан тәмам тәкатем түнеп, Рәхимҗан абзыйларга башка бармас булдым. Бүген дә гаҗәпкә калам. Белем алуга, мәгърифәткә шул дәрәҗәдә мөкиббән киткән әтием белән әниемнең минем баш-баштаклыгыма каршы көчләп укытырга тырышуларын, инде хәтта шелтә ясаганнарын мин һич хәтерләмим. Мин тагы өйдә үзем генә әнидән дәресләр алам. Элеккечә һәр мөмкинлектән файдаланып урамга чабам. Иптәш малайларым белән тимер аякта шуам, шак-шакала, тәхет алыш уйныйм. Түбәләрдән кар эскертләренә сикерәм, сыерның бушанганын көтәм, җылы тизәктән шугыш ясыйм. Итле, сеңгерле кузналарны мич башына куеп, тараканнардан чистарттырам һәм тагы бик күп үзебез белгән кызыклы нәрсәләр белән мавыгам. Шулай яз килә. Гөрләвекләр агып, калку урыннарда коры җир күренә. Без шунда аяк киемнәрен салып ташлыйбыз. Ялан тәпиләп чабарга тотынабыз. Әйдә, аяклар чебили бирсен. Әйдә, әни елата-елата минем аякларны юып май сөртсен. Ялан аяк чабудан да рәхәтрәк нәрсә бармы соң дөньяда? Кар сулары чыкыр-чакыр һәм йырымнарда гына калгач, без малайлар үзебез ясаган уклар белән коралланып, Увельканың уйга кушылган җиренә, Бабай тавына барабыз. Монда 2 елга кушылып, таш кыялар арасыннан ага. Монда су бик тирән, кайбер елларда батып үлүчеләр дә була. Кыялар артында калку урыннар, алардан соң дала тигезлекләре башлана. Анда касаплар, мал сую биналары, келәй эшләп чыгару, тире киптерү, тире иләү кырылмалары китә. Барысы да хосусый кешеләрнең байлыгы. Инде җәйге эсселәр башлану белән без күпер төбенә су керергә йөри башлыйбыз. Анда башка урыннарга караганда су тирәнрәк. Күпер астында бала-чага чыршуы көн караңгыланганчыга кадәр ишетелә. Без коенырга бөтен өеребез белән барабыз. Ялгыз бару куркыныч, рус малайларының бәйләнүе бар. Инде бу булмаса, калаякныкылардан берәрсе каз быты белән сыйлый. Монысы инде синең ыштан балагыңны я күлмәк җиңеңне башта чылатып, аннан каты кысып бәйләү дигән сүз. Син теш-тырнакларыңны җигеп төенне чишәргә тырышасың, малайлар синнән шаркылдап көләләр. Без алай да көненә 5-6 тапкыр коенабыз. Әле җитмәсә, ыштанны сөзгеч итеп маймыч тотабыз. Тәмам күшегеп, иреннәр зәп-зәңгәр булганчы, тәнгә каз тиресе чыкканчы суда уйныйбыз, коенабыз. Аннан тешләр тешкә тими башлагач, өйгә йөгерәбез.
Балалык елларының бар рәхәте уенда дип беләм мин. Ләкин балалык чорының тоташ рәхәттән генә тормаганлыгын да яхшы аңлыйм. Ул вакытның үз гаме, үз борчуы һәм әйтер идем, үз газабы да җитәрлек. Көчсезлек, үзеңнән куәтле кешенең ихтыярына бәйле булып яшәү, күп нәрсәне аңламау, я беркатлылык, саңа сугылмау – болар барысы да нурлы балалык көннәренә күләгә төшерәләр. Шуңа күрә балалык чоры кешенең иң гүзәл вакыты дип уйламыйм. 20нче елларның уртасын искә алсам, минем хәтердә бик якты эз калдырган Әмин авылына кунакка бару күз алдына килеп баса. Башта бу вакыйгага кечкенә генә кереш сүз кирәк. Детальләрен хәтерләмим. Троицкига Әмин авылыннан Рәфкать исемле малай укырга килде. Әмин авылы бездән 100 чакрым ераклыкта Типтәр авылы. Шәһәргә килгән зәңгәр күзле, төз борынлы, ак йөзле, әз генә дә башкортка охшамаган Рәфкать шул авылның мулласы Исмәгыйль Рәхмәтуллин улы. Рәфкать бер кыш бездә торып укыды. Күрәсең, шуңа рәхмәт йөзеннәндер, икенче кышның чилләсендә, нәкъ каникул вакытында Исмәгыйль агай шәп кара туры айгырын җигеп, безне Кашовкада кунакка алырга килде. Кышкы юл манзаралары хәтердә ачык сакланган. Куе кара урманнар, кар юрганына төренгән тын кырлар. Без, әти, әни, мин иркен Кашовканың түрендә толыплардан, җитмәсә әле юрган ябынган хәлдә, тирә-юньдәге кышкы гүзәллеккә хозурланып барабыз. Көн чалт иткән аяз, тонык кояш ике булып күренә. Зәмхәрир суыклары хөкем сөрә. Колакка урман тавыкларының гөрләве ишетелгәндәй, суыктан агачлар шартлап сына, өзлексез чана табаннары чыжлый. Мин күзләрне генә ачык калдырып, ябылган юрган читеннән барысын да күрергә тырышып барам. Рәхәт, күңелле. Ара-тирә ат башындагы Исмәгыйль абзый атын куа, чөңгереп куя, я булмаса әллә нигә бер олыларга сүз ташлый. Әйе, кызыклы юл. Минем өчен тормышның тагы бер гүзәл, мавыктыргыч сәхифәсе ачыла. Юлда безгә кызыл койрыклы аучы төлке очрый. Аның бездә гаме юк. Күпереп торган койрыгын текә күтәреп, ул кар астыннан тычкан аулый. Безгә тагы муенына җәя аскан, киң чаңгылар кигән бер башкорт та очрый. Аның угы җәясе без таяк бөгеп ясаган корал кебек кенә түгел. Исмәгыйль абый башкорт арасында әле мылтыктан файдалана белмәгән аучылар да булуы турында әйтә. Ниһаять, менә авыл, аның морҗаларыннан текә күтәрелгән төтеннәре дә күренә башлады. Бу юлга чыгуыбызның икенче көнендә идек инде. Әмин авылында без 5 көн кунак булдык. Махсус кунаклар өчен буза кайнатылган икән, шуның белән сыйлыйлар. Кулламаны да алдан ук күп итеп пешереп куйганнар, шуны ашыйбыз. Балны мул кабып чәй эчәбез. Куллама дигәннән, әнием башкорт кулламасын пешерергә өйрәнеп кайткач, өйдә дә еш кына шуны әзерли торган булды. Әммә без ашаган кулламаны миңа башка җирдә исеме шундый ук булса да ашарга туры килмәде. Уфадагы милли ашлар өендәге куллама мин белгән куллама түгел. Ул әнием пешерә торган, бездә тозлыклы җәймәле ит дип атала торган ризык. Без Әмин авылыннан өйрәнеп кайткан куллама ат итеннән пешерелә. Башта итне пешереп юка гына йомычка хәленә китереп турыйлар. Аны ак оннан пешкән шулпасыз салмага кушалар. Суганын, борычын, тозын тиешенчә салып, яңадан казанда кайнарлаталар. Менә шул куллама дип атала. Бу ризыкны күпләп пешерсәң дә була. Бу очракта кышкы салкыннарда аны чоланда катырып куялар. Кунак килгәндә тиз генә җылытып табынга китерергә була. Мин барган юлдан яза төшеп, тагын кулинария өлкәсенә кереп киттем. Минем максатым Исмәгыйль абзыйларны искә алу иде бит әле. Шулай Рәфкать бездә бер генә кыш яшәде. Ләкин Исмәгыйль абзыйларның бездә берничә тапкыр кунак булуын хәтерлим. Алар гадәттә ирле хатынлы һәм бәләкәй уллары Искәндәрне ияртеп киләләр иде. Искәндәр исә 3 яшьләр чамасында гына булса да бик чая ут борчасы. Бу уңайдан хәтердә бер кызыклы эпизод та сакланган. Шулай без зал якта ак искәтер җәелгән табын тирәсендә чәй эчеп утырабыз. Кунаклар арасында Исмәгыйль абыйлар һәм безнең гаиләдән тыш абзый Габдрахман Рәсүлев тә бар. Кинәт урамнан тонык кына булып гармун тавышы ишетелә.
Күрәсең, бу хәл бәләкәй мәхдүмгә гадәттән тыш бер нәрсә булып тоелгандыр. Ул утыргычында тезләнеп утырган килеш бераз калыкты да, зәһәрләнеп яңак чикләвегә кадәр йодрыгы белән өстәлгә китереп сукты. «Матти дидәр! Кадрәт барында гарпун тартадар!» Абзый Искәндәрнең ни әйткәнен аңламый калды. Без барыбыз да шаркылдап көлешә башладык. Исмәгыйль абзый исә бурлаттай кызарды. Ә мин авылы мулласы абзыйга карата аерата хөрмәтле иде. Чөнки абзый атасы Зәйнулла хәзрәт урынына калган кеше. Ә кайчандыр Әмин авылына Зәйнулла бабам барып чыккан һәм урамда очратып бәләкәй Исмәгыйльнең башыннан сыйпап узган. Кунак бу вакыйганы аерата горурланып сөйли. Әмин мулласы үзенең принципларына бик тугрылыклы булып калды. Ничектер раскулачиваниедән дә котылды. Чиләбедә эшче арасына кереп котылды булса кирәк. Җил-давыл күрмичә, минем бабам соңыннан абзам мулла булып торган Троицкийдагы мәчеттә имамлык итте. Инде бөтенләй соңыннан 50нче елларда Казанга күчеп, Шиһаб хәзрәт мәчетенең мулласы рәвешендә вафат булды. Мин тагы читкә киттем ахры. 20нче елларга кайтам. 26нчы елның җәендә Исмәгыйль абзый минем бер үземне Әмин авылына Рәфкать белән уйнарсыз дип кунакка алып китте. Рәфкать инде бу вакытны ниндидер күрше рус авылында ШКМ, крестьян яшьләре мәктәбендә укый иде. Үскән, чибәрләнгән, өстенә френч сыман бер кием, башына ялтыр козырыклы фуражка киеп җибәргән, без малай-шалай күзлегеннән бер дә галәмәт көяз кеше кыяфәтенә кергән иде. Барыннан да гаҗәбрәге тагын шул, ул хәзер шундый тәкәббер, һавалы, мине бар дип тә белми. Әле кайчан гына минем тирәдә бөтерелгән томанрак Рәфкать урынына хәзер бөтенләй танымаслык кеше. Шулай итеп, Рәфкать белән элеккечә дусларча вакытны бергә уздырыбыз дигән өметләрем бер буш хыял гына булып чыкты. Рәфкатемнең минем белән бик вакланасы килми хәзер. Баштарак мин кимсетелүдән качып котылдым. Олылар арасында буталып, үземә кызык табарга тырыштым. Исмәгыйль абзыйларның ирле-хатынлы ялчылары торган мунча сыман өйләрендә еш булгаладым. Исмәгыйль абзыйга ияреп, аның умарталыгына да баргаладым. Бал суырту вакыты иде. Мин бал суырту машинасын әйләндерәм. Тәпәннәргә гәрәбәдәй сары хуш исле бал тутырам. Үземә шулай яңалык артыннан яңалык табып, вакытны ярыйсы гына кызык итеп уздырам. Ләкин көннәрдән бер көнне бу авылда минем өчен яңалыклар да кызык та бетте. Мин илереп әниләрне, өйне сагына башладым. Рәфкать мине һаман мыскыл итә, баласыта, кайтасы килә диюемнән көлә. Имеш, кая бара алаһың һин бездән башка? Тел белмәйең. Нәмәштә ялаһың? Бераздан соң үземнең өйгә кайтасым килүен Исмәгыйль абзыйга да әйттем. Тик күрше-күләндә Троицкийга җыенучы күренми. Без ниһаять бер яңгырлы көнне Исмәгыйль абзый белән якындагы башкорт авылына да барып кайттык. Кызганычка каршы, анда да шәһәргә җыенган кеше бармаска булган. Инде мондый хәлдән соң минем өйне сагынуым артагына төште. Исмәгыйль абзыйларның ишегалды эре ташлардан ясалган кыйма белән ихаталанган. Минем төп эш хәзер көндә иртә тору белән шул кыйма өстенә менеп, авыл читеннән баганалы Троицкий юлын күзәтү. Бәлки, минем шәһәремә баручы олаучылар шуннан узар. Я Хода, шулай гына була күрсә иде. Нишләп ятыйм соң әле мин үземне килмешәккә санаган кешеләр арасында? Шулай берничә көн кыйма өстенә менеп юл күзәттем. Бәхетемә каршы, бер көнне иртән әлеге юлда арбаларга озын-озын бүрәнәләр салган атлы юлчылар кәрваны күренде. Алар тәгаен Троицкийга юл тоталар. Мин атылып өйгә керәм, төенчегемне алам һәм җан фәрманга юлга таба йөгерәм. Хәзер анык кына хәтерләмим, үземне кунакка алып килгән хуҗалар белән саубуллаштым микән әле. Ләкин хәтергә бик нык сеңгәне шул, шәһәргә бүрәнә алып баручылар руслар иде. Мин әнием биреп җибәргән бер сум акчаны алгы атта баручы агайга суздым да, барлы-юклы телдә мине үзләре белән Троицкийга алып баруларын үтендем. Без Троицкийга 2 кич кунып бардык. Агайлар ялга тукталганда агачлык тирәсендә ат туаралар. Шундук учак ягып җибәрәләр, токмаш пешерәләр. Минем ашарыма берни дә юклыгын белгәч, алар миңа да өлеш чыгара торган булдылар.
чокырда пешкән, чак кына төтен исе сеңгән токмачның искиткеч тәме әле дә минем авызымда саклана. Ул чыннан да ифрат тәмле иде. Хәлбуки, токмач салынган кечкенә генә кала җамаякның төбе тишек һәм тишеккә чүпрәк тыгылган булса да. Тагы истә калганы очлары күчәрләргә салынган бүрәнәләрнең шыгырдавы. Шыгыр, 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 шыгыр. Әле дә ул тавыш колакларымда яңгырый.